Oyunlar bilen şoyarıp Uzaklap oynadığız Ahırsa beni bütünley Görmedi buyladığız Salusanın bak gülmegin Seni akılıkka kömedin Güzlerime seni üzerinde Kayana bulup görenede Kaysı kayında Kaysı sen Bayral bitik duram Yalğız kayana Kışkanımın Minanı sindip duram Kaysı kayında Kaysı sen Ayral bitik duram Yalğız kayana Kışkanımın Minanı sindip duram Kaysı kayında Kaysı seni Ayral bitik duram Yalğız kayana Kışkanımın Minanı sindip duram Kaysı kayında Kaysı sen Ayral bitik duram Yalğız kayana Kışkanımın Minanı sindip duram Minanı sindip duram Minanı sindip duram Pişirgen aşım ılşamı yuğan kirlerim sana Barından gayip tabasın indin işlerge mena Pişirgen aşım ılşamı yuğan kirlerim sana Barından gayip tabasın indin işlerge mena Yuktan bardan gayip dal Kıssalma şey yarama Gelir şabın bulgandır biz senin de bit kaynana Kirgizlep tırnak astından Uzağı meren sine Ulan şilen olur sana Var bir gayiplik ile Hey kaynana İşke digende al bir min Uyun kelkege ısta Kilmegen bir yağımda yok Allay kaynana kısma İşke digende al bir min Uyun kelkege ısta Kilmegen bir yağımda yok Allay kaynana kısma Yoktan baradan gayip tağıp Kıssalma şey yarama Gelin şabın bulgandır biz senin de bit kaynana Bir izlep tırnak astından Uzağı meren seni Ulun şilen odarsa da var bir gayiplik ile Hey Or işlerge kısılganıga biraz gittilek köngel Kişi aldında keylenen kim hur bolarlık kögel Or işlerge kısılganıga biraz gittilek köngel Kişi aldında keylenen kim hur bolarlık kögel Yuktanı bardan gayip kalıp Kıstalma şey yarama Kelin şabın bulgandır bit Senin de bit kaynana Bir izlep tırnak astından Uzağı meren senin Ulan şilen odan sağla Var bir gayiplik ile Hey yuktanı bardan gayip kalıp Kıstalma şey yarama Kelin şabın bulgandır biz senin de bit kaynana Bir izlep tırnak astından Uzağı meren senin Ulan şilen odan sağla Var bir gayiplik ile Hey kaynana Bahçalarda bir yerim Sina şeşekler izleyim Bak şeşek atan şıbır Şam şeşek dağ kıziri Bak şıbır dağ
aşık olup yürüyüm. Min aşık olup yürüyüm. Bugün kinet haber aladım, sağınasın yaratıp. Gitken idin boşka yarga, yüreğimni yılatıp. Bilmedin mi gitken şokta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jеңіл bulmayacağın. Bilmedin mi gitken şokta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jеңіл bulmayacağın. Yuqağılama sen qabattan yüreğimnin qılına. Eğlenmesin ul yonadan hislerinin kuluna. Bilmedin mi gitken şokta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jеңіл bulmayacağın. Bilmedin mi gitken şokta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jеңіл bulmayacağın. Hislerimni anlamadın, yanlarımdan yoğaldın. Sen bitmeni taşlamadın, özün üçün yoğaldın. Bilmedin mi gitken şokta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jеңіл bulmayacağın. Bilmedin mi gitken şokta meni sağınacağın. Yaratusuz bu turmuşta jеңіл bulmayacağın. Yaratusuz bu turmuşta jеңіл TMTV. Татар блогерлары кемнәр алар? Алар нишли? Максатлары нинди? Интернетта ничек популярлашканнар? Татар малай, кызык-мызык, Булат Браво конкурентлармы? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә шоу-без тапшыруында белербез. TMTV. TMTV. Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 1-дә һәм кичке 7-дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10-да. Hotline. Корстон представляет легендарная группа Nautilus Pompilius с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV.
TMTV. TMTV. Дуз булып, тату булып, атлы калия нәшә. Хыялар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Тормыш куйган сынауларны, уздырага җиңелрәк. Җан дусларың шундый чакта, ярдәмең тиса йөрәк. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Татулыктан, бердәмлектән күперләр узак иде. Дуслыкларында бездә мәгәгә калсак иде. Дуслык күперләрендә безне зур бәхет көтә. Өмет хыяллар белән ак киләчәккә илтә. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Хыяллар юлдаш булсын, бәхет безгә килешә. Дуз булып, тату булып, атлык әле янәшә. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Дуслык күперләре туа, бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула, без бергә булганда. Алло, кызым. Алло, Алия. TMTV. Иске Яңа ел бәйрәме уңаеннан Татмус ТВ каналыннан бүләк Яңа ел солянкасы концерт залы тапшыруында. Узган елның хитларын бергә искә төшерик. Җомга кичке 8 Татмус ТВ. TMTV. Мизгелегенә бит ул кадерен беле минутының. Сөйлеп яшәүләре бәхетнең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям. Мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк.
Sog'ishlardan yonib kiyam Muhabbatni saqlayq Yolg'ishlardan onu yoqlayq G'umir o'tib bara Yurakkaym yonna Yurak yolqinina G'azablarimni salma Seni jonim siyam Sog'ishlardan yonib kiyam Muhabbatni saqlayq Yolg'ishlardan onu yoqlayq G'umir yo'li qobatlanmay Uzg'an g'umir qaytmayu Qadrini bilib yashik jonim Har minutning birga vaqti G'umir o'tib bara Yurakkayim yonna Yurak yolqinina G'azablarimni salma Seni jonim siyam Sog'ishlardan yonib kiyam Muhabbatni saqlayq Yolg'ishlardan ani yoqlayq G'umir o'tib bara Yurakkayim yonna Yurak yolqinina G'azablaringni salma Seni jonim siyam Sog'ishlardan yonib kiyam Muhabbatni saqlayq Yolg'ishlardan ani yoqlayq TMTV. Qaysi җырчыга сәяхәт итү өчен? Кайсысына мантый? Кайсысына тәүлектә 24 сәгать кенә булу ошамый? Аларны бөтенләй аңламассың. Ләкин мин Лилия Хайруллина барысын да аңлатырмын. Пәнҗешәмбе көнне кичке 7-дә очрашырбыз. Көтәм! TMTV. Көзге кебек тип-тигез юллардан Текәр җибымда мин җилдерәм Барсы белән ғарур исәнләшеп Башым кагып сәламнәр бирәм Яшәүләре ничек рәхәт икән Кулда дәүләт һәм көч булганда Барысы да күзгә карап тора Җипроләре минем кулларда Яшәүләре ничек рәхәт икән Кулда дәүләт һәм көч булганда Барысы да күзгә карап тора Җипроләре минем кулларда Миңа минимуллин диеп түгел Гази Нурыч диеп дәшәләр Начальниклар барсы кул астында Тыныч кына эшли бирәләр Без ясаган диван урыннарда Матур машиналар төзелгән Сабыйларга шатлык өләшәбез Барысы да рәхмәт йөзеннән Нурыч диеп дәшмә хуҗам Уяндым да киттем йокымдан Эш урыннарымда арып китеп Йоклап китеп дөньям онтылган Урамда көчле генә халык Плакатлары тотып басканнар Минем мескен Лада семерканы Эвакуаторга бит салганнар Хыялы егет яңагына Айныгандай булдым төшемнән Башны аска идем уйлап торам Китәм инде диеп төшемнән
Quchoqlashi boldi meni, qo'lga zotli ochqish tuttirdi. Ana tegar jipsiniki deyib, yaxshi ishing ishingda turdi. Yashavlarin ishik rahat ekan, qo'lda davlat ham kuch bo'lganda. Borisi-da ko'zga qarab tura, jipullari mening qo'llarida. Borisi-da ko'zga qarab tura, jipullari mening qo'llarida. Jipullari mening qo'llarida. TMTV. Жырла Оки. Кызыклы уеннар, талантлы уенчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. TMTV телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. TMTV. Müslüman yılaları boyunca туй. Корстында хәләл меню. Йыласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ бергәндә яңа өйләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. Исәнмесез? Бәйрәмнәр белән сезне дуслар. Рамашкалар сөю шәшәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Рамашкалар өмет шәшәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Taşğa qədər güləşə Ramashkalar ümid çəşəgi Quyoşlu ağ bəxit eləşə Minim gibi məhəbbət üçün Sonғы taşğa qədər güləşə Ramashkalar benim şəşəgim Yaşlı ak bəxit eləşə Minim gibi məhəbbət üçün Sonғы taşğa qədər güləşə Yaratmay La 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 Yaratmay Şəşəgi Yaktı bizəgləri bulunum Kurgen soyun isket düşürələr Rəxətligini birgə bulunum Ramaşqalar ümid şəşəgi Quyoşlu ağ bəxit eləşə Minim gibi məhəbbət üçün Sonғы taşğa qədər güləşə Ramaşqalar ümid şəşəgi Quyoşlu ağ bəxit eləşə Minim gibi məhəbbət üçün Sonғы taşğa qədər güləşə Minim gibi məhəbbət üçün Sonғы taşğa qədər güləşə Rəhmət dostlar, məhəbbətdə yaşayınız 1, 2, 3 Rəhmət yazın Ramashkalar
Alsu yüzlerine qarab, alman diyesim kile. Ömürlükке sen yaratkan, yarın bulasım kile. Ömürlükke sen yaratkan, yarın bulasım kile. Almalına tüptüre eyleme. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beyleme. Almalına tüptüre eyleme. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beyleme. Niye gerekmiyor? Yok, gerekmiyor. Olmağına deyip sana yaratıp deşemeli. Yaşırmasırlık gözünde siyünün koyulamalı. Yaşırmasırlık gözünde siyünün koyulamalı. Almalına benim sevgim yarına. Paralmalarday parlaşıp yersiz yaşaklarına. Almalına benim sevgim yarına. Paralmalarday parlaşıp yersiz yaşaklarına. Aysı matur olmağaçtay kızarıp pişken alma. Sinde minem Minde sine, sağışlı kasalma. sinde mine, Mindesine Sağışlı utka salma. Almalına tüptülere gelene. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene. Almalına tüptülere gelene. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene. Almalına tüptülere gelene. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene. Almalına tüptülere gelene. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene. Almalına benim sevgim yarına. Paralmalarday parlaşıp yaşasın şaklarına. Paralmalarday parlaşıp yaşasın şaklarına. TMTV. Bu bit hit парадтагы жырчылар музыкаль койма концерты. Әлфин Әсламова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль, Филармония, 297 40 77. TMTV.
Yana xotinni qo'lima olam, xatiralarning o'tinda yonam. Har bir so'zingda o'tgan ovozi, üzülgan hisning suvingan nozi. Sening ko'kning jonimda yurtning, suyuragin ko'ngilga kiritmim. Negasin menga xatlar yozasin, qavat yonartib yurak yarasın. Suyam seni deb aytdilar kimlar, ko'kdan soldilar sen bergan gullar. Oppoq qorlarni quyosh qoraltdi, izlarimizni sular taratdi. Yozlar yolvardi, jaylar yilatdi, kuzgi yomg'irlar yilab yuvatdi. So'zlaring noto'g'ri, hislaring yolg'on, ko'pmi ko'ngilda aytilmay qolgan. Negasin menga xatlar yozasin, qavat yonartib yurak yarasın. Suyam seni deb aytdilar kimlar, ko'kdan soldilar sen bergan gullar. Negasin menga xatlar yozasin, qavat yonartib yurak yarasın. Suyam seni deb aytdilar kimlar, ko'kdan soldilar sen bergan gullar. Negasin menga xatlar yozasin, qavat yonartib yurak yarasın. Suyam seni deb aytdilar kimlar, ko'kdan soldilar sen bergan gullar. Suyam seni deb aytdilar kimlar, ko'kdan soldilar sen bergan gullar. TMTV. Жырчылар Нурислам һәм Илсидә Гысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле балык, күркә запеканкасы һәм оригиналь коймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт саба. Kaderli balam, bar anay, terezeden күзіңді алмайсың бит анайым. Бар бірсек тышқа çık. Бар яхшы балам, бар. Bugün bizde gırlep duy bara. Matur üsteller kırılgan, dost tuğanlar jıyıla. Birbirine sirle gözlere, nurday balkı yüzlere. Bünüllerin jilikini dire, eşe eşe sözlere.
Сөзүкка барайын. Сыккан едім бір чиберке сізлерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчала, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әши сүзләре. Күстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп бала киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп бала киеп канатланып очтылар. Туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп бала киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп бала киеп канатланып очтылар. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганышы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганышы. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга
bir tuğaş Yeşerge iydi tuyğanışın Yoktu dünyalardan kim tuyğan Yaşıt Xuday yüzler tulğanışın Yoktu dünyalarga bir tuğaş Yeşerge iydi tuyğanışın Yoktu dünyalardan kim tuyğan Yaşıt Xuday yüzler tulğanışın Yoktu dünyalardan kim tuyğan Yaşıt Xuday yüzler tulğanışın Tınqolik siylernik bu matur tonlarda Nisili tibrelip osıl kıştalarda Tınlaşı sandılaş sirlerin siliyiz Ul minim hislerini özüdürüp Tınlaşı sandılaş sirlerin siliyiz Ul minim hislerini özüdürüp biliyiz Tibrele yüreğim sandığa şekilli Unutyor kaygını, zorunu, şiğini Tınlaşı sandılaş sirlerin siliyiz Ul minim hislerini özüdürüp biliyiz Kulak salvası yar ilahi mumumla Mini şuşa tonlarda eğlendim bılbılga Tınlaşı sandılaş sirlerin siliyiz Ul minim hislerini özüdürüp biliyiz Tınlaşı sandılaş sirlerin siliyiz Ul minim hislerini özüdürüp biliyiz Yürekке vasıl kuş dikmege konmazdır Şundan da ok kuylar saf hisler bulmazdır Tınlaşı sandılaş sirlerin siliyiz Ul minim hislerini özüdürüp biliyiz Tınlaşı sandılaş sirlerin siliyiz Ul minim hislerini özüdürüp biliyiz Ul minim hislerini
dilem bik күптән. Моңа кадәр кайдаydың соң син, гомер буе көткән бәхетем, синең янда гына туйдым бит мин, бу дөньяның кадерләре. Күңелемдә йөрткән назларымны сиңа бүләк итәсем килә. Җан яраткан ярны шатландырып, бергә гомер итәсем килә. Моңа кадәр кайдаydың соң син, гомер буе көткән бәхетем, синең янда гына туйдым бит мин, бу дөньяның кадерләре. Жылы якты кояш чыккан кебек, иртән сине күрү янымда, синең назларыңа коенам да, иркәләнем тагын да. Моңа кадәр кайдаydың соң син, гомер буе көткән бәхетем, синең янда гына туйдым бит мин, бу дөньяның кадерләрен. Моңа кадәр кайдаydың соң син, гомер буе көткән бәхетем, синең янда гына туйдым бит мин, бу дөньяның кадерләрен. Моңа кадәр кайдаydың соң син, гомер буе көткән бәхетем, синең янда гына туйдым бит мин, бу дөньяның кадерләрен. Синең янда гына туйдым бит мин, бу дөньяның кадерләрен. Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. ТМТВ. Корстон представляет Глеб Самойлов и группа «Матрикс» с хитами Агаты Кристи. 13 января. Встречаем Старый Новый год вместе. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. ТМТВ. Yürgen çakta yollarında Işrattım bitmin seni Uzhattım saf yüreğimine Menge sünmez bizlerine Yaratırmın gümürlükке Saklarmın süyüvümüne Canımın yargısı deyip Bir kimge bilmem seni Yaratırmın gümürlükke Saklarmın süyüvümüne Canımın yargısı deyip Bir kimge bilmem seni Bir kuruda üzülüp süyü Daha tutturmuş miligisi Sen bit benim yüreğimde Mehabetin sürülüsü Yaratırmın gümürlükке Saklarmın süyüvümüne
Canımın yartısı deyip bir günge bilmem seni Yaratırmın ömürlükке saklarmın süyümüne Canımın yartısı deyip bir günge bilmem seni Şeyli güzel şeşek bulup Allarıma düştün sen Bir gürüde aşık buldum Ömürlük yarımdır sen Yaratırmın ömürlükке Saklarmın süyümüne Canımın yartısı deyip Bir günge bilmem seni Yaratırmın ömürlükke Saklarmın süyümüne Canımın yartısı deyip Bir günge bilmem seni Yaratırmın ömürlükke Saklarmın süyümüne Canımın yartısı deyip Bir günge bilmem seni Canımın yartısı deyip Bir günge bilmem seni Bir günge bilmem seni Bir günge bilmem seni TMTV. Окоп ясау, кара ташлы уйнау, тимер аяк, шаңғы, шанада шу. Буларны нәрсә бәйли? Яшлек тавышы резидентлары бу сорауга җавапны белә. Шимбә көне кичке 7дә Тат Муз-ТВ каналын кушсагыз, сез дә белерсез. Очрашырбыз. TMTV. Basudagı balasana Niktir urman demeyler Senin şımırtay gözlerinden uykusu vermeyler Ya buzlu suğa salasan Ya utta yandırasan Ya kütke alıp şansını ya taşlap kaldırasan Bizden iniştin yarına Ayağı kırgan korluğaş Korluğaşta haberim yok Yanımda sen bulmağaş Bizden iniştin yarına Ayağı kırgan korluğaş Korluğaşta haberim yok Yanımda sen bulmağaş Ya buzlu suğa salasın Ya utta yandırasın Ya kütke alıp şansını ya taşlap kaldırasın Oğlu başındağı dağının Yüreği dolu jilet Dışımda seni affet hatta üstünde afak gülmek Bizden iniştin yarına Ayağı kırgan korluğaş Korluğaşta haberim yok Yanımda sen bulmağaş Bizden iniştin yarına
яхшыларыбыз, біз сізге яқшы кәйфләр һәм яқты көннәр телибез. Һәм хәзер сезгә Руслан Сайфутдиновның «Күңелем ярлары» дигән җырын бүләк итәбез. Bir yarında, kışlar şakta, bir yarında. Bir yarında, kızlar kilgen bir yarında. Kışlar kala, kızlar kala, yarlar kala. Yıllar süyülerden mungnar kala. Vaydağa Yanlarıma düşken gibi kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde, suyu yırtar. Bir yarında kışlar yatar, bir yarında. Bir yarında şeyler tüsü, bir yarında. İki yarda sızlık aynı, iki turmuş yarlar başka. Suyu yıllar bizning yazmış. Faydalı Yanlarıma düşken gibi kıyaş düşken. Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde, suyu yırtar. Düşken. Kız bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın. Yazlar yeşil yüreğimde, suyu yırtar. Günümün yarlarına bağa bağa. Yüreğimde suyu yırtar, sine kıtar. TMTV. Жырла Оки. Кызыклы уйыннар, талантлы уенчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. ТМТV телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. TMTV. Müslüman йолалары буенча туй. Корстында хәләл меню. Йоласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ бергәндә яңа өйләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. Dal verirse, dal verirse, dal verirse,
Sandığaçta bulana Basıp sayrar dolasın Sandığaçta bulana Mangala kişta Dalyan garmon kimler oynadır ide Mangala kişta Dalyan garmon kimler oynadır ide Sen bu ağaç güğerimde kimler yevadır ide Sen bu ağaç güğerimde kimler yevadır Garmonunu tartı buyuna urlarga mingende de Garmonunu tartı buyuna urlarga mingende de Öntasım yok ülgende de urlarga kirgende de Öntasım yok ülgende de urlarga kirgende de Urlarga kirgende de TMTV. Мыши хозяйничают в вашем доме, портят ваши продукты и даже крысы. Они оставляют после себя отвратительные следы, подвергая опасности здоровье ваших близких. Избавьтесь от них с помощью Pest Repeller. Это настоящий хит среди отпугивающих устройств. Он изгоняет вредителей без использования химических средств. Просто включите его и все. Чтобы избавить ваш дом от более 10 видов вредителей, ему потребуется лишь обычная электрическая розетка. Вы боретесь с муравьями и пауками. Моль портит вашу одежду и нервы. Pest Repeller решит и эту проблему. Pest Repeller излучает электромагнитные импульсы через стандартную электропроводку, которая есть в каждом доме. Инновационное устройство воздействует на вредителей, проникших в ваш дом, и прогоняет их прочь. Он охватывает до 230 квадратных метров. Pest Repeller — это выгодная единовременная покупка на долгие годы. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой. Всего за 999 рублей. Pest Repeller для вашей гостиной, дома, погреба или офиса. Pest Repeller защищает от потенциальных опасностей даже большие производственные помещения. Используйте его на даче. Вы можете оставить прибор включенным на несколько месяцев. Вы будете в безопасности, когда вернетесь обратно. Зеленый сигнал показывает, что вы защищены в течение всей ночи. Pest Repeller безопасен и может быть использован рядом с домашними животными. В холодные месяцы грызуны и насекомые проникают в ваш дом, доставляя вам неприятности. Попрощайтесь с более чем 10 видами вредителей с помощью Pest Repeller. Он работает 24 часа в сутки, все 365 дней в году, без батареек, без дополнительных заправок, без химикатов. За последние 5 лет продано более 1 миллиона штук. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой всего за 999 рублей. Это эффективный прибор против вредителей, охватывающий множество комнат и столько квадратных метров, сколько необходимо. Позвоните прямо сейчас, чтобы как можно быстрее подключить Pest Repeller в вашем доме. Pest Repeller просто необходим, когда нужно защитить жилое помещение от нашествия грызунов и насекомых. Устали от непрошенных гостей? Уникальная технология отпугивания вредителей Pest Repeller позволит вам снова почувствовать себя комфортно. Грызуны портят ваши продукты? Pest Repeller поможет справиться и с этой проблемой и сохранит здоровье вашей семьи. Закажите Pest Repeller и получите скидку 50%. Оригинальный отпугиватель насекомых и грызунов Pest Repeller всего за 999 рублей. TMTV.
TMTV. Илек белән су ташып булмаган кебек, электр тогы булмаса, өйдә телевизорында кабызып булмый. Сәлам дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүгенге кунакларыбыз белән дә таныштырырга рөхсәт итегез. Алар җырчылар һәм сез аларны безнең телеканал аша әлбәттә күреп беләсез, күреп һәм ишетеп. Чөнки берсенең 4 клибы безнең каналда әйләнгән булса, икенчесенең әле Инде шулай. Шулаймы? Шулай ди клипларыбыз күп. Бехисап тимрә искә төшерделәр. Димәк, таныш булыгыз. Нурислам. Сәлам, Нурислам. Һәм Илзилә Гысманова. Сәламсызлар. Нурисламның фамилиясе юк. Синеке Илзилә Гысманова. Аманда Нурислам. Менә шулай. Я, кадерле кунакларыбыз, шатбыз сезне күрергә үзебезнең аш бүлмәсендә. Әлбәттә, инде искечә яңа еллар белән дә котлыйк әлесене, яңалары белән дә котлыйк. Нәрсәләр алып килдегез? Мин инде күреп торам монда бер бүләк. Бу безгә микән бу дип? Бу зур Булат. Сәгать. Менә сәгать. Безгәме бу? Әйе, сезгә. Безнең каналга. Әйе, менә монда каяда булса алып куярсыз. Ярар. Чөнки сәгатьсез булмый бит, монда аш пешерәбез, ашарга пешерәбез. Ничә минут узганны, ничә минут буласын. Инде айы йылы да бар хәтта. Бар. Менә моны утка тыгыра кирәк миңа. Ярар. Утка тыгырбыз. Утка тыгы нигә түгелдер шунда? Каминга. Юк, духовка тыгырга кирәк. Духовка. Рәхмәт я. Мин беренче исәнләшүдән башлыйм әле. Исәнләшүгә әле. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез Булат. Тапшыруыбыз кунаклары. Менә без бүген искечә яңа елны каршылабыз бит инде шуңа күрә. Бүгенге елның символын алып килдем сезгә. Сары эт елы. Һәм дә инде мин әле белмәдем нинди төстәге эт икәнен. Сары эт елы, сары эт елы. Эт бит инде ул шундый тугрылыклы, акыллы, матур хайван. Әлбәттә. Шуңа күрә киләсе елларыбыз шушы этнең тугрылыгын, аның йомшаклыгын, аның сабырлыгын, матурлыгын бирелгәнлеген алып килсен иде. Һәм дә инде мин бүләккә күбрәк үзем яраткан әйберләрне бирергә яратам. Шуңа күрә Кыш бабайдан менә шундый бүләк алдым. Һәм аны сезгә алып килергә булдым. Ай, рәхмәт. Хәтта согы да бар күреп торам. Бүген ашарсыз. Бу да безгәме? Әйе, сезгә. Эй, рәхмәт. Менә бит. Байыдык. Молодец. Байыдык. Әйе. Бүләкләр өчен зур рәхмәт. Инде әйдәгез, аш өлкәсенә дә кирип китик. Я, кадерле кунакларыбыз, инде бүгенге тапшырыбызның шарты белән дә таныштырып узыйм. Бирелгән менә бу. Монда җиләк-җимешләр күрмисез, яшелчәләр бар. Бар фарш, ит фаршы. Бар балык, скумбрия балыгы сезгә әзерләп куйдык. Менә шулардан нәрсә дә булса, берәр төрле кайнар ризык һәм берәр төрле салат, яисә инде белмим, берәр төрле бер ясарга кирәк. Ясарга, әзерләргә, пешерергә һәм миңа сыйларга дип. Менә шу тапшырудың ахырында нәтиҗә чыгарабыз да. Кемдер җиңәргә дә мөмкин, кемдер икенче урында калырга. Я Нурислам, әйдә синнән башлыйк әле. Нәрсә әзерләйсең менә? Булат, менә минем карап тордым бу ризыкларга, бар да тәмле ризыклар инде. Сиңа бу тапшыруларда бит инде менә ит ризыкларын күп ашаталар. Күбрәк ашаталар да. Менә мин бүген уйлап тордым да, менә скумбрия балыкларыннан берәр тәмле ризык пешерергә уйладым. Икесеннән дә. Илзилә, балыгын бирәсеңме? Туры килә инде бирергә хәзер, нишлисең? Менә Илзилә дә балыгын тапшырса, син миңа итегезне бирәсең дә алса. Шуны менә бераз тузлап, шунда суган тутырып, фольгага төреп, духовкага тыгып куябыз, бик тәмле балык. Син миңа пешергәнең бармы ул әйберне? Бар пешергәнем. Алайса ярар. Яратам ашарга. Син экспериментлар бик ярамый. Чөнки ит белән бик мавырга ярамый. Ул сәламәтлеккә аның файдасы шуңа хәтле генә. Шулаймы? Әйе. Әле мин менә ул карап торам да, син бит инде менә күпме ризык ашыйсың, аның барсын да кабып калган кешегә ашамаганмы? Юк, ашамаган. Инде пая китәбе булган аша. Нидә метаболизм бик яхшы. Бу инде матдәләр алмашы дигән бер процесс. Яхшы. Димәк, балык бик яратам. Скумбрияны бик яратам. Шуңа шәбит тәмитеп әзерләҗәм. Аннан соң әйе. Аннан соң тагын бер ризык, ну, һәрбер передачада, һәрбер тапшыруда бит инде салат әзерлиләр. Салат әзерлиләр, әйе, салат.
туйдыргандыр инде салат сине. Шулай бар да бит. Ну, ярап тора әле. Әйе бит. Ярар. Мен уйладым, не. Ирәтә яңа бәйрәмнәрдә туйларда. Мин яратам кыймак пешерергә. Шын. Кыймак пешерергә. Үзең. Мен аның рецептын узак еллар шулай менә уйлый пешереп, булай пешереп карыйм, тозын күбрәк салып, инде шекер комын күбрәк салып, йомыркасын күбрәк салып, шулай итеп рецептын үзем уйлап. Идеаль формуласы чыктымы инде? Менә, ярар. Идеаль формула бүген. Кыймак пешерүнең идеаль формуласы бүген. Күп пешерәбез. Булды, аңлашылды. Сөйлебез Илсидә. Алайса, сиңа фарш кирәк булмады. Фарш кирәк. Илсидә. Әйдәле бүген менә бер нәрсә. Нәрсә пешер? Менә сиңа ике фарш. Фарш булгач, ит булгач, суган булгач, инде ул булды. Ярты ризык әзер дигән сүз. Үзем дә итле ризыкларны бик яратам. Күбрәк яратам диген. Күбрәк яратам, ие. Балыкка караганда. Балыкка караганда балыкны да яратабыз. Бүген инде әзерлисе ризыгыбыз диетик запеканка булачак. Яхшы. Запеканка яратам. Бу диетик дип кирәкле май саласын да бит нәңә барыбер. Май обязательно салабыз. Диетик. Яхшы һәм аз гына. Һәм дә инде анда менә суган булачак. Салат булачакмы? Юк, салаттан салат. Так, монда сезнең баклажан да бар. Баклажан бар. Менә яңа ел бәйрәм бит. Бүген искечә яңа ел, шуңа күрә кабымлык безнең ирләргә кирәк була. Кабымлык әзерләрбез, закуска әзерләрмен менә шу баклажаннан. Һәм инде менә йомырка күренеп тора, һәм майонез. Аларда ничәсе? Сарымсак. Шул баклажанга шул ишлеген әзерлибез менә. Йомырка, майонез һәм сарымсактан. Тәмлегенә кабымлык. Алайса бүген салат юк. Яра салатларны яңа елда байда күп ашадык. Кемгә барма, кая кирмә. Бөтен җирдә салат каматы. Оливье шуба. Нигә бәд була әле бу? Миңа. Безнең бүгенге тәмле көрәшчеләребез дип әйтик, үзләренең эшенә керештеләр. Мин инде үз эшемә эшләйм. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге шәп табалар менә. Илсидә, сиңа кыздырга кирәк була бит ул баклажанны. Менә бу таба сиңа ярдәм итәчәк. Һәм инде син дә бүген нәрсәдер кыздырам дидең кебек. Кыймак пешерә. Әйе, менә бу. Икегезнеке дә бертерлек. Менә шундый табалар ярдәмгә киләчәк. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаларны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Красида Кукмара дигән сайтны эзләп табасыз да аласыз әлеге табаларны заказ бирәсез. Ягъни һәммәсенә китереп бирәләр. Казанда аларның фирменный кибетләре Павлюкин урамы 114 адресы буенча урнашкан һәм тагын бер кибетләре Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең 1нче катында. Шундый фирменный кибетләр, анда ассортимент, җаныңны тери, шуны аласың да чыгып китәсең. Вәт, бик зур рәхмәт спонсорыбызга. Я ширәсезме, кыздырасызмы менә мондай табалар игездә бармы дип сорыйсың. Булат, бер генә сорау. Монда май салып пешерә кирәк буламы, или майсыз да кыймак янмыймы? Әз генә май саласың. Кыймак янмый инде. Юк инде, кыймак үзеннән үзе пешә. Әйләндерәсең, үзе сикереп әйләнә. Кыймакларда. Сикереп. Ачып сикертә белсәң. Молодец, син. Суган торучы бит мин. Шулай менә синең төп һөнәрең суган торучы. Әйе, суган торучы. Илсидә, сез мин карап торам, бөтенләй бит ниткәнсез, ә? Бик күп салдым инде. Әйе, юк, бик күп түгел. Бик тиз кыланасыз дим, молодцы, күстимәсез. Я. Әйдәгез син турыда. Эшли сөйләшеп тә алыйк. Әлбәттә, иң беренче сорау, әле иҗатка кергәнче яңа елларны ничек каршы алдыгыз? Кая бардыгыз? Нинди кызыклар булды? Я. Сөйләмә Булат. Әйдә сөйлә. Ләкин кыска сөйләргә тырышсын. Юк. Илсидәгә дә сөйләргә вакыт калдыр. Гомумән күп сөйләргә яратмыйм. Шулаймы, рәхмәт. Булды, Нурисам дайсам. Яңа елны өйдә. Безнең Казанка буенда не бар? Йортлар бар. Кульсайтуда Казанка буенда. Син шунда яшисеңдер өчен? Мин яшим Большие Дергушки дигән. Зур якын. Менә шунда. Казанка буенда анда йортлар бар. Ялы театрган шунда йортлар бар. Шунда барып каршыладык әйе. Таудан шудык, хоккей уйнадык. Син хоккеист. Казанканы мин хоккеист түгел инде. Ну спортсмен. Но хоккейны бик яратмыйм. Чөнки яратмаш нигә уйныйсың син аны? Аны PlayStation'да уйнарга кирәк. Чөнки син менә сорамыйсың, ник яратмыйсың дип. Ник яратмыйсың? Чөнки студент вакытта мен бит инде спортфак бетергән кеше. Студент вакытта Бирергә бирелерме әллә? Юк. Студент вакытта конькобежный спорт дигән теге конькида йөгерә торган спорт бар бит инде. Шуннан да счет бирә кирәк иде. Минем ул бик барып чыкмый.
Барып чыкмый нигә? Чөнки мин бит инде авыл баласы. Анда конки алырга кирәк сайлап бит инде. Бүтән конкиларны сайлап алып бергәннәр, миңа 46-нчы размер калган. Аягында лаш җир. Әйе, менә шул анда бит ул бик плотно торга тиеш. Менә шуның белән киттек нигә? Нигә әйтмәдең син аны? Анда әйтсәң дә әйтмәсәң дә бүтән юк инде размер анда. Мен анда инде тутырып, чүпрәкләр тутырып, ничек тә кидем инде аны, шулай итеп Интегеп караган. Төнлә 2 кыз, 2 малай киттек без нигә стройдык, юк, лошадь бергә түгел. Нигә? Тренировкага киттек. Без стройдык теге Ленинский сад дигән остановкада 10 этажлы Тулай таракта яшидек бит, шуннан Динамо стадионына киттек тренироваться кергәндә. Шуларга өйрәнергә. Беренче тапкыр зачет бирә алмадым да инде. 500 метрны жүрүп чыгара керек. Конки каман синең белән. Конки минем белән. Я берәр җиктән алып булмый. Шунда шуй булмый инде. Булмады. Но нәрсә инде ул русча сөйли белмибез, каян анда Казанны белмибез. Әйе. Так. Шунда бардык, шудык, узак шудык. Инде кызлар әйдә кайтабыз диләр инде. Но төн бит инде. Мен тагын бер круг ясыйм, тагын бер әйләнеп киләм. Тагын бер тапкыр әйләнеп киттем. И шуннан менә хәтерлим, ботинка бит инде аяк анда булай йөри, әйе. Шунда равновесиене югалтканны хәтерлим, артка таба егыла башлаганны хәтерлим. Аннары хәтерлим, бер 40 минут узган вакыт, 40 минуттан соң күзне ачып җибәргәнне хәтерлим. Рәхәт, ятам. Бер җир авыртмый. Аннары тагын бер нәрсә хәтерлим. Монда хур кызлары йөри. Аннары хәтерлим, общежитиедә утырганны хәтерлим. Уже кулда баян улата, кычкырып баян да уйнап җырлыйм. Үзем искә төшерергә тырышам, кая бардым? Нәрсә булды? Йыгылдым озын сүзнең кыскасы. Юк, бер нәрсә истә түгел. Менә шундый шуннан белеге чамалган. Шуннан соң али зачетны бирергә кирәк бит. Зачетны мин булай бирдем. Менә бәлки минем укытучыларым карап торалар. Әйдәле хәзер, әйдә. Зачетны бу бирдек булай. Миңа ошаган, минем бит борын кыска түгел. Миңа ошаган озын борынны бер егет бар иде безнең. Конкида матур шуа. Молодец. Сагат кичке төнге 6-ларда стадионда караңгы инде. Мен әйтәм, минем урынга йөгереп чык. Бу Мине бер капчык бәрәңге. Бу егет киенде дә. Сөйләштек инде бәрәңгесеннәр инде. Бу егет киенде дә. Матур гына әйттереп йөгереп, әле ул килсен бит шунда 3нче кил, 4нче кил, 5нче кил, килеп җит просто. Ул беренче килә, шабалдан, аның борыны минекеннән дә озынрак. Мен әйтәм, мин тегендә каршына йөгерәм, преподаватель тора бит инде ул белән. Секундомер белән. Борынын капла дип кычкырам теге. Бу мескен. Бunda ни свитерын булай таба. Свитерын борынына каплап куйды. Шулай итеп финишка килде. Мин зачет бирдем. Молодец. Мин преподаватель янында басып тордым. Шул преподаватель белән ул аннан соң ветеринарный академияда бергә эшләдек. Мен аның үзенә сөйләп күрсәттем, әйтәм, менә Владимир Александрович шундый хәл булган иде. Ты сволочь, ты. Алдадым мин сине. Ярар, аңладык без яңа елдан чык каршы алганын, Илзидә. Бик озын тарих булды, бу вакыйга булды. Син ничәрә каршы? Менә күрдеңме, сөйләгәндә эшләмәде дә эшлә бар. Син шуңа күрә дә хәзер балыгыңны эшлә. Эшләргә бик авыр. Мин ул сөйләгәндә ярты эшне башкара башладым. Читкә китмә, әйе. Яңа ел бик күңелле үтте. Безнең гаилә дуслары бар, инде 10-12 ел аралаша торган. Гөлбергә каршылабыз. Гөлбергә булмаса да бик еш каршылыйбыз. Менә аларның бер гаилә дусларыбызның дачаларында шашлыклар пешереп, чаңгылар шуып, Мунча кереп, әйе, менә шулай итеп каршыладык. Бик күңелле. Классика димәк. Күңелле классика. Күңелле табигать чагында шундый күңелле яңа еллар булды. Шаңга йөрдегезме соң? Шаңгыда да йөрдек, әйе. Нурислам, беренче гыйнвар көннән дә шаңгы шурга ярата икән. Юк, беренче гыйнвар көнне ялгына әйтәбез без. Ул безнең пижамный день инде. Әйе, пижамалы көн. Пижамалы көн. Уянып бик кыска көн, уянып китәсең инде, көндә бетә. Торганда уже көн төшкә авышкан була инде. Торганда кичкә табагына уянып ял итәбез. Аблай туган районга кайдасың, син балык бистәсе кызы бит. Туган районга кайтып булмады, туганнарга гына барып келдек. Яңа елдан соң туган авылда кызганычка каршы, яни Имшаллыда хәзерге вакытта үз битле җәй көненә кайтабыз шуңа күрә. Җәйгә генә. Җәйгә генә. Ярар, аңлашылды. Менә. Я яңа елдан соң тагын ниләр эшләп илгерә алдың?
Әле син концертыңа да әзерләнсен бугай әле. Концертлар башланып китте яңалдан соң өчесеннән авылларда, районнарда башланып китте. Ял итеш юк инде бик. Ял бик юк әле. Ярар, Яңа елда ял иттек ишесенә кадәр. Җиткән. 31-ннән ишесенә кадәр. 2-3 вакыт. Бик ял рәхәт булды. Я, Нурислам, син ниләр кыланасың монда? Менә фольгага төрәм менә шу балыкны. Суган белән. Суган белән. Иченә суган тутырып. Суган май салып тору кирәк чөнки. Юк, кирәк. Ул майлы балык. Бу бик майлы балык. Майлы балык була. Точный булачак. Барып чыкса инде. Шулай итеп төреп. Кентереп кара. Әйдә, фольга күп бит. Тирәхәтлән. Ну, мин дә сөйлимесең моны? Яңа ел турында. Әйдә, бераз гына сөйлә балалайса. Минем менә яңа елдан соң беренче Беренче январь көнне кеше бит инде похмеляться итә, мин чаңгы шуам. Кит янына, кайсысы ул? Кем ул күрсәт әле миңа? Мин беренче январь көнне чаңга чыгарга яратам. Әгәйе. Шунда. Мин аны озатаммы инде? Озатасың. Ну, 40 минут. 40 минут вакытыбыз юк инде. Изидә сиңа духовка кирәк буламы бүген? Менә шулай беренче январь көнне мин чаңгыга басам, ул уже традиция минем. И бу елда менә шундый хәл булды. Бер үзем чаңгы шоу берим инде. Бер кешегә тимичә. Бер кешегә тимим. Ике матур гына чибәр генә кыз. Купальниктан басып торалармы? Купальниктан түгел. Булар төшерәләр камера нигә? Телефонга төшерәләр. Мин барам, мин киләм бит инде. Конкой фото белән матур гына итеп басып. Булар мине төшерә мидем. Нәрсәгә соң булар төшерә? Яннарына килеп бастында инде менә сезне төшереп алдык әле ди. Мин нәрсәгә төшердегез соң? Менә безнең ди дусларыбыз ди, җылаякларда ди ял итеп яталар хәзер. Яңа елны каршылыйлар ди. Менә ваннаны шампанский белән тутырганнар ди. Шул ваннада коенып, менә шулай итеп яңа ел каршылар. Ә менә без яңа елны менә шулай каршылыйбыз дип, менә шуңа күрә алар. Җавап җибәрделәр. Мине төшергәннәр дә шунда җылаяклар. Кызлар телефон алып калдыңмы соң? Юк инде. Менә син сөйләгән була. Гомән актив ял белән шөгыльләнәсезме? Чаңгы, чана шулар, таудан шулар, балалар, гаилә белән. Кыш көне булса менә ул яллар. Кыш көне менә концертлар хәзер бик эстрадада шуңа күрә бик күп чыгарга туры килми. Шулай да инде чаңгы шуырга бик еш чыгарга туры килми. Ләкин чаңгыда шуырга яратабыз. Мин үзем бик яратам. Балалар ирем белән, балалар белән чыгарга яратабыз инде. Шул быел әле менә ялганмыйсы килми, чаңгыга баскан юк, ләкин чыгарга кирәк ала бирсәм. Спортны бик яратам. Гыйнвар, февраль, март. Әле 2 ай вакытым бар. Мартка кадәр әле вакыт. Мартка кадәр. Асфальт чыкканча. Жир чыкканча, кара жир чыкканча йөрергә була әле. Әйе, пешереп кара син, мин әле шамый синең. Бер кыймагына дегустация ясап карамыйча. Ну айрылганда о төрле айрыласың. Но барлык кеше булып калырга кирәк. Клип менә шул Айдар җырына төшерәсе идем, ләкин быел төшмәде. Кызганычка каршы. TMTV. Кайсы җырчыга сәяхәт итү өчен? Кайсысына мантый? Кайсысына тәүлектә 24 сәгать кенә булу ошамый? Аларны бөтенләй аңламассың. Ләкин мин Лилия Хайруллина барысын да аңлатырмын. Пәнҗешәмбе көнне кичке 7:00 очрашырбыз. Көтәм! TMTV. TMTV. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Лануш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Хисмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. Сеть магазинов «Изумруд» представляет покупатели ювелирных украшений до 12 января 2018 года становятся участниками розыгрыша настоящего золотого слитка и других ценных ювелирных призов. Подробности об организаторе мероприятия, о правилах его проведения, количестве призов, сроках, месте и порядке получения на сайте изумруд.су по телефону 518 93 23.
Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нимәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештергәндә генә була. Агросила – сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Жанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. TMTV. TMTV. Татар блогерлары кемнәр алар? Алар нишли, максатлары нинди? Интернетта ничек популярлашканнар? Татар малай, кызык-мызык, Булат Браво, конкурентлармы? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә шоу-без тапшыруында белербез. TMTV. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә һәм инде минем кунакларымны сыйлыйсым килә. Алар мине сыйларга җыйнап кыймак белән, ниндидер кабымлыклар белән. Ә мин сезне тәмле шәй белән сыйлыйм Илзидә. Так, Нурислам. Менә шундый шәп шәй белән дәвам итик әле. Бигрәк тәмле. Бу нинди шәй? Бу фабрика здоровых продуктов шәйем. Шәйнеге дә бар, менә шундый күп төрле шәйләр тәкъдим итәләр үзебезнекеләр. Татарстанлыклар, Казанлыклар дисәк тә була. Бар иртән эчә торган шәй, көндез эчә торган шәй бар. Кич эчәргә була. Энергияң бетеп китсә, энергия бирә торган шәй. Яшел шәй, кара шәй һәм хәтта балалар өчен дә махсус менә шундый үләнле шәй бар иде. Менә бу тәмле шәйне Казанның бөтен кибетләрендә табарга була. Вәт, бик зур рәхмәт шәйләрегез өчен. Матурым, син ясаган шәй бигрәкләр дә тәмле була. Сире нәрсәдә аның? Менә аның сире. Доброе утро дигән шәй яңа көнгә көч бирә. Добрый день дигәне рухны күтәрә. Добрый вечер тынычландыра. Шәйләрегез тәмле булсын. Фабрика здоровых продуктов шәйләрен кибет нокталарыннан эзләгез. Я тапшырыбыз дәвам итә. Бу вакытта инде нинди процесслар башкардык. Илзидәнең менә бу мәсәле күркә итеннән запеканкасын озаттык. Балык артыннан бу вакытта кыймак өчен хисабында әзерләп куйдык. Камыр, онлы, сөтле, йомыркалы бер 4 йомырка. 4 йомырка, шикәр. Шикәр комы. Шикәр комы. 3 менә кашык. 3 кашык шикәр комы. Ярты кашык туз. Үзем бар. Үзем уйлап тапкан рецепт буенча. Сода юк. Сода юк. Илзидә бу вакытта нишләде? Без инде запеканканы духовкага озаткач, менә баклажанны менә шулай турыйбыз да, суга салып торабыз. Ул инде суда торды, аның ашы тәме чыкты аның хәзер. Менә хәзер аны табага матур итеп тезәбез. Сулы килешкә. Шышлый башлар. Бик сулы түгел инде. Менә шулай. Яра. Без аннан соң моны рулет итеп терәбез. Әйе, ике яклап аны кыздырырга кирәк. Кыздырып аласың. Молодец. Менә шул вакытта инде менә бу шул вакытта аның эшлегенә әзерлибез. Эшлегенә кирәк. Эшлегенә менә монда инде сарымсак белән майонез булгатым мин, монда сыр. Һәм инде 1-2 йомырка җитәдер, 2 йомырканы угыштан уып, барысын бергә булгатабыз. Әйдәгез, рәхәтләнеп. Эшләгез алайсам. Бу инде кыймак пешерү генә була. Әйе, бу сиңа сложный аны. Әлбәттә. Әйдә пешереп кара син, мин әле шампиньонның бер кыймагына дегустация сап карамыйча. Шәйлә беләсең микән син булмый? Син вайтер бәйләндерәсең кыймакны. Юк. Кагыл чал итте. Беренче кыймак тиерле була дияр, карап карыйбыз. Мин карыйбыз менә, тиерле буламы, юкмы инде? Пешә башлады бу. Ашарлык буламы икән кыймагын? Тузы гына күп булмасын инде. Син пешерергә өйрәнгәнсең ни өчен? Чөнки бер үзең яшисең. Әйе инде. Инде ул турыда Үзем юк, мин бу кыймакны бер үзем яшәгәндә түгел, өйләнгән вакыт. Өйләнгән, гаилә белән яшәгән вакытта өйрәндем. Хатын өйрәттеме? Хатын өйрәтмәде, үзем. Бер синең кайсы хатының ди?
Минем булады. Сер түгел де. Сер түгел. Ике тапкыр өйләнгән инде. 2 тапкыр өйләндем, Икесе 2 дә тапкыр уңышлы. аерылдым. Бик матур яшәдек, хатыннарым белән хәзер дә аралашып яшим. Молодец. Кемдер бит курлап та әйтергә. Юк, ну аерылганда о төрлечә аерыласың. Но барыбер кеше булып калырга кирәк. Әлбәттә. Әйе. Ходай язмасын өйләнгән барларга. Әгәр ул тормышта килеп чыккан икән инде. Әйе. Бер нишләп тә булмый. Менә әйләндереп Пират булып калырга кирәк. Әйе. Менә бу кыймакны мин студентлар белән эшләгәндә мин бит тренер булып эшләдем, шуларга студентларга пешерә идем. Бик ярата башлар иде, белмим. Студентларга? Әйе. Алар рәхмәт йөзеннән нәрсә эшләр иде, нәрсә? Алар рәхмәт йөзеннән миңа результатлар күрсәтәләр иде. Нинди результатларга ирештегез? Спорт мастерлары булалар, Бар. кандидат мастера спортлар булалар иде. Ветеринарная академия өчен ул зур результат. Әлбәттә, зур. Чөнки ветеринарная академиядә бит уку авыр. Анда уку процессы бик авыр. Шуңа күрә спортны алып бару, спорт белән шөгыльләнү, шул вакытта уку да тагын ул бик авыр. Я, спорттан иде хәзер без җырга да күчәрбез менә. Изләнә сырыйсым килә. Мен Нурислам 2 елда 50 җыр яздырдым ди. Минем дә сорабыз кемнәр белән эшләгән син менә. Соңгы елларда нинди җырлар яздырдың? Синең бит инде данлыклы эх, Айдар, Айдар. Әйе, җыр буенча таныйлар бит инде шуңа күрә. Аның буенча инде. Ә синең ирең Айдар исемлеме? Юк, Айдар исемле түгел. Сырыйг әле. Ул Әхтәм исемле, аны 2 Айдар иҗат итте. Мин инде аны сөйләп тә Айдар Михаҗев белән Айдар Әйе, теге Тимербаев. Мин алардан теге егетләр турындагы җыр турын сораган идем. Бәлки шул Әхтәм дип чыгарырсыз, язырсыз дип. Ләкин алар Әхтәм. Айдар, Айдар чиктер. Әйе, алар үзләрен яратыбрак димме инде. Алар үзләренә шулай Айдар исемле, Айдарым исемле җыр иҗат иттеләр. Миңа да бик ошады, халыкка да ошап инде ул менә халыкка таралды. Концертта килгән нәвәм шул Айдарлар. Ай, рәхмәт Илзидә менә без Айдарларга. Айдар Михаҗевның иҗат кичәсенә үзем барып җырлаган бар, ләкин әле Айдар Тимербаев килгәне юк. Менә быел Алла бирсә концертым булачак. Икенче концертым инде бу Казанда, филармония концертлар залында. Менә анда инде аны айрым махсус чакырачак Алла бирсә. Бәлки аңларчы, бәлки бер-ике тагын. Аның әле тагын бер Буран дигән җырында башкарам, аны да халык бик ярата. Истерик саным сүзләренә язылган. Әнидер клиплар төшерергә җыйнасындыр бәлкем соңгы араларда. Клип менә шул Айдар җырына төшерәсе идем, ләкин быел төшмәде. Кызганычка каршы. Эстрадабызда бит күпме җырчылар да бар, Айдар исемле. Әйе. Исеме санап тормыйбыз инде, әйме? Быел шундый авыррак җыр булды, ел булды узган 7 ел. Әйе, концерттан соң проблемалар килеп чыкты, гаиләдә дә, матди хәлдә. Шуннан әллә Әхтәм аңламый башладым әллә. Аңлый, ләкин саулык мәсьәләсендә проблемалар чыкты. Шуңа күрә әзрәк тоткарлыклар булды. Ләкин төшләремә керә алам дигән җырга мин клип төшердем. Башкортстан ягында төшердек без. Музыкаль каймакта да яңгырады ул. Быел бер генә клип төшерергә туры килде. Кызганычка каршы. Ярап булыр, елга бер булса да бик яхшы булыр. Менә дигән. Син нигә кошык белән таратасың? Нигә монда? Аны бик юкайтып таратырга кирәк. Шуларда тәмле була ул. Ярар, синең иҗатка килү менә 2 ел дисең, син марш. Кирәгем бирә ул. Менә безнең бу беренче партия кызык килә, әзер. Хәзер аны менә шулай. Аны әзгенә матур басында әйбәт буладыр инде ул дип белим мин аны. Ну, әзрәк кыssa тәмлерәк була инде. Нурислам, әйе. Спорт факультеты, аннан соң укыттым. Аннан соң сәүдә үзәгенә сәүдә өлкәсенә дерсәк. Ветеринар академиядан киткәч булды инде ул. Ветеринар академиядан киттем мин. Моннан бер 10 ел элек. Аннан соң бизнеска кирип киткәнсең дә инде, акча баратка килгәндә. Җырлыйм әле дип. Юк, җырлыйм, җырлау турында. Җырлау балачактан җырлыйсың. Мин балачактан җырлыйм. Но менә сәхнәгә чыгып җырлау балачакта бар иде анда хыял. Минем өчен бер хатирәм бар. Такир Якупов бер концерт белән килде дә шулай. Авылга. Без аның янына концерттан соң иптәш малаем белән кирип инде баян күтәреп кирдек тә, мин аңар бер 4-5 җыр җырлап күрсәттем. Син баянда уйный беләсең моны? Ул вакытта уйный идем. Хәзер юк инде. Хәзер менә студент булгач баяны
баян туйдырды, мен аны ташладым. Гитара киттім, қыздар. Гитара алдым өзіме. Гитара біле. Баян білен еруіншіктер не айыз. Гитара модный деймін. Мұнда гитара білен келсем қыздар Сразу Яш уақытта меңа эстрадаға кірге әтиәнелер рұқсат бермәді енді, артист тұрмышы, тұрмыш міне ол деп, міне шындай. Анан соң енді спортқа кіріп кеткеш, ұмтылды ол. Но мен жырлап жүрдім, конкурслардан да студентлар білен бірге. Бұл айында көңіліңді әжірге? Я міне 2 елік нәрселен башланды. Ол башланды шаярқына заказда бермәдім. Бір мұның ғайыблікшісі сөйлерге яры тұрғандар енді олғырда Балташта менің бір үттіш қызым бар еді. Шул қыз... Сүйген қызым. Сүйген қызым. Әйе. Қызлар яратам дейді. Қызлар яратам, әйе. Ол телефонға түшірді екен мені мені гитардағы жырлағанларын енді. Өзінің үттіш қызларына жібере. Мақтанайын, мақтайынды. Тігілер мақтадылар, бұлар мақтадылар. Неге ол жырламай екен, мен тауыш шындай матур деп. Мені Ленур Зайнуллин білен таныштырды. Біз бір шайарып қына бір жыр яздырға ойладық та енді. Шыны радиоға бердік. Кетті. Әйе, ол жыр Зәңгер көзі қызын сағынан деген жыр. Ол жырлау меңа ашамады. Чүнки профессиональный жырлау болмай енді. Шамағаш бет енді мен спорт кішсе тоқтап қалып болмай бет енді мен репетиторлар іздей башладым. Шулға кіріп кеттім. Шулға кіріп кеттім. Яқшырақ жырларға, матуррақ деп жырларға деп мен ашмындай. Май бете мұнда. Нұрислам, сен сөйле жем, мен мұнда білесіз. Имені шул... Сіздің запеканкаларыңызны қарып тұрамын. Бұл кебек бұлар. Шондан соң тағында матуррақ жырлар яздырғысы келе башлады. Но бет жырлар яздыру міне бір кішіге де таныш болмаған кіші үшін бек ауыр бейдімді ол. Ненде композитор, ненде шығыр язушы кіші сеңа матур жырлар, матур шығырлар берсін. Бір білмеген кішіге. Бір білмеген кішіге. Но мен шындай бәқітім бардыр енді өзімше. Әрсізлік түгіл ол. Құдай тағала бұлыша тұрғандар деп ойлайым. Балташ клубында бір жыр яздырдық та, шыны мен Ферзар Мұртазинға жібердім. Ферзар мына менға жыр керек еді деп. Ол 1-2 күннен менға шалтырата. Сеңа жыр керек ме? Әйе керек. Міне жырыңны қатынға тыңлаттым, қатынға бүйгі шады. Ферзар бұл егет сәхінеде басып тұра тұрған егет сен бұл егетке жыр язды. Әйкен қатыны. Әйе, әгер қатыны айтмеген болса, бәлки Ферзар мен ал жырына язмағында олар еді. Мына бүгінгі күнде... Найла па рахмат деген. Әйе, мен аңар концертта мен аны келе айтайын. Ол рахметіне. Ферзар шулай тұрып, аның біле ши башладық. Ол 11 жыр язды меңа. Бүгінгі күнде мені Ревал Кисматуллин білен ішлейбіз бек матур жырлар яза. Айгүл Валиюллин сөздеріне язалар алар. Но міне бүгінгі күнде 4 клип. 50 жыр. 50 жыр бар, но клипларға келгенде алар... Тағы да көрек ма? 11. Дирек. 11 клип. Шеп болған бұл? Май бітті. Май да бітті дей. Тапсырмызым уақытыдағы бітіп келеді ерсің. Елсізден матырым. Мүмкін болса. Сізден тұрады. Ой, рахмет. Ай. Мен шоң көре қатын қызын яратам менің. Қазір шешіреген мүмкін? Шешіресейінді қазір. Қорықма. Имі қеме қорықмасқа. Шіргенде де... Таба шәп. Табалар әйбет бейт, Әйе. Ғалемет әйбет таба бұл. Бейт пішірі. Болды бұл. Сен тағын. Өзіңіздің жырлар yazmışsыз ма? Авторлар Өзім... білен. Сен қажып 2 айдар білен әршісің? Жоқ. Бек көп кіші білен ішлейм. Кімдері тағын сен язғанлары бар? Бірінші енді сәхнеге мінгенде Шәмсия Жихангирова, Фәрида Ибрагимова сөзләріне, Илгиз Закиров. Менің тауыш халықшан жырларға бара, шаңа көрі халықшан композиторлар, шағырлар білән ішлейбіз. Шәмсия Жихангирова, Илгиз Закиров, Фәрид Абылқатыбов жырлары, шулай Мөдәрис Ғазетдинов жырлары міне соңғы вақытта башқарамайы. Соңғы вақытта Әлмәт шәһәрендә яшәп иҗат итүче күп популяр җырлар авторы Зиннур абый Сафиуллин белән 3 жыр яздырдык, яңа җырлар. Шулай Гөлгенә Каримова
Безнең яңа автор белән эшли башладым. Менә соңгы вакытта шул авторлар белән эшлим. Һәм дә халык җырлары башкарам өйрәнү өстендә эшлим. Концертың әле кайчан синең? Концертым Алла бирсә, бу юлы да икенче концертым май айында, 18 майда булачак. Филармония концертлар залында булачак. Алла бирсә. Барлык яраткан тамашачылар. Һәм бүген танышкан Нур Исламны чакырып кетип калам концертыма. Киләм. Чакырабыз. Киләсезме? Ярар. Анасын син дә үзеңнең сольный концертына куйгач. Чакырам. Син чакырсың, шайтырып. Дуслашып битәле, дуслашып танышып. Я Нур Ислам 2 литр май бетердең инде. Кыймак пешердең 5 кило. Балыкларым пешә. Җыр гына җитми. Менә минем бүгенге көндә 8 җыр, өр-яңа җыр, әле язылмаган җырларым бар, аларны өйрәнәм. Менә шул җырлардан берәрсен мөмкин булса инде. Әйдә әле берәр премьера. Фирләр Мортазин көе бу Айгыр Валиуллина сүзләренә. Аккан болытларга, ерак уфукларга, сәлам юллыйм алар артыннан. Жаным бәргәләнә, меңгә телгәләнә, язам ахры язам акылдан. Җилләрендә шәлләр, төннәр көнләшәләр, син булганда минем кочакта. Нигә сыны язмыш, нигә язган ялгыш, яндырмагач уртак учакта. Җилләрендә шәлләр, төннәр көнләшәләр, син булганда минем кочакта. Нигә сыны язмыш, нигә язган ялгыш, яндырмагач уртак учакта. Ай, рахмәт. Фирләр Мортазин, Айгыр Валиуллина, Нур Ислам. Рахмәт бик. Эрзәдә калдыр әйдә, калдыр. Әйдә, баш карыйга ялгыз. Менә Рәбига Басибгатуллина репертуарыннан яңа түгел инде халык җырын җырлыйм, кертә башладым. Нигә концертларда инде. Шуның бер генә куплетын җырлыйм. Әйдә җитә безгә бер куплет. Аваларга ышып китте, күгәрчен көтүләре, әлдә булса исләремдә сау бул дип әйтүләре. Әлдә булса исләремдә сау бул дип әйтүләре. Ай, молодец, рәхмәт. Үзәккә үтә торган җыр булды бу. Әйе. Үзәккә үтәр микән җырларыгыз кебек сезнең ризыкларыгыз, мен инде берничә минуттан аларга дегустация ясармын. Шуңа күрә әлегә дип әйтик, безнең тәмле көрәшебездә реклама. Диетик диде майонез салды уланда, менә диетик ризык була ди майонез сылый дигәндәй бар. Әйтеп баша син, әйтеп баша, тәмле дигән. Я Нур Ислам. Ну булай матур бизәгәнсең үзе. Әйе. TMTV. Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нимәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изге Вәли, Лилия Гыймаддинова, Альберт Нурминский, Диджей Радик, Фәрит Низамиев, Дилә Булат Нигъмәтуллиннар, Реза Синирә Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сапин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нихматҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла.
Кукмара. Жанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт саба. Корстон представляет легендарная группа Nautilus Pompilius с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Я достар, менә ул мин күптән көткән мизгелләр. Ул да булса дегустация ясау. Яратам ди шул эшне менә. Дегустация ясауны. Кайдан башларга икән? Кыймактан дигән. Кыймак белән шәләр ни гадәттәме? Әле күптән кыймак пешергәннәре юк бездә. Ахырга калдырыйк. Хәтерләмим. Әйдә ахырга калдырыйк алайса. Илзидә. Туклыклырак. Әйдә туклыклырак. Тәмлерәк. Диетик дидең әле. Тәмлерәк. Диетик диде майонез салды уланда менә. Диетик ризык була ди майонез сылый дигәндә улай. Яңа елларда инде я. Яңа елда ярый инде. Ашаган фитнеска йөрибез, диетага утырабыз. Йөрибез дип вәгъдә бирәбез дигән син. Әйе. Так. Менә бер җитәме? Җитә, моны хәтле инде мин. Хәтле. Калынлыгында алыйк әле, ярым үзем алсам менә берәр. Берәр зуррак өлешем менә. Так. Ай, кызыктырасың була. Үземдә кызыгам, син түгел әле монда. Так, наша биткә бүлеп, бисмилlah дип куып карыйк әле. Ничегрәк? Айя. Пешкән, Нурислам. Пешкән. Һәм тәмле булган. Суганы пешкәнме, суганы? Бәре суганы түгел икән, мин әле кабыгын куып карадым. Кысына барып җитмәдек. Так. Ага, суган. Бәрәңгә. Так. Ага. Бер суган качты. Димәк тире суган. Диетик табыйк әле, тире суган. Түгел. Бик тәмле булырга тиеш. Тәмлеме? Әйтеп баша син, әйтеп баша, тәмле диген. Аңлашылды монда. Бездә ашаган кебек булсын. Пауза ясап алыйк әле бераз гына. Без комментариев монда үзе тәмле. Ато иртәгә ашарга да булмады. Бездә ашаган кебек булсын, син үзең генә ашап. Шул хәл. Молодец. Аллага шөкер. Я Нурислам. Ну, булай матур бизәгәнсең үзе. Әйе. Тырыштым инде, тырыштым. Балык ничек ашыйбыз? Балыкны суган белән кирәк. Кисеп алсам бәрме шул бер тәрәзәне? Скумбрия балыгын мин бик яратам. Сен аны сөйгенә кисмәйдең, сөйгә калсан инде, үстеннән ал. Өстеннән ал дисең. Менә койрык ягын ал, мин койрык ягын яратам. Сөйгән жәлләдең инде. Әйе. Койрыгын да кирәкме? Әйе. Так. Сөйгенә хәтле бармы? Сен үзең алып биргән булсаң, шунда дип. Яра. Без дә булдырабыз без. Әйе инде. Белеп булмый бит сиңа менә кайсы җире шаган. Ярап булмас сиңа диген. Так, киләле монда балык. Менә бергә кабырга. Була, суган белән бергә. Кошыклары да бар. Бар шу. Ну. Анда карама син, монда кара бай. Юк, издә кирип тора бит. Булат нәрсә әйтер икән дип. Молодец. Бик тәмле. Ой, шәп. Аннар була. Амина кислота диләр инде менә. Файдалы инде. Менә бер генә мәгълүмат. Бергә дә пешкәч бигрәк тә. Бүлдерәм инде. Бүлдер. Бер генә мәгълүмат. Менә теге агаюларда нигә бер вакытта да инсульт та булмый, инфаркт та булмый. Чөнки алар гел балык ашап. Шуны мин врачка барганда бердә күргәнем юк чиратта агаюлар башлый. Шуны күреп тәрдим итәм. Дусларга. Һәм балык, һәм дә кыймак. Десертта кыймак. Бу кеше пешерә торган кыймак түгел. Юк инде, кеше булып пешермәй. Шашы торган түгел. Сода да юк монда, менә юк ашып торганнан. Төнрәк алыйм әле, яме? Әйе. Аны кайнаррак була. Кайнаррагын алам. Кайнаррак, майлырагын. Менә монда балды. Кайнаррак булган бугай бу кебек. Ну, алсам менә пул берәмә шот кирәк. Әйе инде шулай. Но монда бал кирәк, бал. Бераз. Бал с күчем. Или варенье кирәк, тәмле варенье. Чәй кирәк, менә теге чәй кая ул? Анда ул хәзер. Ул менә резинка кебек була. Инде. Менә шул. Шулаймы?
Вот аның особенности шул. Нурислам молодец. Тәмле булган, тәмле. Ой, рәхмәт. Тынычланып китте менә шул хәлне. Рецептын бирәм. Рецептын бирәм. Ай! Рецептын иштик. Диетик булар дип уйлаган идем, булмады инде. Бүген дә ябыгып. Шуңа күрә әйдәгез, нәтиҗә. Я инде нәтиҗә ясар вакыты килеп җитте. Миңа калса, кайсыздан башларга дип ризыкларым булган, пешкән. Монда тел тиштидерлек түгел, шуңа күрә мин бәйләнерде бер урында таба алмыйм. Монда бишле билгесе генә куям да, шуның белән шул. Тәмле кабымлык та, җитез дә ясадым, җиңел дә ясадым. Менә хуҗабикәләргә ашыккан вакытта бик яхшы рецепт запеканкада. Бу майонезме шуны хәтле дирсең. Менә Сыр. Сыр да бар, менә майонез да бар. Шуңа күрә шулай. Вәт, бик туклыклы. Диетик ит белән булса да, диетада утыручылар игътибардарак булыгыз, яме? Ну, синең бик җиңел булды инде, бик гади булды кебек, бик гади булды кебек. Балыкны алдым да азаттым. Анар кухняда көне буе ятырга кирәкми. Ләкин шуның хәтле тәмле, ул мин балыкны яратам. Менә теге гадилектән чиктер, дахилек килеп чыкканмы монда инде. Ну, иратның инде кыймак пешерү мине һәр вакыт таң калдыра. Мин дә пешерә беләм, ләкин бик сирәк. Рецептын бирәм дидем. Рецепты да кызыклы рецепт булган безгә. Я, уйлап торганда монда инде тырышты бит инде. Бик күп сөйләде. Шулай бит. Шуңа искечә яңайларда бит инде бүген. Шуңа монда бүген дуслык җиңә безнең. Икегез дә молодцы. Икегезгә дә бишле. Икегез дә дуслашып та, танышып та әлегрәдәге тапшыру барышында. Шулай бит. Шуңа бу тапшырудан соң инде моңарча моннан соң бетик сәхнәләрдә, сәхнә артында, урамда күрешкәндә, кайда булса кибеттә бер-берегезгә сәлам биреп китегез инде, яме? Ярар. Дуслашып, аралашып яшәгез. Шуңа күрә дуслык җиңгәч икегезгә дә бүләк. Безнең тапшырыбыздан генераль спонсор булган Кукмара металл савыт заводы, Пашак акционер җәмгыятеннән әлеге иске шәп табалар икегезгә дә бар. Инде без джентльменнар буларак, әлбәттә, юк иде, менә мондый булачак хәзер. Бу мәрмәр эслекле, менә шундый яхшы инновацион яңа табалар игезгә күтәреп кайтып китәргә, ичендә пакеты да бар хәтта. Тагы да тәмле Һәм Кукмара савыт сабасын алганда менә күрсәтергә дә мөмкинме, диме? Хәтта мин ачып күрсәтергә дә мөмкин, бер тапкыр булса ачып күрсәтергә ярыйдыр бит безгә. Ярыймы, менә шулай китереп, так. Менә карагыз. Кукмара дигән фирменный, шундый логотипы бар, яме? Рәхмәт. Кибетләрдән кайда булса алганда, кара Кукмаралар тиеш. Кукмарага барып алам. Шундый булсын менә бу бүләк. Ярар. Яма, дәй. Ирләргә дә шулай ирләр чатып торган, менә кулыңа тотып, тәбит. Пакеты да бар. Алып кайтып китерсең, яме, иңә һәм инде тәмле кыймакларны менә шул Кукмара табаларында кыздырырсың, пешерерсең. Рәхмәт. Безне кунакка чакырган. Ярар. Киләште. Шундый ук матур изге теләкләр. Гаиләдәге тормыш иптәшегезне, балаларны, шулай һәм үзегезне Сыйларга атмагыз, яме, тәмле ризыклар белән. Рәхмәт бик зур. Я, инде теләкләр булса, изидә башлык. Тапшырыбыз Инде иҗатымны яратучы барлык тамашачыларыма бу елда, киләсе елда тагы да зур уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаиләләрендә иминлек телим. Инде көткәннәргә сабырлык, сәламәтлекләр җитәгәннәргә сәламәтлек телим. Һәм укыганнарга матур гыйлем, зур белем телим. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Концертларыбызда көтеп калабыз. Концертларга йөрегез. Хөрмәтле тамашачылар, менә ир-егетләр гаеп итмәсен дип, әйтмәсләр дип уйлыйм. Чөнки кемнәр минем җырларымны белә, алар бит инде күбрәк хатын-кызларга багышланган. Менә мине яраткан хатын-кызлар, яратмаган хатын-кызлар. Беренче чиратта сезне яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйм. Исәнлек, саулык сезгә. Сөеп, яратып яшәргә язсын яңа елларда. Амин, шулай булсын. Эшләйт. Сезгә иҗади уңышлар. Рәхмәт сезгә дә. Гаилә бәхете. Әле насип булса, сөйгән ярыңны чиратырга. Насип булсын. Насип булсын. Үзең җиктелисең инде. Яме, шулай барысы да. Үзегез теләгәнчә булсын. Бу киләсе бу елларда дип әйтик инде. Инде килгән елларда 2018 елларда безгә һәрдаим шулай һәр атнасын очрашып торырга язсын. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм тәмле көрәшебезне Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барык. Сау булыгыз. Сау булыгыз.
Бас, бас. Бас. Бас, бас. Тыпыр-тыпыр бияр идім, думбырда шыртып тұрсаң, қараш бәрін тыңлар идім, әгер сүйгенің болсаң. Тыпыр-тыпыр бияр идім, думбырда шыртып тұрсаң, қараш бәрін тыңлар идім, әгер сүйгенің болсаң. Бас қызына битәр, сен басмасаң, мен басам. Бас қызына битәр, сен басмасаң, мен басам. Сенің басқан іздеріңе мен де кидіріп басам. Сенің басқан іздеріңе мен де кидіріп басам. Бас қызына битәр, сен басмасаң, мен басам. Бас қызына битәр, сен басмасаң, мен басам. Сенің басқан іздеріңе мен де кидіріп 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 басам. Kızlar tınlağız. Hazır barsın da şiirim. Min şurayla şakşak bir yaklığı tüyerli. Без китнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик
беләм дөньяда син барым. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. TMTV. Айваз Садыров, Гүлназ Сәфәрова, Әбри Хәбриев, Айсылу Лирон, Алмаз Гыйлметдинов, Лейсен Таишева, Рамил Шәрәфиев, Ленар Гыйләҗев, Назлыгөл Сингатова, Гаяз Гайсин, Гүзәл Зияддинова, Райнур Шакиров, Лилия, Байбулат, Айгөл Нәҗипова, Фәннур Фатыйхов. Без төрлечә уйлыйбыз, төрлечә сөйлибез, ләкин без барыбыз да Татар радиосы. Татар телле радиостанцияләр арасында беренче 105 FM. Безне кушыгыз. Татар радиосы. Яхшы кәеф бездән башлана. Вам холодно дома, но вы не хотите отдавать огромные суммы за отопление, поэтому вы обкладываетесь горой одеял? Перестаньте это делать. Предлагаем вам обогреватель Rovus Быстрое тепло, который встраивается прямо в стену и практически не занимает места. Но он настолько мощный, что превращает холодные помещения в теплые и уютные. И при этом прибор экономичен в использовании. Достаточно мощный, чтобы наполнить комнату до 23 метров теплом. Только посмотрите, в этом номере было всего 17 градусов Цельсия, но с портативным нагревателем стало тепло и комфортно 22 градуса. Просто подключите его в вертикальном положении и позвольте приятному теплу заполнить вашу комнату. Прекрасно подходит для прохладных помещений с неплотно закрывающимися окнами и дверьми. Согревает холодный кабинет или холодные помещения со сквозняком. Рекомендуется для семей с детьми и домашними животными. Отапливает гараж или подвал. Благодаря компактному размеру он идеален для путешествия. Позвоните сейчас или в течение 10 минут после этого ролика, и вы сможете заказать обогреватель Rovus Быстрое тепло всего за 2499 рублей. Используйте термостат для регулирования температуры. 2 скорости вентилятора обеспечивают циркуляцию воздуха, чтобы сохранить тепло и уют в любой комнате вашего дома. Просто подключите его в вертикальном положении и позвольте приятному теплу заполнить вашу комнату. Прекрасно подходит для прохладных помещений с неплотно закрывающимися окнами и дверьми. Согревает холодный кабинет или холодные помещения со сквозняком. Рекомендуется для семей с детьми и домашними животными. Отапливает гараж или подвал. Благодаря компактному размеру он идеален для путешествия. Днем я работаю из дома. В моем кабинете часто бывает холодно, как и в других комнатах. Так что, если я включу его, он будет сохранять тепло и уют. И так как я одна здесь, то мне не надо обогревать остальную часть дома, что действительно здорово. Так намного дешевле. Позвоните сейчас или в течение 10 минут после этого ролика, и вы сможете заказать обогреватель Rovus Быстрое тепло с 50% скидкой всего за 2499 рублей. Звоните сейчас. Громоздкие обогреватели не только занимают много места, они небезопасны. Хватит тратить огромные деньги на обычные обогреватели. Купите компактный высокотехнологичный обогреватель Rovus Быстрое тепло. Он включается в розетку без использования неудобного шнура. Кроме того, он невероятно мощный и всего за несколько минут наполнит теплом помещение до 23 квадратных метров. Rovus Быстрое тепло по-настоящему экономит ваши деньги, так как расход электроэнергии минимален. Внимание, беспрецедентная акция. Позвоните сейчас или в течение 10 минут после этого ролика и закажите обогреватель Rovus Быстрое тепло с 50% скидкой всего за 2499 рублей. Звоните сейчас. TMTV.
MTV. MTV. Жырчылар Нурислам һәм Илсидә Гысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле балык, күркә запеканкасы һәм оригиналь коймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. MTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт саба.
sanamadım. Meni unutursun diye hiç güne uylamadım. Elki şatimge kökten yıldızlar sevileler. Alarda yana yana da bir zaman sürüleler. Elki şatimge kökten yıldızlar sevileler. Alarda yana yana da bir zaman sürüleler. Elki şatimge kökten yıldızlar sevileler. TMTV. Qaysi җырчыга сәяхәт итүче? Кайсысына мантый? Кайсысына тәүлектә 24 сәгать кенә булу ошамый? Аларны бөтенләй аңламассың. Ләкин мин Лилия Хайруллина барысын да аңлатырмын. Пәнҗешәмбе көнне кичке 7-дә очрашырбыз. Көтәм! TMTV. Sandıklar açtım da taktım yaşlığımın külmegin. Kuluma aldım uyga kaldım tulaştı küngillerim. Yıllar ötken külmegimini giymegenimin de kebek. Yaratılgan şaklar bulgan siymegenimin de kebek. Yıllar ötken külmegimini giymegenimin de kebek. Yaratılgan şaklar bulgan siymegenimin de kebek. Giyip barasam da külmegim sıymas indi. Şul külmekte şoklarımna paytarıp bulmaz indi. Külmegim taman idi, seni yanımda şak idi. Seni yanlarımda şak idi, bəxtlerim var idi. Külmegim taman idi, seni yanımda şak idi. Seni yanlarımda şak idi, bəxtlerim var idi. Külmegimnin tatlılarım yuğdum bitmegen iken. Öttü bitti degen idim yoksul bitmegen iken. Bir de bitmi ötmi turgan kislerim bulgan iken. Canıga yatması yaralar bilen ömürler uzgan iken. Bir de bitmi ötmi turgan kislerim bulgan iken. Canıga yatması yaralar bilen ömürler uzgan iken. Külmekleri kaldı, tırmış bizni aldadı. Külmek alıştırgan yıllar bəxit bire almadı. Yaşlı külmekleri gizini istelikке saklağız. Yaşlı yaratkan yaralarını ömürge unutmağız. Yaşlı külmekleri gizini istelikке saklağız. Yaşlı yaratkan yaralarını ömürge unutmağız. Yaşlı yaratkan yaralarını ömürge unutmağız. Yaşlı yaratkan yaralarını ömürge unutmağız. Ömürge unutmağız.
bekhliler bulsunlar eyde kulberek. Saf adımlar bile notla kirleşek digen yolga. Mor adımlar da ayrıla unga bulmazsa sulga. Saf adımlar bile notla kirleşek digen yolga. Mor adımlar da ayrıla unga bulmazsa sulga. Oh aranı unga sulga ayıra belu gerek. Bu durmuşta bekhliler bulsunlar eyde kubrek. Oh aranı unga sulga ayıra belu gerek. Bu durmuşta bekhliler bulsunlar eyde kubrek. Yalgışular, sataşular, bula varsı da eğlenemesin yalgışular, yürekler yarasına. Yalgışular, sataşular, bula varsı da eğlenemesin yalgışular, yürekler yarasına. Ah aranı unlasını ayıra belu gerek. Bu durmuşta bekhliler bulsunlar eyde kubrek. Ah aranı unlasını durmuşta bekhliler bulsunlar eyde kuberek. Oh aranı unlasını ayıra belu gerek. Bu durmuşta bekhliler bulsunlar eyde kubrek. Oh aranı unlasını ayıra belu gerek. Bu durmuşta bekhliler bulsunlar eyde kubrek. Hey, oh, hey, TMTV. Иске Яңа ел бәйрәме уңайыннан Тат Муз ТВ каналыннан бүләк Яңа ел солянкасы концерт залы тапшыруында узган елның хитларын бергә искә төшерик. Җомга кичке 8 Тат Муз ТВ. TMTV. TMTV. Бу бит хит-парадтагы җырчылар музыкаль койма концерты. Әлфинә Әсгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсак, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль, Филармония, 297-43-77. Зинера һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 февраль Калинина, 5 балык бистәсе, 6 Биектау, 7 Әтнә, 8 Яшелүздән, 11 Кайбыш, 12 Мамадыш, 13 Менделеевск, 14 Петрәч, 15 февраль Алабуга. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Ландыш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгат Ханбулат Исмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахман, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Уникс, 297-43-77. Сеть магазинов «Изумруд» представляет покупатели ювелирных украшений до 12 января 2018 года становятся участниками розыгрыша настоящего золотого слитка и других ценных ювелирных призов. Подробности организатора мероприятия, о правилах его проведения, количестве призов, сроках, месте и порядке получения на сайте izumrud.su по телефону 518 93 23. Тота радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изге Вәли, Лилия Гыймаддинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фәрит Низамиев, Диля Булат Нигъмәтуллиннар, Риза Синере Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сафин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нәгыймова, Ландыш Нигъмәтҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. TMTV. TMTV.
Окоп ясау, кар атышлы уйнау, тимер аяк, чаңгы, чанада шу. Буларны нәрсә бәйли? Яшьлек тавышы резидентлары бу сорауга җавапны белә. Шимбә көне кичке 7-дә Тат Муз-ТВ каналын кушсагыз, сез дә белерсез. Очрашырбыз. TMTV. Яшиyorlar үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшиге барлап типкәне йөрәк кагышларыны ишетеп, яшиге барлап типкәне йөрәк кагышларыны ишетеп, булгана сулар булгана, бер тынарга булгана, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Икеләнүләрең белән кәефемне төшермә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенемә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенемә. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Жылы аккарлар булып яу өшеттермә салкынада. Салкыны яңгырларны бул сине җанымы тулы ялкынында. Салкыны яңгырларны бул сине җанымы тулы ялкынында. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Без бәхетле дөньяда. Без хитның ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез.
Йолдызлар кабзабыз, актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. Tırmış üzeri
Tireni darya Dulkınları Kağa yarlarga Xuday birgen mehabetti Kirek ahırgaşa saklarga Yalnız işke gişip bulmay Kırmış deryasından ütkende Bəxit yarına jitim diysek Kirek iken biraz tüzerge Gözlerime indi kirip baram Baskışından atlap bilemin Yazmış bizni uçraştırgan işin Bir Xudayga şükür edemin Yalnız işte bulamay Kırmış deryasından ütkende Bəxit yarına jitim diysek Kirek iken biraz tüzerge Biz ötesi alda yollarımız Fayda iken anın ahırı Ey Xudayım bürük yazma bizge Yalğız gümürüdü gazabı Yalnız işke Kırmış deryasından ütkende Bəxit yarına jitim diysek Kirek iken biraz tüzerge Yalnız işke işip bulamay Kırmış deryasından ütkende Bəxit yarına jitim diysek Kirek iken biraz tüzerge Bəxit yarına jitim diysek Kirek iken biraz tüzerge Sen bulganda şırılı küngekeyim sağınamın Uzun kütüge niler jiteyken bu dünyada yaratışıp Gümür tüge seni yaratan gayinlerimde kanatlar Kanatlar, kanatlar yaratan diyor canım nasıl kabatlar Kabatlar, kabatlar seni yaratan gayinlerimde kanatlar Kanatlar, kanatlar yaratan diyor canım nasıl kabatlar Kabatlar, kabatlar Yılmayasın yine kürü bilen
Bizleri biz yazlarının toşkını, kışlarının akıllığı baklığı. Yatı sizden anlaşıp yaşar biz saklap rehabetin sokluğun. Seni yaratkan gayinlerimde kanatlar, kanatlar, kanatlar. Yaratan divin şanın nasıl kabatlar, kabatlar. Seni yaratkan gayinlerimde kanatlar, kanatlar, kanatlar. Yaratan divin şanın nasıl kabatlar, kabatlar, kabatlar. Seni yaratkan gayinlerimde kanatlar, kanatlar, kanatlar. Yaratan divin şanlı nasıl kabatlar, kabatlar, kabatlar. Seni yaratkan gayinlerimde kanatlar, kanatlar, kanatlar. Yaratan divin şanlı nasıl kabatlar, kabatlar, kabatlar. TMTV. 7:00 agentlарын нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, бер максат. Максат сезнең хәерле иртәгез. Уян Татар 7:00 агентлары һәр иртә Татар радиосында. Что такое авторское ателье Елдыс Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Елдыс Мухамедяновой, улица Мамлютова, дом 42, офис 4. Корстон представляет Глеб Самойлов и группа «Матрикс» с хитами Агаты Кристи. 13 января. Встречаем Старый Новый год вместе. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. Илсия Бадретдинова һәм аның төркеме Башкортстанда 31 гыйнвар, Кыргыз Миякә, 1 февраль Уфа. Яңа программа. Без TMTV. Өскен пайынларға Урадым мен ерек сағышын Сағнулардан қайшақсыза көңіл Туған яққа қайтып барышын Тағылар үшін көл бойында өскен Талда сайрар құшлар тауышын Ирек ярасына дәуа ізіләп Яққа қайтып барышым Тағылар үшін көл бойында өскен Талда сайрар құшлар тауышым Ирек ярасына дәуа ізіләп Туған яққа қайтып барышым Yarılar қалған туған яқта Түзәтейм деп яшілік ялығышын Язғышлардан озғыш ізлей Туған яққа қайтып барышын Тағылар үшін көл бойында өскен Талда сайрар құшлар тауышын Ирек ярасына дәуа ізіләп Яққа қайтып барышым Тыңлар үшін көл бойында өскен Талда сайрар құшлар тауышын Ирек ярасына дәуа ізіләп Туған яққа қайтып барышым
Талда сайрар кышлар тавышын Йөрәк ярасына дәва эзләп Туган якка кайтып барышын Тыгылар өчен күл буенда үскән Талда сайрар кышлар тавышын Йөрәк ярасына дәва эзләп Туган якка кайтып барышын Туган якка кайтып барышын Туган якка кайтып барышын Иге. Мода у үземек жиза Безнең ішкі дөньяны аща Синдә модадан артта калма Гөр яңаша киен заманча Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Ай-ай Киен заманча гламур журналда Күңелкәйен күкләргә ышар Ким булмассың һич син косма кызда Бәхтең килеп иңеңнән кышар Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода белән киенә белү Сихри рәхәтлек бирә күзләргә Бөтен дөньялар ямьләнеп китә Шатлык нур өсти хәтта күзләргә Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп
син микән? Уян бәгърем, уян диеп, эндәшүшем син иртән. Безнең иртә без башлана, тәмле чәй һәм кыймактан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите күккәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите күккәннән. Шәүләшеп шәйләр шу, шайрышу көлешу. Рәхәт безгә синең белән, бар шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә, ярамый шул беләсең. Вакыт бер шулларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите күккәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите күккәннән. Бәгърем дисең, җаным дисең, көндә бер матур исем. Сине сөеп һәм яратып, һич туеп булмый дисең. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите күккәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып без күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите күккәннән. Көнебез шулай башлана, бер тәтите күккәннән. Татар блогерлары кемнәр алар? Алар нишли, максатлары нинди? Интернетта ничек популярлашканнар? Татар малай, кызык-мызык, Булат Браво конкурентлармы? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә шоу-без тапшыруында белербез. TMTV. Doğmuştan akşa yaratam, akşa beni yaratmay. Kütmegene tarışsam da derdi yenige de artmay. Elleriler işlep varım kiseye akşa dolmay. Benim bu yallansam da nigedir bayıp bolmay. Bolmayın da bolmagaş, sabahlarda dolmagaş. İçmasam birer alıyan kazanda oturmagaş. Balmayın da bolmagaş, aktanışta dolmagaş. İçmasam birer alıyan zorla çellik bulmagaş. Milyonlar bulsa minde kalganım tabır idim. Kürşilerini utta salap Mercedes alır idim. Zuri'de büyürt salır idim. Dingizge varır idim. Andan kaytkaş hayırga de 100 tenge salır idim. Balmayın da bolmagaş, sabahlarda dolmagaş. İçmesem birer alıyan kazanda oturmagaş. Balmayın da bolmagaş, atlanışta dolmagaş. İçmesem birer alıyan sonra çaynik bulmagaş. Мен әйтәм, әлдә шушы премиягә чакырдылар әле күпме кешенең хыялы име. Да-да.
Ерлерге тумағаш Ичмасам бірер абыям Зор нефтяник болмағаш Eşlep bayı bulsa atta bolar edi akşalı Küpme jigelep tartsa da kiyerge yük şalvarı Akşa deyip şabız yağılgan şıkardayıp Kırmasalar arttan edip boyda bolmay bayıp Bolmayındı bolmağaş Sabalarda dolmağaş İçmesem birer abıyam Bazanda utarmağaş Balmayındı bulmağaş Aktanışta doğmağaş İçmesem birer abıyam Zor načalnik bulmağaş Bulmayındı bulmağaş Deriz jirge doğmağaş Jırlap kına bayıp bolmay Zor abzayan bulmağaş Bulmayındı bulmağaş Deriz jirge doğmağaş Jırlap kına bayıp bolmay Zor abzayan bulmağaş Jırlap kına bayıp bolmay Zor abzayan bulmağaş Isken jilday gümür ütte küye bişuna Vakıtından irte yürek sır birip kuyma Yaşibіз әлі tınmağına Kire günler kile de kitte Yap yaşidik kişe Gitsin günler birişme yürek Yürek yaşdip yaşarga kirek Gitsin günler birişme yürek Yürek yaşdip yaşarga kirek İse jiller ise de ise Jil isken yokka ismedik yat ise binne Kukrekte yürek bitkende yaşibіз әлі Gümürnün bitkin matur мәлі Kile günler kile de kitte Yap yaşidik kişe Gitsin günler birişme yürek Yürek yaşdip yaşarga kirek Байлық түгіл бай болу кісі Нилерің бар өзіңнен сын қалдырып кеттер Жиллерге ұшымаслық болсын төккен күшлерің Алсын жүрді матур ішлерің Кие күннер келеді кетті Яп yaşidik кеше Кетсін күннер бірішме йөрек Yürek yaşdip yaşarga kirek Gitsin günler birişme yürek Yürek yaşdip yaşarga kirek Killede kitte Yap yaşidik kişe Gitsin günler birişme yürek Yürek yaşdip yaşarga kirek Kille günler killede kitte Yap yaşidik kişe Gitsin günler birişme yürek Yürek yaşdip yaşarga kirek
Кетсін күннер берішмайырақ Йөрәк яшьтеді яшарға кирәк ТМТВ. Мыши хозяйничают в вашем доме, портят ваши продукты и даже крысы. Они оставляют после себя отвратительные следы, подвергая опасности здоровье ваших близких. Избавьтесь от них с помощью Pest Repeller. Это настоящий хит среди отпугивающих устройств. Он изгоняет вредителей без использования химических средств. Просто включите его и все. Чтобы избавить ваш дом от более 10 видов вредителей, ему потребуется лишь обычная электрическая розетка. Вы боретесь с муравьями и пауками. Моль портит вашу одежду и нервы. Pest Repeller решит и эту проблему. Pest Repeller излучает электромагнитные импульсы через стандартную электропроводку, которая есть в каждом доме. Инновационное устройство воздействует на вредителей, проникших в ваш дом, и прогоняет их прочь. Он охватывает до 230 квадратных метров. Pest Repeller – это выгодная единовременная покупка на долгие годы. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой. Всего за 999 рублей. Pest Repeller для вашей гостиной, дома, погреба или офиса. Pest Repeller защищает от потенциальных опасностей даже большие производственные помещения. Используйте его на даче. Вы можете оставить прибор включенным на несколько месяцев. Вы будете в безопасности, когда вернетесь обратно. Зеленый сигнал показывает, что вы защищены в течение всей ночи. Pest Repeller безопасен и может быть использован рядом с домашними животными. В холодные месяцы грызуны и насекомые проникают в ваш дом, доставляя вам неприятности. Попрощайтесь с более чем 10 видами вредителей с помощью Pest Repeller. Он работает 24 часа в сутки, все 365 дней в году, без батареек, без дополнительных заправок, без химикатов. За последние 5 лет продано более 1 миллиона штук. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой всего за 999 рублей. Это эффективный прибор против вредителей, охватывающий множество комнат и столько квадратных метров, сколько необходимо. Позвоните прямо сейчас, чтобы как можно быстрее подключить Pest Repeller в вашем доме. Pest Repeller просто необходим, когда нужно защитить жилое помещение от нашествия грызунов и насекомых. Устали от непрошенных гостей? Уникальная технология отпугивания вредителей Pest Repeller позволит вам снова почувствовать себя комфортно. Грызуны портят ваши продукты? Pest Repeller поможет справиться и с этой проблемой и сохранить здоровье вашей семьи. Закажите Pest Repeller и получите скидку 50%. Оригинальный отпугиватель насекомых и грызунов Pest Repeller всего за 999 рублей. Estradamızın yaş yarışları İlmira Dilfan ve Hamrafil Celaliyev konsertlarına daşa. 20 yanvar Şıgırdan, 7 fevral Aktanış, 14 İskelmet, 19 Kazan, 21 Orşa, 18 Mart Şallı, 21 Mart Baybaş. Rahmetiniz. 6+. TMTV. TMTV. Яхшы ират яңа елга чыршысына матур уенчыклар эле. Бик яхшы ират хатынына. Bayram bilen. Hürmetli, kaderli yaratkan izgi milletleşlerimiz. Tuğan yaklarımızı sağınudan,
Soya yılğalar oğa, soya yılğalar oğa, dükkö yarlarga tulur. Ağar idim şul yaklarga, ağar idim şul yaklarga, şişme muңнары bulur. Qaytam әлі әлдермішке, qaytam әлі, şişmege düşem әлі, Hamam seni süyem hamam seni sırrımını şişemeli, sırrımını şişemeli. Su şaşırtı buyuna bustuk, su şaşırtı buyuna bustuk, süydürke buylarında. Dür su tamışılarıday, dür su tamışılarıday, oğlanım süy buylarında. Qaytam әлі әлдермішке, qaytam әлі, şişmege düşem әлі. Rahmet. Hamam seni süyem deyip, sırrımını şişemeli, sırrımını şişemeli. Beyram ansambli jigitlerine alkışlar, kızlar. Hem köyü bilen gina tügül aranjировкасы bilen halkka kirtip kaldırgan muzikantımız Ferit Minglibayev siňa da beyram bilen dostum. Ellerimiz yakıların bizi, ellerimiz yakıların bizi, mühebep üzenleri. Ut yürekli jigitler, ut yürekli jigitler, İngilizsiz güzelleri. Qaytam әлі әлдерmüşke, qaytam әлі, şişmege düşem әлі, şişmege düşem әлі. Aman seni süyem deyip, süyem aman seni deyip, sırrımını şişem әлі, sırrımını şişem әлі, sırrımını şişem әлі, sırrımını şişem әлі. Dürmüşke qaytam әлі, Ellermişke qaytam әлі. TMTV. Иске Яңа ел бәйрәме уңайыннан Татмус ТВ каналыннан бүләк Яңа ел солянкасы концерт залы тапшыруында узган елның хитларын бергә искә төшерик. Җомга кичке 8 Татмус ТВ. TMTV. Seni ölgençe mine sağınırsın. Küz aldından gitme ömürge. Benim suyu yoktu kader bulur. Seni bilen yürür gel birge. Benim suyu yoktu
Muhabbetimizge Tap düşmedi Kirde konmadı Bizning süyü Bizning yaratılar Unuturluğuna bulmadı Sen ölgen şemine sağınırsın Minut sayın mine kedersin Minezlerge deyip dingizlerge Sahırralarga aşık gidersin Minezlerge deyip dingizlerge Sahralarga aşık gidersin Ne bulsa da muhabbetimizge Tap düşmedi kirde konmadı Bizning süyü bizni yaradılar Unuturluğuna bulmadı Sen ölgen şemine sağınırsın Şirdege en yakın köşede Ten ortalarında iserlenir Kavatlarsın benim izimine Ten ortalarında iserlenir Kavatlarsın benim izimine Ne bulsa da muhabbetimizge Tap düşmedi kirde konmadı Bizning süyü bizni yaradılar Unuturluğuna bulmadı bulmadı
бәхет кышым, шатлыгым, куанышым, йөрәгемнән сиңа язган җырларым, юанышым. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Синеме тормышымның фәрештәм яшәешем, Ходай сакласын үзеңне, кадерле якын кешем. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда, сайратып аларымда. TMTV. Җырчылар Нурислам һәм Илсидә Гысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле балык, күркә запеканкасы һәм оригиналь коймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Yazlar şitse olmağaşım törüne okşeşekke. Yazlar şitse olmağaşım törüne okşeşekke. Ortak suyu ilsin biznin bәхетле киләчәккә. Ortak suyu ilsin biznin bәхетле киләчәккә. Olmasa olmasıla olmalары балгына. Olmasa olmasıla olmalары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калганда. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калганда. Olmasa olmasıla olmalары балгына. Olmasa olmasıla olmalары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калганда. Гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калганда. Бит очларың алсы синең алма кебек түгәрәк. Бит очларың алсы синең алма кебек түгәрәк. Йөрәгемә ачып кирдең булдың мәллә күбәләк. Йөрәгемә ачып кирдең булдың мәллә күбәләк. Olmasa olmasıla olmalары балгына. Olmasa olmasıla olmalары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Сине көтеп бәгыркәем керермен күзләремә. Сине көтеп бәгыркәем керермен күзләремә. Сөю утлары кабыздың син минем йөрәгемдә. Сөю утларын кабыздың син минем йөрәгемдә. Olmasa olmasıla olmalары балгына. Olmasa olmasıla olmalары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына.
Söylesem kızgı jilge öpkenirsin Süyülerim söylesem kızgı jilge Süyü yolkanım yandırsan nişik yaşarsın jirde Süyü yolkanım yandırsan nişik yaşarsın jirde olmasa olmasa la olmaları balgana olmasa olmasa la olmaları balgana Ömürlükке suydim seni yanlarımda kalgana Ömürlükke suydim seni yanlarımda kalgana olmasa olmasa la olmaları balgana olmasa olmasa la olmaları balgana Ömürlükke suydim seni yanlarımda kalgana Ömürlükke suydim seni yanlarımda kalgana Ömürlükke suydim bitsin koya gittin Kual indi canı kayıp olmasa olmasa la olmaları balgana olmasa olmasa la olmaları balgana Ömürlükke suydim seni yanlarımda kalgana Ömürlükke suydim seni yanlarımda kalgana Ömürlükke suydim seni yanlarımda kalgana Ömürlükke suydim şu an yanlarımda kalgana TMTV Окоп ясау, кар атышлы уйнау, тимер аяк, шаңғы, шанада шу. Буларны нәрсә бәйли? Яшьлек тавышы резидентлары бу сорауга җавапны белә. Шимбә көне кичке 7дә Тат Муз-ТВ каналын кушсагыз, сез дә белерсез. Очрашырбыз. TMTV TMTV Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 1дә һәм кичке 7дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10да. Hotline. Зинера һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 февраль Калинина, 5 балык бистәсе, 6 Биектау, 7 Әтнә, 8 Яшелүзән, 11 Кайбыш, 12 Мамадыш, 13 Менделец, 14 Петрәч, 15 февраль Алабуга. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Лануш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Исмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчәнтаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Зарипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. Корстон представляет легендарная группа Nautilus Pompilius с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV Ayrılığımız sağ bul deydin mine Bu uçraşu soңғы mərtəbə Yılışanın bizning yollarımız Ayrılır diye irtəgə Aşığısın canım, yalvarışasın Yoğaltığı jingel tabudan Qutqarırğa kirek мәхәббәтне Сөйіп кетсе қайтмас яңадан Сенің күзләр ташлап китмәдиләр Үзең миңа сау бул дисәң дә Мин ышанмыйм синең сүзләреңә Әллә ниләр дия әйтсәң дә
Aşığısın canım, yalnızsın. Yuvaltılar jingel kabuldan. Kutkarırga kirek мәхәббәтне. Сөйүп китсә кайтмас яңадан. Ашыгасың җаным, ялгышасың. Югалтуы җиңел табудан. Коткарырга кирәк мәхәббәтне. Сөйүп китсә кайтмас яңадан. Мин ышанам бар күзләреңә. Күзләр бит ул сөйли дөресен. Бар да яхшы булыр тигәлегә. Язмыш безне сынай күрәсен. Ашыгасың җаным, ялгышасың. Югалтуы җиңел табудан. Коткарырга кирәк мәхәббәтне. Сөйүп китсә кайтмас яңадан. Коткарырга кирәк мәхәббәтне. Сөйүп китсә кайтмас яңадан. Тормышның матур якларын күреп, булганнан канәгать булып, нинди матур кыш, нинди матур дөньясы дип яшигәле җәмәгать. Дуслар, шуны истә тотыгыз. Яңа ел бер нәрсәне дә үзгәртмәячәк. Үзебезгә үзгәрергә кирәк. Бәйрәм белән бәхетле булыгыз. Жетіміш шақырым жерден келедік біз. Уақалы фақның табылған шағы. Туғандарының сағынған шағы. Туғандарының сағынған шағы. Уақалы фақның табылған шағы. Туғандарының сағынған шағы.
kalbinde sanduğa. Ulan yaktan yırakta da dostlar uçrattım, lakin yaşlık dostum kalgan bilime aytım. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım, bütün şiddet öyle min seni de taptım. Güzel tuğan yağım, yemli tuğan yağım, bütün şiddet öyle min seni de taptım. Tuğan yağım, tuğan yağım. Үтме қарасам да қарап туймайым Иділ бойы қайынарына Алар жетекләшіп яланаяк Шыға түслі иділ ярына Мен яратам сізді қардашләріні Hürmet etken kebik yaratam Şuna göre sizge bağışlangan Yürek jırlarımla yavartam Men yaratam sizni kardeşlerini Hürmet etken kebik yaratam Şuna göre sizge bağışlangan Yürek jırlarımla yavartam Jeyli bağa yazgı taşkınlar giyse taşkınlar gibi şallaşır avılımda yeşiller üse Tuğan avlım benim karşımda Ey gönlüm haman omdılaşımda Tuğan avlım benim karşımda Ey gönlüm haman omdılaşımda Tatar jırı jitsin gazırga Ey gönül haman omdasın şunda Gönül haman omdasın şunda TMTV. Qaysi jırşığa seyahat etmişsin? Qaysısına mantı? Qaysısına tevlikte 24 saatine bulu uşamın. Onlarını bütünlüğe olmamazsın. Lakin men Liliya Hayrulina barısını da anlatırmın. Pençişembe günü kişke çidide ışıratırmız. Kütem! TMTV.
senin bilen beylende. Seni şıratkan günden minem tırmış Ekiyet dünyasına eğlendi. Hayalımda yürken sultanım sen. Sen bitmeyene yazmış bu lege. Tırmışımda nurga kumgen üçün Üzülüp süyen bağrım meni sine. Hayalımda yürken sultanım sen. Sen bitmeyene yazmış bu lege. Tırmışımda nurga kumgen üçün Üzülüp süyen bağrım meni sine. Üzülüp süyen bağrım meni sine. Elle yağmur tamşısı mı? Elle göz yaşım iken Kırfı ışıların asilim Zübercet taşınırge Yakın kilisen gözlerine Milyonlarım asmike Şiir şarık gibi Gire gire eğlenip dursam iken Elle sağış, elle şatlı Görüfügün eline gel Mehkabet tebestuna Elle bir gün iken Yakın kilisen gözlerine Milyonlarım asmike Şiir şarık gibi Gire gire eğlenip dursam iken Yakın kilisen gözlerine Milyonlarım asmike Şiir şarık gibi Gire gire eğlenip dursam iken Görüsü kışların asilin zibercetlerini gen Taşta tügelerle Kışkıra kıyaş miken Yakın kilisen gözlerine Milyonlarım asmike Şiir şarık bebek Gire gire eğlenip kırsam iken Hele sarış, hele şatlı Görüfügün eline gel Mehkabet tebestuna Elle bir gün iken Yakın gülesen gözlerine Milyonlarım asmike Şarık göbek gire gire eğlenip dursam iken Yakın girsen gözlerine Cir şarık göbek gire gire eğlenip dursam iken Cir şarık göbek gire gire eğlenip dursam iken Eğlenip dursam iken Eğlenip dursam iken Eğlenip dursam iken TMTV. Внимание! Горячие скидки в холодный период. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Закажите восхитительную коллекцию постельного белья «Аморе»
по специальной цене от 1999 рублей. Струящиеся богатства коллекции Аморе привнесут в вашу спальню удивительную атмосферу изысканных дворцовых спален эпохи Возрождения. Просто выберите вариант, который вам больше всего подходит. Аморе белый, изысканная элегантность, выбор поистине утонченных натур, стремящихся к совершенству. Аморе шоколад, сладострастная таинственность, подходит для людей романтичных и страстных. Аморе золото, таинство прекрасного, глубокие насыщенные цвета и панно с мотивами эпохи Ренессанса подарят вам особое королевское наслаждение. Мои друзья, зная мою слабость в классике, они мне подарили тюль Аморе. У меня вот теневая сторона, солнце, если бывает там, например, только до обеда, то с этими шторами такое впечатление, что озаряется все солнце чудесным золотым цветом, создает настроение. Потом я по телевизору увидела ролик постельного белья. Я была безумно счастлива, думаю, господи, ну надо же. Как будто меня услышали. Там предложили 3 варианта. Белый, шоколадный и золотистый. Ну, конечно, я выбрала золотистый. Подберите к любой коллекции Аморе прозрачный нижнейший тюль и шторы, которые гармонично дополнят ваш новый интерьер. Утонченная нежность ткани и роскошь орнамента постельного белья подарят вам незабываемые минуты блаженства. В коллекции Аморе используется искусственный шелк нового поколения. В отличие от натурального шелка, он практически не мнется. К тому же это белье удерживает прохладу. После стирки ткань остается такой же гладкой и нежной, а краски остаются яркими в течение многих лет. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Постельный комплект Аморе – это эксклюзивное решение. Комплект Аморе – это просто чудесное приобретение. Просто королевский подарок. По вашему желанию мы дополним ваш комплект элегантным покрывалом, шторами и тюлем, скатертью или легким воздушным халатом в тон вашей коллекции. Просто выберите вариант, который вам больше всего подходит. Восхитительная коллекция Аморе станет вашей сегодня по привлекательной цене от 1999 рублей. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Это предложение ограничено. Звоните прямо сейчас. TMTV. Yok deyden kağılma, күңелің қылына. Ешіклері түзім соң үйрек бейт сағына. Ялымайып күлуен, сүйкімілі бұл күзен. Күзі бақтың, тұп-тұр үйрегіме сүйуғын. Қазірінде үз-үзіме таба алмаймын. Күзі бақтың, тұп-тұр үйрегіме сүйуғын. Қазірінде мен бетіңдің махаббатын қылып. Сені мені өзіңе қараттың, яраттың. Мен сеңа сүйгенім, үзіліп жараттым. Яғымлы қарашың, шуалта ойларың. Күзі бақтың, тұп-тұр үйрегіме сүйуғын. Қазірінде үз-үзіме таба алмаймын. Күзі бақтың, тұп-тұр үйрегіме сүйуғын. Қазірінде мен бет сенің махаббатын қылып. Шулай білесіздер? Алып қал жаным, көңілде сақланып мәңгіге. Гүллердей сүюін әйленген бейлемге. Махаббатын ұғын, хислерде яндырды. Түзі баттың, тұп-тұр үйрегіме сүйуғын. Қазір
Tüze battı tuttur yüreğime suyuğu Hazirinde senin makabetin kağı Hazirinde min senin makabetin kağı Yalgışlar bular, yollar gül varmar Tigiz akmay her şakta yılga Sukmaktan uzan, yollarda tuzan Sıkırap yılı yürek şu zaman Düzmişe bulmay, kimler sınalmay Sınavlarsız bu, durmuş varmay Her günün temin, dünyanın yemin O anlap nıgırak, el yaşımın Yırak oralar, her bir yaralar Düzelmez bit yaşar gülalar Gözlerden gitmey, sözlerim jitmey Yürekkeyin işlerge bilmey Düzmişe bulmay, kimler sınalmay Sınavlarsız bu, durmuş varmay Her günün temin, dünyanın yemin O anlap nıgırak, el yaşımın Sukmaklar boyla, uğramlar uğrak Uzып барам яшілікіні ойлап Урамнар тұптын, жүрегім көпкін Йылғаларда ойнайдыр дұлкын Түзмеше болмай, кімдер сыналмай Сынауларсыз бұл, тұрмыш бармай Her günün temin, dünyanın yemin O anlap nıgırak, el yaşımın Düzmişe bulmay, kenler sınalmay Sınavlarsız bu, durmuş varmay Her günün temin, dünyanın yemin O anlap nıgırak, el yaşımın O anlap nıgırak, el yaşımın El yaşarmın Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш.
Süyü köpüründe yalgızım min İske olam her bir mizgilni Qabatlanmasalar hiçbir vakit Sen ötürdün minim kiselerine Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng uramdan Karlar yava yaşlı gözüme Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng uramdan Karlar yava yaşlı gözüme Yazmış birgen en zor bölek idin Şın yürekten seni yarattım Ayrılışın gazabından yadıp Jırım bilen könlüm yuvattım Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng uramdan Karlar yava yaşlı gözüme Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng uramdan Karlar yava yaşlı gözüme Sündü sina bulgan şaşkın hisler Süyü biz kökten katire Barlık hüpkem yaşım bilen tama Yatıp kalamın su gözlerde Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng uramdan Karlar yava yaşlı gözüme Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba otlayım keng uramdan Karlar yava yaşlı gözüme Kışka taba otlayım keng uramdan Karlar yava yaşlı gözüme Karlar yava yaşlı gözüme Xatirimde irke sobi şağım Köşelinlerini koşuım Senden yoklav izlep gelgenlerim Bar dünyaga aşık saşuım Bala şağım yıllar ağımında Jiller kebek sizilimi uzadı Senin yanda min xomanda sabay Etkeyim senin belekey kızım Sen özünde sabay köngülle bit Şeşlerine şollar kirse de Balam deyip tatlı kuşten eşin Yürütesin mi xoman kısende Balaşağım yıllar ağımında Jiller kebek sizi
hazır indi nasip onu kısıyerge bala şağım yıllar ağımında jiller kibik sizilmi uzdı senin yanda min hamanda sabay etikeyim senin belekey kızım bala şağım yıllar ağımında jiller kibik sizilmi uzdı senin yanda min hamanda sabay etikeyim senin belekey kızım etikeyim senin belekey kızım Иң тәмле оливьені менің әне ясты. Ләкин тұрмыш иптәшіме ана айтмағыз, яме? Яңа ел белән, дуслар. TMTV. Айваз Садыров, Гүлназ Сәфәрова, Әбри Хәбриев, Айсылу Лерон, Алмаз Гыйлметдинов, Ләйсән Таишева, Рамил Шәрәфиев, Ленар Гыйләҗев, Назлыгөл Сынгатова, Гаяз Гайсин, Гүзәл Зияддинова, Райнур Шакиров, Лилия, Байбулат, Айгөл Нәҗипова, Фәннур Фатыйхов. Без төрлечә уйлыйбыз, төрлечә сөйлибез, ләкин без барыбыз да Татар радиосы. Татар радиосы. Татар телле радиостанцияләр арасында беренче 105 FM. Безне кушыгыз, кушылыгыз. Татар радиосы. Яхшы кәеф бездән башлана. Бу бит хит парадтагы җырчылар. Музыкаль койма концерты. Әлфин Әзгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль, Филармония, 297-40-77. Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нимәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. TMTV. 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 Дуслар, хәзер сезгә теләгән иң яхшы теләкләрне исегезгә төшерегез. Төшердегезме? Шулар барысы да сезгә. Юк, рәхмәтләр кирәкми. Яңа ел белән.
Aşık buldum buğay Sımırtebe yürek yanar gök Sinen gene nazlı mehabetin Canlarıma şifa tavar gök Sımırtebe Sınğı tuktalışta mehabbetim Sina tuktaldı Sine kurgeç gene yüreğimde Sımırtebe guya utaldı Sımırtebe Sınğı tuktalışta mehabbetim Sina tuktaldı Sine kurgeç gene yüreğimde Sımırtebe guya utaldı Соңғы тапқыр ғашық болуымны Сені көргәч күнә аңладым Тик соңғысы болсын инде диеп Мәхәббәтім шулай сайладым Соң мәртәбә соңғы тукталышта Мәхәббәтім сиңа тукталды Сені күргәч күнә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Sımırtebe Sınğı tuktalışta mehabbetim Sina tuktaldı Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә Соң мәртәбә татлы хисләр белән Янсын безнең йөрәк көймичә Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә гүя уталды TMTV Татар блогерлары кемнәр алар? Алар нишли, максатлары нинди? Интернетта ничек популярлашканнар? Татар малай, кызык-мызык, Булат Браво конкурентлармы? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә шоу-без тапшыруында белербез. TMTV Күпме көттек бу бәхетле көне Бергә каршыларбыз алсу таңнарны Алсу таңнарны Без
тошымда. Kadirli balam. Bar anay. Terezeden küzünü almışsın bir tanayım. Bar bir sek dışka çık. Bar yakşı balam bar. Üstüp jitkenni yora, bugün bizde gırlep tuy bara. Matur üsteller kırılgan, dostuganlar jiyla. Birbirine sirle küzlere, nurday balkı yüzlere. Bünellerin jilikini dire, eşe süzlere. Üstümesin parının birge bulsunlar. İki yürek iki yar, ikisi de karşıklar. Derdler biri balda kiyip kanatlanıp uçtular. İki yürek iki yar, ikisi de karşıklar. Derdler biri balda kiyip kanatlanıp uçtular. Yüzükler bara çıkkan edim bir çiberki sizlerge. Merhametli şaşağı yıldızlarının balkuı. İki yürek parçalı irten tanlar atığı. Birbirine sirli gözleri, nurday balkı yüzleri. Ümillerine jilkindire, eşi süzüleri. Sevmesin parmağın birge bulsunlar. İki yürek iki yar, ikisi de karşıklar. Derdler biri balda kiyip kanatlanıp uçtular. İki yürek iki yar, ikisi de karşıklar. Derdler biri balda kiyip kanatlanıp uçtular. Dostlar tuğanlar şen elden katlılar. Tırmışlarında gel bulsan ak yollar. Şunday maturlar, ikisi de aşıklar. Kız değmesin parmağın birge bulsunlar. İki yürek iki
düşkən əllərində yoxlar sözümüz. Özləp yürüyüm tanış bulunlardan, birgə yoqqan uşaq urunlarım. Yüreğimdə dirli uşaq bulub, sen qabızğan suyu suygan yarım. Ayrıldı yollar kim gayipli, əllərində yazmış üzümü. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, әлләрендә яклар сүземез. Bir artlı yıllar ötseler de yaşım senin varlığını tıyıp, yüreğimden nazlı isemini yok bir kimde ola olmaz şu yıl. Ayrıldı yıllar kim gayipli, ellerinde yazmış üzümü. Düşkən əllərində yoxlar sözümüz. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, əllərində yoxlar sözümüz. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, әлләрендә яклар сүземез. Әлләрендә яклар сүземез. TMTV. Qaysi җырчыга сәяхәт итү өчен? Кайсысына мантый? Кайсысына тәүлектә 24 сәгать кенә булу ошамый. Аларны бөтенләй аңламассың. Ләкин мин Лилия Хайруллина барысын да аңлатырмын. Пәнҗешәмбе көнне кичке 7-дә очрашырбыз. Көтәм! TMTV. Күңелем назады, ай гүя нусиба су yüzlerin. Сагышка бирешмә, һич юкка көнләшмә, мин бит сөям сине генә. Al, nefis күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сир иңгезендә кал, көтәбез ufukta бәхет көннәрен. Al, nefis күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сир иңгезендә кал, көтәбез ufukta бәхет көннәрен.
Uzak geç alkışlar Unix. Hoppa! Al nefis көңіліңе сал менің тисіңа деген ихлас хисләрем Қал сыйыр еңгізінде қал көтә біздің ұфықта бәхет күннәрен Ал нәфис көңіліңе сал менің тисіңа деген ихлас хисләрем Қал сыйыр еңгізінде қал көтә біздің ұфықта бәхет күннәрен Қал сыйыр еңгізінде қал көтә біздің ұфықта бәхет күннәрен TMTV Эстрадыбыздың яз жырчылары Илмира Дилфанова һәм Рафил Җәләлиев концертларына дәшә. 20 гыйнвар Шыгырдан, 7 февраль Актаныш, 14 Искәлмәт, 19 Казан, 21 Арча, 18 март Чаллы, 21 март Байбыш. Рәхмәт итегез. 6+. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Лануш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Хисмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчәнтаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. Ничегенде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. TMTV Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. Яңгыр яуайды көзге кичтә, мин очраттым сине кадерлем, сулы чәчең моңсу карашыңны, бүгенге дә яшык хәтерлим. Шул мизгелдән минем йөрәк яусыз бирелде тик сиңа әсиргә. Синең мәхәббәтсез суларман дип, секунд сайын күңел ачына. Синең өчен туганмын мин дөньяга, синең өчен күктә йолдыз атыла. Синең өчен, синең өчен, синең өчен. Син булганга кояш яктырта көндә, син булганга ай йолдызлар бар төндә. Син булганга, син булганга, син булганга. Сине яулар өчен җыеп бирәм, җир шарының мең төргелләрен. Җил булармын синең назлар өчен, синең өчен яшәп үләрмен. Таңнарның кабул ит алсулыгын, зәңгәрлеген чиксез дарьяның. Бар галәмнең йолдызларын алып, чибәргәем сиңа барамын. Синең өчен туганмын мин дөнья,
için kökte yıldız atıla. Senin için, senin için, senin için. Sen bulganга koyaş yaktır takında. Sen bulganga ay yıldızlar var tında. Sen bulganga, seni bulganга. Senin için kökte yıldız atıla. Senin için, senin için, senin için. Sen bulganга koyaş yaktır takında. Sen bulganga ay yıldızlar var tında. Sen bulganга, seni bulganга. Sen bulganга. Балам Кыш бабайга хат язганда үзенә компьютер, әнисенә шуба сораган. Кыш бабай шак каккан. Әйдәгез әле, дуслар, Кыш бабайларга түземлек телик. Yaşıyorlar özüne tine bulmağanı iş itip. Yaşıka parlap tepikeni yürek kağışlarını işitip. Yaşıka parlap tepikeni yürek kağışlarını işitip. Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana. Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlama. Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama. Mina seni var, sina mini var bu zürde kıt dünyada. Yotlar adaştırıp qarar seni yotlarga qarama. Yot kuzileri qaraşları kirmesinler oraga. Yot kuzileri qaraşları kirmesinler oraga. Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana. Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlama. Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama. Mina seni var, sina mini var bu zürde kıt dünyada. İkilenülerin bilen keyfini düşürme. Bugün yaratılıp yaşık bulganlarga ukinme. Bugün yaratılıp yaşık bulganlarga ukinme. Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana. Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlama. Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama. Mina seni var, sina mini var bu zürde kıt dünyada.
bolup yağı üşüttürme salkınıda. Salkını yangırlarını bu seni canımı tuğlu yolkınıda. Salkını yangırlarını bu seni canımı tuğlu yolkınıda. Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana. Yaratıkanlar bir gelene yaratıkanlar sızlana. Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama. Mina seni bar sina mini bar bu zürdehir dünyada. Mina seni bar sina mini bar bu zürdehir dünyada. Mina seni bar sina mini bar bu zürdehir dünyada. Biz de hedeli dünyada. Жырла Оки. Кызыклы уеннар, талантлы уенчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. ТМТВ телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. Günde şunla nurlu yüzler Dünyanı gözlerin Gelsine yürüyüp güzlep duruşular Tapsam cidden sina direm bir güzler Görüp dünyanı gözlerin Gelsine yürüyüp güzlep duruşular Tapsam cidden sina direm bir güzler Kulak! Sina direm bir güzler Görüp duyanı güzlerin Gelsine yürüyüp güzlep duruşular Tapsam жерден sina direm bir güzler Dostlar, hazır tağın proygırış bulaşağa tәгіз Қоларыңызды көтереміз һәм шарық бию бейбіз Әзірігізме? 1, 2, 3 Sina direm bir güzler Birge! Görüp duyanı güzlerin Gelsine yeri güzlep duruşular Tapsam жерден sina direm bir güzler Görüp duyanı güzlerin Gelsine yeri güzlep duruşular Tapsam жерден sina direm bir güzler TMTV Иске Яңа ел бәйрәме уңайыннан Татмус ТВ каналыннан бүләк Яңа ел солянкасы концерт залы тапшыруында. Узган елның хитларын бергә искә төшерик. Җомга кичке 8 Татмус ТВ. TMTV Элек башка идең, шешке бирәйдең, сием дип хатлар яза идең. Хәзер ник үзгәрдең, кайда вәгъдәләрең, матур сүзләр сөйләп йөрүләрең. Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS? Көндә йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS?
Қадірлесең жаным, бәхетлі шақларыны, сезмей қалайдық таң атқаны. Вақыт узған сайын, шәшке құят ажын, әлі енді ұныттың мен барын. Күнде йықламын бір түнде, неге сенен yok bir xəbərdə. Siyuqatı kütəm düzümsüz, neге yazmısın bir SMS. Күнде йықламын bir түнде, неге сенен yok bir xəbərdə. Siyuqatı kütəm düzümsüz, neге yazmısın bir SMS. Hop! Yaz mина, оқырмын тыңғына, Йөрәк жауап көтә салмақына. Тик булсын сүзләрең, шын күңел хисләрең, Сағынып көтәм очрашу мизгелен. Күнде йықламын бір түнде, Неге синнән юк бір хәбәрдә. Сөюгатты көтәм күземсез, Неге язмыйсың бір SMS. Әйдәгез бергә. Күнде йықламын бір түнде, Неге синнән юк бір хәбәрдә. Сөюгатты көтәм күземсез, Неге язмыйсың бір SMS. Сөюгатты көтәм күземсез, Неге язмыйсың бір SMS. Неге язмыйсың бір SMS. Хоп! TMTV. Зинер һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 февраль Калинина, 5 Балык бистәсе, 6 Биектау, 7 Әтнә, 8 Яшелүзән, 11 Кайбыш, 12 Мамадыш, 13 Менделец, 14 Петрач, 15 февраль Алабуга. Корстон представляет Глеб Самойлов и группа «Матрикс» с хитами Агаты Кристи. 13 января. Встречаем Старый Новый год вместе. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Dünyaygın tarttın yalı kurmuşer, Sine jingilip ağır arbağa, Bizning üçün näti örnek buldun. İki ulun, iki balana. Rahmet sinati şan eritip üsterdegisiz adaşmazqa turmuş yollarında akıl bilen güç birdegisiz. Yıkıların küp kolğanıdır. Biz üskende enkey bağırın. Bizning şirat hazır bu turmuşda. Hürmetlerge enkey qadirin. Rahmetani rahmet sinati görmeyince üstteki davam etti bu
Күшті сізде болған Яқшы сыйфат Намус туғырылық Кетірме бізде Сізінің езге Кешті қызылық Рахмет әмин Рахмет сізге Тегіз матур Ғымыр етігіз Біз оларын Үшін бұл дүнияда Ең қадірлі кіші екігіз Ең қадірлі кіші екігіз Güçlü alkışlar bilen. Мәхәббәт һәм сөю бакчасында сөйгәннәргә генә урын бар. Алар өчен гөлләр чәчәк ата, алар дип күңел шатлана. Шын ярату белән янган кеше, шит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын мәхәббәт килә тик бер тапкыр, вакытларның бер кадерен. Яратканнар әйтсен сөю сүзен, мин яратам сине кадерле. Шын ярату белән янган кеше, шит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шундый сүзләр белән генә тормыш матур тигез буладыр кебек. Минем өчен бу дөньяда иркәм, кадерлерәк кеше юк кебек. Шын ярату белән янган кеше, шит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын ярату белән янган кеше, шит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын ярату. Hislәргә бирелә идем мин
Ellerge ureleydim min Urelip kuyularım şitmezlik Ellerge ureleydim min Kuplerinin anadılı hislerin Rahimsiz yazmışlar şiklegen Yürekinin sırların şişergen Nigadır koyuluk jitmegen Yürekinin sırların şişergen Aşkınıday kaynadı hislerin Davullar duladı üzerinde Şitmedi kıyılı şitmedi Sulasıl şeşekini zergen Şitmedi Şitmedi sulasıl şeşekini zergen Şulasıl şeşekini zergen Yıl başında яңа yılga әле вакыт күп кебек иде. Ләкин көннәрдән бер көнне уянып киттем, календарда 31 декабрь. Яңа ел белән, дуслар! Barda qala Orttan iyeri barmı Ömür üte her qaysısın Bir emlep sanı Mileş şımık balan qala Bayın qala uturıp Hüytüründe qala yüke Başın eğip yuksınıp Yalgışlardan saklana kür Keşiligini yoğaltma Ömürler bittiz uzak Alda cevap unutma Jırlanmağan jırlar qala suygan yarlarda So'nggi tapqir ko'z yosh quyib Sovuqlashgan tollarda Yalg'ishlardan saqlana kur Kashiligingni yo'qotma Ömürler bittiz
Cevap unutma. Kuşlar sayrağıda kala, çişme ağaçları da, sihri tanlar sirli kişiler, şatlık sağışları da, yalgışlardan saklana kür, keşiliğini yoğaltma. Ömürler bitmektiz uzak, alda cevap unutma. Yalgışlardan saklana kür, keşiliğini yoğaltma. Ömürler bitmektiz uzak, alda cevap unutma. Alda cevap unutma. TMTV. Мыши хозяйничают в вашем доме, портят ваши продукты и даже крысы. Они оставляют после себя отвратительные следы, подвергая опасности здоровье ваших близких. Избавьтесь от них с помощью Pest Repeller. Это настоящий хит среди отпугивающих устройств. Он изгоняет вредителей без использования химических средств. Просто включите его и все. Чтобы избавить ваш дом от более 10 видов вредителей, ему потребуется лишь обычная электрическая розетка. Вы боретесь с муравьями и пауками. Моль портит вашу одежду и нервы. Pest Repeller решит и эту проблему. Pest Repeller излучает электромагнитные импульсы через стандартную электропроводку, которая есть в каждом доме. Инновационное устройство воздействует на вредителей, проникших в ваш дом, и прогоняет их прочь. Он охватывает до 230 квадратных метров. Pest Repeller – это выгодная единовременная покупка на долгие годы. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой. Всего за 999 рублей. Pest Repeller для вашей гостиной, дома, погреба или офиса. Pest Repeller защищает от потенциальных опасностей даже большие производственные помещения. Используйте его на даче. Вы можете оставить прибор включенным на несколько месяцев. Вы будете в безопасности, когда вернетесь обратно. Зеленый сигнал показывает, что вы защищены в течение всей ночи. Pest Repeller безопасен и может быть использован рядом с домашними животными. В холодные месяцы грызуны и насекомые проникают в ваш дом, доставляя вам неприятности. Попрощайтесь с более чем 10 видами вредителей с помощью Pest Repeller. Он работает 24 часа в сутки, все 365 дней в году, без батареек, без дополнительных заправок, без химикатов. За последние 5 лет продано более 1 миллиона штук. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой всего за 999 рублей. Это эффективный прибор против вредителей, охватывающий множество комнат и столько квадратных метров, сколько необходимо. Позвоните прямо сейчас, чтобы как можно быстрее подключить Pest Repeller в вашем доме. Pest Repeller просто необходим, когда нужно защитить жилое помещение от нашествия грызунов и насекомых. Устали от непрошенных гостей? Уникальная технология отпугивания вредителей Pest Repeller позволит вам снова почувствовать себя комфортно. Грызуны портят ваши продукты? Pest Repeller поможет справиться и с этой проблемой и сохранить здоровье вашей семьи. Закажите Pest Repeller и получите скидку 50%. Оригинальный отпугиватель насекомых и грызунов Pest Repeller всего за 999 рублей. TMTV.
MTV. Төскә булган, эшкә уңган, заманнан арта калмыйм. Иргә ярап булала ул, кайнана кырын карый. Кайнана килеле йортта, уйный качак бураннан. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Кайнана килеле йортта, уйный качак бураннар. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Хатын кыз кәефе күнігә, мәң түрлегә түрләнә. Шығырдан шығар шақлар бар, сабырлық бер ирләргә. Бір сөз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйнаптан. Нихәл кияү дигән булып, яшы килә кунакка. Бір сөз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйнаптан. Нихәл кияү дигән булып, яшы килә кунакка. Минем әни булган, ул бит иләдә китәр. Килгән шакта сабыр бетә, китүен көтә. Мин дә кайнана теленә, түзә бит сабыр гына. Ул бит көндә килеп йөрмәй, тик ята авылындан. Шынга алмагыз бу җырны, шаярдык көлдек кенән. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенән. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенән. Эх, тёщам, Дип кенән. MTV. Окоп ясау, кар атышлы уйнау, тимер аяк, чаңгы, чанада шу. Буларны нәрсә бәйли? Яшьлек Тавыш резидентлары бу сорауга җавапны белә. Шимбә көне кичке 7-дә Тат Муз ТВ каналын кушсагыз, сез дә белерсез. Очрашырбыз. MTV. Кеше сөзіне бәгірім қарадым, кімінер сиңа серін сөйлейлер. Кімінер синен күзлеріңе қарап, unut onu unut bilirler.
аны unut deydiler. Nige turmuş bulay gazaplıysan, gazaplıysan edem bolasın. Berevlerle alışeşeke küme, berevlerini utka solasın. Berevlerle alışeşeke küme, berevlerle utka solasın. Havalardan ışıkan hakuşlarla Kavrilarını jiler ayırar. Berberimizge öpkeleşmeyirken Tırmış kuşa yazmış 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 ayırar. Tırmış kuşa yazmış ayırar. Tırmış kuşa yazmış ayırar. TMTV. Татар блогерлары кемнәр алар? Алар нишли, максатлары нинди? Интернетта ничек популярлашканнар? Татар малай, кызык-мызык, Булат Браво, конкурентлармы? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә шоу-без тапшыруында белербез. TMTV. Исәнме бей, нишләп торасы? Evet günel oğlum. Aline'ni kütüp duraydım. Алина кайтамыни? Aline kayda. Aline. Ой, рәхмәт әби, рәхмәт бик зур, яма, сау бул. Давай кызык итәбез. Әйдә теге бала чактагы кебек аны карга әзрәк батырып алабыз, Жайылған күнімізде, йылмаю yüzүбүздө, әттиенни отырасыз, ем биреп түребізде. Рәхмәт әттиенни дейбіз, туған жанлы итім бізні үстіргенлеріңізге. Әйе шол, шулай шол, үстіргенлеріңізге. Әйе шол, шулай шол, үстіргенлеріңізге. Қиыныда шыдамнарбыз, қойғыда сыналғанбыз. Әр бірібіз туған үшін үллерлік туғандарбыз. Апа сіңіл үнне абый, бірсінен бірсі шәпшаны. Қоя қойсаң да ярай. Әйе шол, шулай шол, қоя қойсаң
кеткен бізде туғанлашып өткенбіз жесіне жеңге келін күйеу бірге ғұмыр өте туғанлашып өткенбіз әйе шулай туғанлашып өткенбіз әйе шулай туғанлашып өткенбіз ту керек бәхетлер болсын ту керек үстеллердей кем хур болмайық башқалардан болайық әлі кімдердей көрші кірі дос еш көрі дос дұшман араларында болайық әлі кімдердей әйе шулай болайық әлі кімдердей әйе шулай болайық әлі кімдердей әйе шулай тоя минем галошым Eyde kızım sırlaşıyık Demne bolsun bəlişim Boluyuq әлі kімдердей Boluyuq әлі kімdердей Тәмле шей һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәтитер үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер тәтитер үпкәннән Шатыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең Вакыты як бер шулларыңны калдыр дисең көләсең Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер тәтитер үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер тәтитер үпкәннән Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк Гомер юлыннан атларга миңа бары сине кирәк Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер тәтитер үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер тәтитер үпкәннән Көнебез шулай башлана бер тәтитер үпкәннән TMTV
Татлы, тәмле, сый-нигъмәтле Сады хәләл кафесі. Күңелгә рәхәт мөхитле аның якты заллары. Тантаналы никах, туган көннәр гөрле бузар биредә. Шалтыратып заказ бирсәң, хәләл ризык өеңдә. Сады хәләл кафесі. Гвардия урамы 54, телефон 240 29 80. TMTV. TMTV. Иске Яңа ел бәйрәме уңайыннан Татмус ТВ каналыннан бүләк Яңа ел солянкасы концерт залы тапшыруында. Узган елның хитларын бергә искә төшерик. Җомга кичке 8 Татмус ТВ. TMTV. Hislerinni ko'ngilin yaratsa Düzümsiz Bir mezgilday qisqa g'umrlarni Sevmi yashawlaring negisiz Aldama jonimni, aldama yurakni Doyasin bitsiyib, siyib, siyib Tepkinim menda, xatolamam jonim Senigina siyib, siyib, siyib Yasharman, senigina siyarman Senigina siyarman Siyarman, senigina siyarman Senigina siyarman Beyleming o suyu hislaringni Dağışı yürek yarasın Ko'ngilingda bo'lgan muhabbating bor tek sir bo'lib qolmasin Aldama jonimni, aldama yurakni Doyasin bitsiyib, siyib, siyib Tepkinim menda, xatolamam jonim Senigina siyib, siyib, siyib Yasharman, senigina siyarman Senigina siyarman Siyarman, senigina siyarman Senigina Aldama yürekli Doyasin bitsiyib, siyib, siyib Tepkinim menda Xatolamam jonim Senigina siyib, siyib, siyib Yasharman, senigina siyarman Senigina siyarman Siyarman, senigina siyarman Senigina siyarman Yasharman, senigina siyarman Senigina siyarman Siyarman, senigina siyarman Senigina Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. Илгә.
Яңа шыққан модельлер ничек шәп. Мода, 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 булмый модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер ничек шәп. Ай-ай, киен заманча гламур журналда. Күңелкәйін күкілерге ұшар. Кем болмассың хич, сен қосна қызда. Бәхтің келіп иңіңнен құшар. Мода, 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 булмый модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер ничек шәп. Мода, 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 булмый модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер ничек шәп. Мода белән киенә белү сихри рәхәтлек бирә күзләргә. Бөтен дөньялар ямьләнеп китә. Шатлык нур өсти хәтта күзләргә. Мода, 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 булмый модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер ничек шәп. Мода, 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 булмый модасыз яшәп. Яңа шыққан модельлер ничек шәп. Шәп. Мода, мода, мода. TMTV. Жырла Оки. Қызыклы уйыннар, талантлы уйынчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. TMTV телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. TMTV. Мөселман йолалары буенча туй. Орсында хәләл меню. Йоласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ биргәндә яңа өйләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарнытмый икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк.
yürekte Unutulur hele diyesingime Unuturga küpme kişirek Şınlap durur şaşıp yaratkanı Unutalmay iken şu yürek Unutulur hele diyesingime Unuturga küpme kişirek Şınlap durur şaşıp yaratkanı Unutalmay iken şu yürek Seni kağılma tırnap күңеліміне Süyü yaralagan kılına Yaratалу бәхет екендігі Шағыладыр жүрегім жырында Unutulur әлі дiyесіңіме Unuturға күпме кішірек Шынлап тұрып шошып яратқанды Unutalmay iken şu yürek Unutulur hele diyesingime Unuturga küpme kişirek Şınlap durur şaşıp yaratkanı Unutalmay iken şu yürek Şınlap durur şaşıp yaratkanı Unutalmay iken şu yürek Unutalmay iken şu yürek Ниһаят, пәнҗешәмбе. Топ-клип хит-парады тавышларын барлап, сезне зарыгып көтүче мин Лилия Хайруллина тапшыруыбызны башларга әзер. Сез дә экраннар янына якынрак килегез, яки телевизор тавышын катырак ачыгыз. Чөнки без бүген җырчылар белән яңа законнар һәм кагыйдәләр турында сөйләшербез. Киттек. Гадәттәгечә хит парадыбызның премьерасы белән таныштырырга ашыгам. Игътибар экраннарга, яңа резидентны каршы алыйк. Һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер бәтите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер бәтите үпкәннән Шатлыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең Вакыт бер шуларыңны калдыр дисең киләсең Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер бәтите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер бәтите үпкәннән
Yazmışım bulak deysen, sen özün mine bulak. Ömür yolundan atlarga, mine barra seni gerek. Canım değiliz isimlerini, unutup köptenden. Günübüz şulay başlana, bir pepite döpkenden. Canım değiliz isimlerini, unutup köptenden. Günübüz şulay başlana, bir pepite döpkenden. Günübüz şulay başlana, bir pepite döpkenden. Кызганыч, топ клип кагыйдәләренә тугры калып, бүген Рафаил абый Латыпов белән саубуллашабыз. Аның клибын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карап узыйк. Игътибар экраннарга. Bir yılmayıp qaradın, qaradın nige? Partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Мәхәббәт газабы җыры белән хит парадыбызда катнашучы Рөстәм Асадуллин кызлар белән бәйле кагыйдә кертергә тәкъдим итә. Көз, кыш булуга карамастан, кызларга матур киенеп, матур бизәнеп йөрергә кирәк. Алар бит матурлык өләшүчеләр. Ай-яй, Рөстәм. Булай булса, мондый закон чыкса, кызлар тарафыннан яңа кагыйдә кертеп куярга да күп сорамабыз. Kişi sözüne bekrimi qaradım. Kimin ersine serin söyleler. Kimin ersine gözlerine qara. Unut, unut diler. Kimin ersine gözlerine qara. Unut, unut diler. Nige turmuş bulay gazaplısın? Gazaplısın edem bolasın. Birevlerle alışeşeke küme. Birevlerini utma solasın. Birevlerle alışeşeke küme. Birevlerle utma solasın. Havalardan ışıkan hakuşlarla Kavrilarını jiler ayırar. Berberimizge öpkeleşmeyirken Kırmış kuşa yazmış ayırar. Berberimizge öpkeleşmeyirken
Taramış kuşa yazmış ayara. Berberi bizge öpkeleşmeyirken Taramış kuşa yazmış ayara. Berberi bizge öpkeleşmeyirken Taramış kuşa yazmış ayara. Taramış kuşa yazmış ayara. Taramış kuşa yazmış ayara. Liliya Bektimirova bek jiddiy masalani ko'tardi. Jirshi fikrincha, bugungi kunda g'umrin sahnaga bergan. Tomoshabchisina san'atga bag'ishlangan ulkan artistlarga ig'tibor yo'q. Shunga da Liliya yangi zakon o'ylab topishga kerak deb sanaydi. Şortlak yaprak yordu bakşam koyunlarında. Bürülenip yaprak yordum enkem koyunlarında. Barışlılarım da o kadar balam koyunlarımda. Bügüle koyun jillerge bügüle. Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem. Enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Koyaş esilerini koklu yapraklı kevseleri. Yanar şaklardan sakladı enkem külegeleri. Yanar günlerden saklasın balam külegelerim. Bügüle koyun jillerge bügüle. Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem. Enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Yazı koyun yeşil koyun küzgü koyun küzinde. Küzgü koyunlar sağışı enkeyki bek tüzemli. Turmuş türlü yokka vurur balakayın tüzinde.
Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар гаиләсендә болай да кагыйдәләр җитәрлек. Шундыйларның берсен алар сезгә дә тәкъдим итә. Иртәне елмаеп, дус туганнарыгызның хәлләрен белеп башлагыз. Шул вакытта көнегез күпкә яхшырак үтәчәк диялар. Бу киңәшне язып алып ятласагыз да яхшы булыр җәмәгать. Яшиялар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булганы сулар булганы, бер тынарга булганы, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Икеләнүләрең белән кәефемне төшермә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенмә. Бүген яратылып яшиге булганнарга үкенмә. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Жылы аккарлар булып яу өшеттермә салкынада. Салкыны яңгырларны бул сине җанымы тулы ялкынында. Салкыны яңгырларны бул сине җанымы тулы ялкынында. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Без бәхетле дөньяда. TMTV
Вам холодно дома, но вы не хотите отдавать огромные суммы за отопление, поэтому вы обкладываетесь горой одеял? Перестаньте это делать. Предлагаем вам обогреватель Rovus Быстрое тепло, который встраивается прямо в стену и практически не занимает места. Но он настолько мощный, что превращает холодные помещения в теплые и уютные. И при этом прибор экономичен в использовании. Достаточно мощный, чтобы наполнить комнату до 23 метров теплом. Только посмотрите, в этом номере было всего 17 градусов Цельсия, но с портативным нагревателем стало тепло и комфортно 22 градуса. Просто подключите его в вертикальном положении и позвольте приятному теплу заполнить вашу комнату. Прекрасно подходит для прохладных помещений с неплотно закрывающимися окнами и дверьми. Согревает холодный кабинет или холодные помещения со сквозняком. Рекомендуется для семей с детьми и домашними животными. Отапливает гараж или подвал. Благодаря компактному размеру он идеален для путешествия. Позвоните сейчас или в течение 10 минут после этого ролика, и вы сможете заказать обогреватель Rovus Быстрое тепло всего за 2499 рублей. Используйте термостат для регулирования температуры. 2 скорости вентилятора обеспечивают циркуляцию воздуха, чтобы сохранить тепло и уют в любой комнате вашего дома. Просто подключите его в вертикальном положении и позвольте приятному теплу заполнить вашу комнату. Прекрасно подходит для прохладных помещений с неплотно закрывающимися окнами и дверьми. Согревает холодный кабинет или холодные помещения со сквозняком. Рекомендуется для семей с детьми и домашними животными. Отапливает гараж или подвал. Благодаря компактному размеру он идеален для путешествия. Днем я работаю из дома. В моем кабинете часто бывает холодно, как и в других комнатах. Так что, если я включу его, он будет сохранять тепло и уют. И так как я одна здесь, то мне не надо обогревать остальную часть дома, что действительно здорово. Так намного дешевле. Позвоните сейчас или в течение 10 минут после этого ролика, и вы сможете заказать обогреватель Rovus Быстрое тепло с 50% скидкой всего за 2499 рублей. Звоните сейчас. Громоздкие обогреватели не только занимают много места, они небезопасны. Хватит тратить огромные деньги на обычные обогреватели. Купите компактный, высокотехнологичный обогреватель Rovus Быстрое тепло. Он включается в розетку без использования неудобного шнура. Кроме того, он невероятно мощный и всего за несколько минут наполнит теплом помещение до 23 квадратных метров. Rovus Быстрое тепло по-настоящему экономит ваши деньги, так как расход электроэнергии минимален. Внимание, беспрецедентная акция. Позвоните сейчас или в течение 10 минут после этого ролика и закажите обогреватель Rovus Быстрое тепло с 50% скидкой всего за 2499 рублей. Звоните сейчас. TMTV. Совет заманнарында бик актуаль булган кагыйдә улыларны улылап, кешеләрне хөрмәт итү. Миңа калса, бүген бу фразаны онытып киләбез. Яшьләр, аеруча сезгә мөрәҗәгать итәм. Улыларга ярдәм кирәклеген тойсагыз, булышырга ашыгыгыз. Ә җәмәгать транспортында урыннар бирергә онытмагыз. Сезнең мәхәббәтең бәйрәме кызыл туя. Пар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Туйлар мәхәббәт гөленең парламатлы чәчәге. Баллы җимешкә әйләнсен чәчәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли, убышар пар күгәрче. Парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Пар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туя. Әти-әни фатихасы, бәхетегез ачкычы. Туегыз парлы тормышның тәүге матур баскычы. Тигез гомерләр итегез, куеп иңнәргә. Парлы мәхәббәт гөлегез, тамар җәйсен тирәнгә. Сезне котлап гөрли-гөрли, убышар пар күгәрче. Парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Пар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең
Beyremi kızıl duye Siz bugün sihri dünyanın sıklandırgıç bakışı Yüreğimge bakıp tura siyuğunuz yok kısa Duymadasın parlatırmış mehabetin kızgısı Sürünmesin artıp dursun siyuğunuz kışı Sizni kutlap gırli Uruşak bak kugarşı Barlı bakıtlarınızga Kuzlar diye kurmasın Bar bulbullardan saylaşıp Yaşayınız ömür boyu Bugün sizning mehabetning Beyremi kızıl duye Bugün sizning mehabetning Beyremi kızıl duye Илнар һәм Юлия Куддусовлар фикеренчә, мәктәпләрдә әйбәт хатын-кыз һәм чын ир-егет булырга өйрәтергә кирәк. Куддусовлар менә шундый закон кабул итәргә кирәк дип саный. Кем белә бит? Бәлки мондый дәресләр керә башласа, аерылулар саны да кимер иде. Alsu yüzlerine qarab, alman diyesim kile. Ömürlükə sin yaratqan, yarın bulasım kile. Ömürlükə sin yaratqan, yarın bulasım kile. Almalını tüptürerek eyleme, üzülüp yaratqan yarlar yazmışlar da eyleme. Almalını tüptürerek eyleme, üzülüp yaratqan yarlar yazmışlar da eyleme. Niye kirekmiyor? Yok, gerekmiyor. Almağına deyip sina yaratıp deşemeli Yaşırma sırlı kuzini siyunun bayrağları Yaşırma sırlı kuzini siyunun bayrağları Almalına benim sevgim yarına Paralmalarla parlaşıp yaşasın şaklarına Almalına benim sevgim yarına Paralmalarla parlaşıp yaşasın şaklarına Aysı matur olma kaçtay Kızarıp pişken alma Sinde minem Minde sine Sağışlı kasalma Sinde mine Minde sine Sağışlı kasalma Almalına tüptürgere gelene Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene Almalına tüptürgere gelene Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene Almalına tüptürerek eylene Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene Almalına tüptürerek eylene Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlar da beylene Almalına benim sevgim yarına Paralmalarday parlaşıp yaşasın şaklarına Paralmalarday parlaşıp yaşasın şaklarına
булсын. Тагын бер законны игълан итим. Бүгенге көннән алып, Тат Муз-ТВ каналының топ-клип тапшыруында кагыйдә. Яраткан җырчыгыз, ошаткан җырыгыз өчен тапшыру барышында тавышлар калдырырга кирәк. Законга буйсынмаучыларны җәза көтә. Ошаткан җырыгыз соңгы урынны яулаячак. Салкыннарда калган, карыларда югалган, син атабан юлларны табам, адаштыра алган бураннарга һаман ышана алмам, ышана алмам. Яураннарга юлган, салкынга уралган, бураннарның сүзендә ялган, кышның һәр төнендә, айларда булсам да, әйтерсең син минем янымда. Кайларда булсаң да яныңа барам, буранда безне гел айырып барган. Кайларда калсам да мин сине табам, йөрәктә сагынган. Тынычланып калган ямбалаклап яуган карлар аша сенеңне табам. Карашыңны тапкач уйларымда калган сагыш югала, сагыш югала. Карашларны ялгап, уйларны томалап, уяндылар, хисләрем дарья, аралар сагында, салкында калганда, уйларымда булдың янымда. Кайларда булсаң да яныңа барам, буранда безне гел айырып барган. Кайларда калсам да мин сине табам, йөрәктә сагынган. Кайларда булсаң да яныңа барам, буранда безне гел айырып барган. Кайларда калсам да мин сине табам, йөрәктә сагынган. Рамил Закиров үзе һәр даим куллана торган кагыйдәне барыбызга да көндәлек тормышка кертергә өнди. Гел позитив уйлап, елмаеп яшәргә. Шул очракта дөньяда барысы да яхшы булыр иде дип саный ул. Туган якка җыры белән хит парадыбызда катнашучы Рамил сезнең экраннарда.
болса да күнүбүз жетмей көктик нәрседир туған жерлер сағыну болып түшлерге де кіредір туған яққа тарта күңел күңел шунда ашқына жаным ұшарқыш міне өз яғыма талпына туған йұртқа тарта күңел күңел шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғыма талпына Йүгіріп пайдасы келе тозған ақлы қырларға балаша қызлары қалған соқмақларны барларға туған яққа тарта күңел күңел шунда ашқына жаным ұшарқыш міне өз яғыма талпына туған йұртқа тарта күңел күңел шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғыма талпына туған яққа тарта күңел күңел шунда ашқына жаным ұшарқыш міне өз яғыма талпына туған йұртқа тарта күңел күңел шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғыма талпына Тизрек қайтасы да су бойларын нұрысы Йытылып туған жерлерінің саф қауасын сулысы туған яққа тарта күңел күңел шунда ашқына жаным ұшарқыш міне өз яғыма талпына туған йұртқа тарта күңел күңел шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғына талпына туған яққа тарта күңел күңел шунда ашқына жаным ұшарқыш міне өз яғыма талпына туған йұртқа тарта күңел күңел шунда ашқына қышын демей жайын демей өз яғыма талпына ТМТV. Мыши хозяйничают в вашем доме, портят ваши продукты и даже крысы. Они оставляют после себя отвратительные следы, подвергая опасности здоровье ваших близких. Избавьтесь от них с помощью Pest Repeller. Это настоящий хит среди отпугивающих устройств. Он изгоняет вредителей без использования химических средств. Просто включите его и все. Чтобы избавить ваш дом от более 10 видов вредителей, ему потребуется лишь обычная электрическая розетка. Вы боретесь с муравьями и пауками. Моль портит вашу одежду и нервы. Pest Repeller решит и эту проблему. Pest Repeller излучает электромагнитные импульсы через стандартную электропроводку, которая есть в каждом доме. Инновационное устройство воздействует на вредителей, проникших в ваш дом, и прогоняет их прочь. Он охватывает до 230 квадратных метров. Pest Repeller – это выгодная единовременная покупка на долгие годы. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой. Всего за 999 рублей. Pest Repeller для вашей гостиной, дома, погреба или офиса. Pest Repeller защищает от потенциальных опасностей даже большие производственные помещения. Используйте его на даче. Вы можете оставить прибор включенным на несколько месяцев. Вы будете в безопасности, когда вернетесь обратно. Зеленый сигнал показывает, что вы защищены в течение всей ночи. Pest Repeller безопасен и может быть использован рядом с домашними животными. В холодные месяцы грызуны и насекомые проникают в ваш дом, доставляя вам неприятности. Попрощайтесь с более чем 10 видами вредителей с помощью Pest Repeller. Он работает 24 часа в сутки, все 365 дней в году, без батареек, без дополнительных заправок, без химикатов.
За последние 5 лет продано более 1 миллиона штук. Позвоните и закажите Пестрепеллер прямо сейчас с 50% скидкой всего за 999 рублей. Это эффективный прибор против вредителей, охватывающий множество комнат и столько квадратных метров, сколько необходимо. Позвоните прямо сейчас, чтобы как можно быстрее подключить Пестрепеллер в вашем доме. Пестрепеллер просто необходим, когда нужно защитить жилое помещение от нашествия грызунов и насекомых. Устали от непрошенных гостей? Уникальная технология отпугивания вредителей Пестрепеллер позволит вам снова почувствовать себя комфортно. Грызуны портят ваши продукты? Пестрепеллер поможет справиться и с этой проблемой и сохранить здоровье вашей семьи. Закажите Пестрепеллер и получите скидку 50%. Оригинальный отпугиватель насекомых и грызунов Пестрепеллер всего за 999 рублей. TMTV. DJ Радик белән Айрат Сафин иҗат кешеләре буларак яңа кагыйдә кертергә тели. Бу кагыйдә бар, ләкин аны бозалар дип уфтанды Айрат. Концерт, тамашалар вакытында сөйләшмәскә һәм гаджетларны сүндереп куярга өйрәнергә кирәк дип җиткерде егетләр. Ике йөрәк дип җырлаучылар фикеренчә, бу артистларга гына түгел, тамашачыларга да комачаулый. Кадерле бала, барынай, тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар, яхшы балам, бар. Бүгін бізде гірлеп туй бара, матур үстәләр кырылган, дус туганнар жыйыла. Бір-біріне серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкенедере, әше сүзләре. Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Үзімға барайын. Сұққан едім бір чибіркі сізлерге. Мәхәббәтнең шәшәк атуы, йылдызларның балкуы, ике йөрәк парчалана, иртәме таңнар атуы. Бір-біріне серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендере, әше сүзләре. Үстимәсен пар мәңге бергә булсыннар. Кытлыйлар, тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар.
MTV Production коллективы Гүлназ һәм Илсур Шарипҗановларның Кирен кияү җырына иҗат иткән клибы атна саен алдынгылар рәтендә. Бу инде ниндидер кагыйдәгә дә әйләнеп килә. Аны бозарга кирәкми дип саныйм. Шуңа күрә тавышлар йоллагыз, дуслар. Төскә булган, эшкә уңган, заманнан арта калмыйм. Иргә ярап булала ул, кайнана кырын карый. Кайнана килеле йортта, уйный башак бураннан. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Кайнана килеле йортта, уйный башак бураннар. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Хатын кыз кәефе күнегә, мең төрлегә төрләнә. Шыгырдан шыгар шаклары бар, сабырлык бир ирләргә. Бер сүз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйнаптан. Нихәл кияү дигән булып, яшы килә кунакка. Бер сүз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйнаптан. Нихәл кияү дигән булып, яшы килә кунакка. Минем әни булган, ул бит иләдә китәр. Килгән шакта сабыр бетә, китүен көтә көтә. Мин дә кайнана теленә, түзә бит сабыр гына. Ул бит көндә килеп йөрмәй, тик ята авылындан. Шынга алмагыз бу җырны, шаярдык көлдек көнән. Яшибез без әниләренең кадерен белеп көнән. Яшибез без әниләренең кадерен белеп көнән. Эх, тёщам, Дип көнән. Руслан Сайфетдиновка урамнардагы һәм урманнардагы чүп иемнәре ошамый. Җырчы егет хәтта әлеге кагыйдәне бозучыларны рәшәткә артына утыртырга кирәк дип белдерде. Һәм аның белән килешми булмый. Табигатьне сакларга кирәклеген барыбыз да белә, ә асылына төшенүчеләр аз күрәсең. Хәерле иртә, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Без сезгә яхшы кәефләр һәм якты көннәр телибез. Һәм хәзер сезгә Руслан Сайфетдиновның Күңелем ярлары дигән җырын бүләк итәбез.
yarında kışlar şakta bir yarında bir yarında kızlar kilgen bir yarında kışlar kala kızlar kala yarlar kala yıllar süyülerden mumlar kala Vaydağa yılga yarlar arasına Janlarıma düşken gibi Kıyaş düşken Kız bulmasın, kız bulmasın Şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde Suyu yırtar Bir yarında kışlar yatar bir yarında bir yarında şeyler tüsü bir yarında iki yarda sızlık aynı iki turmuş yarlar başka suyu yılga bizning yazmış faydalı Janlarıma düşken gibi Kıyaş düşken Kız bulmasın, kız bulmasın Şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde Suyu yırtar düşken Kız bulmasın, kız bulmasın Şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde Suyu yırtar Kumlarının yarlarına Bağa bağa Yüreğimde Suyu yırtar Sine küter Алсу һәм Азат Фазлыевлар гаиләле кеше буларак яшь парлар өчен закон кирәк дип саный. Гаиләләр нык булсын, аерылышулар булмасын өчен, аерылышу процессын катгыйлаштыру кирәк диләр алар. Мисал өчен 1 миллион сум штраф түләсеннәр дип белдерде Азат. Гөрләп кирәк яшәргә дип җырлаучылар тагы нинди канун тәкъдим итсеннәр инде? Җырларын тыңлап кызык.
мәхәббәтнең барын. Эшемә тигән газиз ярым, бергә кишик язмыш сынауларын. Без кабызга сөю күгенедә нур, сибә йолдызлар бүгенедә сүнмәсен иделәр һичбердә безнең хисләрдә. Без кабызга сөю күгенедә нур, сибә йолдызлар бүгенедә сүнмәсен иделәр һичбердә безнең хисләрдә. Biz kafızga suyu gülgende Sibə yıldızlar bugünədə Sürməsin idilər Xişbirdə Bizinin xislərdə Biz kafızga suyu gülgende Sibə yıldızlar bugünədə Sürməsin idilər Xişbirdə Bizinin xislərdə Sürməsin idilər Xişbirdə Bizinin xislərdə Sizinin xislərdə TMTV. Татлы, тәмле, сый-нигъмәтле Сады хәләл кафесы. Күңелгә рәхәт мөхитле аның якты заллары. Тантаналы никах, туган көннәр гөрләп узар биредә. Шалтыратып заказ бирсәң, хәләл ризык өеңдә. Сады хәләл кафесы. Гвардия урамы 54, телефон 240 29 80. Дата радиосы. Дата радиосы. Дата радиосы. Дата радиосы. Эстрадыбызның яшь җырчылары Илмира Гөлфанова һәм Рафил Җәләлиев концертларына дәшә. 20 гыйнвар Шыгырдан, 7 февраль Актаныш, 14 Искәлмәт, 19 Казан, 21 Арча, 18 март Чаллы, 21 март Байбыш. Рәхим итегез. 6+. Корстон представляет легендарная группа Nautilus Pompilius с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Лейла Галиевадан кагыйдә. Әти-әниләргә көн дә шалтырату. Кай вакытта тормыш мәшәкате белән аларның хәлләрен дә сорарга онытабыз. Аларга бер җылы сөз җитә дип фикере белән уртаклашты Лейла. Аның башкаруында мизгелләр җырын тыңлап узыйк. Беренче өчлекне ачып җибәрәбез. Игътибар экраннарга 3нче урын. Мизгелләрне сагынып көтәбез. Гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп. Кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугаш. Яшәргә иде
туғанышы Yoqtu dunyolardan kim to'ygan Yashat Xudoy yuzlari to'lg'anishi Taqdirlar yozilgan mong'ayga Urab o'tib bo'lmay yozmishini Бәхет үшін жерге туғаныбыз Гүлге көмер үшін тұрмышына Yoqtu дүнияларға бір туғаш Ешерге еді туйғанышы Yoqtu дүниялардан кім туйған Yashat Xudoy yuzlari to'lg'anishi Барыр yolыбыз yoqtu bulсын Bitmesin dünya meşakkati Isen sağ bulganda tuğanlar Yaşaularning şunda rahati Yoqtu dunyolarga bir tuğaş Yaşarga edi tuyg'anishi Yoqtu dunyolardan kim to'ygan Yashat Xudoy yuzlari to'lg'anishi Yoqtu dunyolarga bir tuğaş Yaşarga edi tuyg'anishi Yoqtu dunyolardan kim to'ygan Yashat Xudoy yuzlari to'lg'anishi Yoqtu dunyolardan kim to'ygan Yashat Xudoy yuzlari to'lg'anishi Соңгы арада телләр темасы белән проблема булу сәбәпле Динара Рәхимова һәр гаиләдә үз телендә генә сөйләшергә кирәк дигән кагыйдә кертергә тәкъдим итә. Динара үзе Мәскәүдә яшәү сәбәпле әлеге проблеманы бик кискен кабул итә һәм безне кайда гына булуга карамастан татар телендә сөйләшергән ди. Менә шулай. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә икенче урынны яулаган җырчыны каршы алыгыз.
Татар эстрадасының ең популяр җырчыларының берсе Радик Юлъякшин тормышы белән канәгать. Аның ниндидер закон, кагыйдәләр дә булдырасы килми. Төрле кануннарны хакимиятебез булдырып тора. Алары да җиткән дип белдерде ул. Роза клибы өчен 1320 номерына 267 кодын юлланып калмагыз. Карыйбыз. Хит парадыбызның абсолют җиңүчесен алкышлар белән каршы алабыз. Җырчыларыбызның кагыйдә законнары чынга ашырылса, ничек яшәр идек микән? Миңа Йоры Шарамилнеке ошады. Ни генә булмасын, елмаеп яшәргә кирәк. Әйдәгез, бүгеннән үк кагыйдәне көндәлек тормышка кертеп, елмаеп кына йөрик. Мин Лилия Хайруллина, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап-ателье». TMTV. Барыгызны яңа ел белән котлыйм, дусларым. Бәйрәмегез мүбәрәк, өстәлләрегез түгәрәк, күңелләрегез куанычлы, шат булсын. Иң якын, иң кадерле кешемә багышлыйсым килә. Әнием, киләсе җырым бары тик синең өчен мине. Yazmışına kağılmasın balan aşısı balam balakayım balan aşı aşama bir gözüm aşı balanın demleri ömrüge kalır singip balakayım balan aşık aşama bir güzüp aşı balanın demleri ömrüge kalır singip uzaklamaz karlar yağar jayatır şu balanın yazmış yolu yaktı bulasın ey Hudayım balamını balakayım balan aşık aşama bir gözüp aşı balanın demleri ömrüge kalır Şeşegi maturanın ağır şakıda yerdem suzgan unutma Huday barı balakayım balan aşı aşama bir gözü başı balanın demleri ömrüge balı singip balakayım balan aşı aşama bir gözü başı balanın demleri ömrüge
Yaşı balanın demleri Ömürge balırsın TMTV. Qaysi җырчыга сәяхәт итү өчен? Кайсысына мантый? Кайсысына тәүлектә 24 сәгать кенә булу ошамый? Аларны бөтенләй аңламассың. Ләкин мин Лилия Хайруллина барысын да аңлатырмын. Пәнҗешәмбе көнне кичке 7-дә очрашырбыз. Көтәм! TMTV. Yaşıyorlar özüne tine bulmağanı iş itip Yaşıka parlap tepikeni yürek kağışlarını işitip Yaşıka parlap tepikeni yürek kağışlarını işitip Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratıkanlar bir gelene yaratıkanlar sızlama Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni var sina mini var bu zürde kıt dünyada Yotlar adaştırıp qarar seni yotlarga qarama Yot күзләре qarашылары kirmesinler oraga Yot күзләре qarашылары kirmesinler oraga Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratıkanlar bir gelene yaratıkanlar sızlama Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni var sina mini var bu zürde kıt dünyada İkilenülerin bilen keyfini düşürme Bugün yaratılıp yaşık bulganlarga ukinme Bugün yaratılıp yaşık bulganlarga ukinme Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratıkanlar bir gelene yaratıkanlar sızlama Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni var sina mini var bu zürde kıt dünyada Жылы аққарлар болып яу үшіттірме солқыныда Солқыны яңғырларыны бұл сені жанымы тулы ялқыныда Солқыны яңғырларыны бұл сені жанымы тулы ялқыныда Бұлғана сулар бұлғана бір тынарға бұлғана Yaratıkanlar bir gelene yaratıkanlar sızlama Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni var sina mini var bu zürde kıt dünyada Mina seni var sina mini var bu zürde kıt dünyada Mina seni var sina mini var Bu zürde kıt dünyada Bizde kıtlı dünyada TMTV.
Җырчылар Нурислам һәм Илсидә Гысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле балык, күркә запеканкасы һәм оригиналь коймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. TMTV. Внимание! Горячие скидки в холодный период. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Закажите восхитительную коллекцию постельного белья «Аморе» по специальной цене от 1999 рублей. Струящиеся богатства коллекции «Аморе» привнесут в вашу спальню удивительную атмосферу изысканных дворцовых спален эпохи Возрождения. Просто выберите вариант, который вам больше всего подходит. Аморе белый, изысканная элегантность, выбор поистине утонченных натур, стремящихся к совершенству. Аморе шоколад, сладострастная таинственность, подходит для людей романтичных и страстных. Аморе золото, таинство прекрасного, глубокие насыщенные цвета и панно с мотивами эпохи Ренессанса подарят вам особое королевское наслаждение. Мои друзья, зная мою слабость к классике, они мне подарили тюль Аморе. У меня вот теневая сторона, солнце, если бывает там, например, только до обеда, то с этими шторами такое впечатление, что озаряется все солнце чудесным золотым цветом, создает настроение. Потом я по телевизору увидела ролик постельного белья. Я была безумно счастлива, думаю, господи, ну надо же. Как будто меня услышали. Там предложили 3 варианта. Белый, шоколадный и золотистый. Ну, конечно, я выбрала золотистый. Подберите к любой коллекции «Аморе» прозрачный нижнейший тюль и шторы, которые гармонично дополнят ваш новый интерьер. Утонченная нежность ткани и роскошь орнамента постельного белья подарят вам незабываемые минуты блаженства. В коллекции «Аморе» используется искусственный шелк нового поколения. В отличие от натурального шелка, он практически не мнется. К тому же это белье удерживает прохладу. После стирки ткань остается такой же гладкой и нежной, а краски остаются яркими в течение многих лет. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Постельный комплект «Аморе» – это эксклюзивное решение. Комплект «Аморе» – это просто чудесное приобретение. Просто королевский подарок. По вашему желанию мы дополним ваш комплект элегантным покрывалом, шторами и тюлем, скатертью или легким воздушным халатом в тон вашей коллекции. Просто выберите вариант, который вам больше всего подходит. Восхитительная коллекция «Аморе» станет вашей сегодня по привлекательной цене от 1999 рублей. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Это предложение ограничено. Звоните прямо сейчас. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Лануш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Исмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рабил Шарапов, Рифат Зарипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. TMTV.
MTV. Исәннәр мисез, саулар мисез? Сезнең телеэкраннарыгыздан ялкынлы кайнар сәламнар җибәрәм. Мин Рифат Зарипов. Димәк, эфирда җырлауы тапшыру булачак, достар. Инде минем янәшәмдә безнең яшь егет кызларны сынаучы, минем ярдәмчем, булышучым, Казанның иң супер-пупер мега диджейларының берсе диджей Айрат Марданшин. Һәм без Айрат синең белән һәм тамашачылар белән берлектә җыр, моң өлкәсенә битараф булмаган, шулай ук рәхәтләнеп җырлап йөри торган егет кызларыбызны сынарбыз. Беренчедән алар белән танышып узыйк әле. Безнең беренче уенчыбыз Нәзирә. Нәзирә Асатова, Арча районы Шушмабаш авылы кызы. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында дизайн бүлегендә укый. Кияүдә түгел. Нәзирәнең хыяллары бик күп, ләкин бу көннәрдә ул машина алу турында уйлана башлаган. Куркуларның берсе атакас. Начар гадәте иртән йокыдан авыр тора. Нәзирә, инде без синең анкетаны карадык, синең хыялың турында гына ишетмәдек. Синең нинди киләчәккә хыяллар, планнар, уйлар, шуның турында сөйләп уз әле. Хыялым турында нәрсә әйтергә кирәк? Мин анкетада шулай торганда әйткән идем, хобби турында җырлыйм дип. Минем хыялым шушы хоббины эшем белән алмаштырырга. Синең хыялыңда, хоббиңда җырмың өлкәсеннән аерылмаска, җырлап яшәргә дигән теләк, планнар, уйлар. Теләгән теләгеңә ирешергә насыйп булсын. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт килгәнеңә, булганыңа. Һәм инде икенче уенчыбыз безнең җырлаучының бер 3-4 тапкыр катнаша торган егетләрнең берсе Рәмис. Исәнме? Сәлам җибәр. Рәмис Идрисов, Свердлау өлкәсе Әртә районы Әжегөл авылында туып үскән. Буйдак. Рәмиснең хоббилары туп тибү, портретлар ясау һәм электрон музыка белән шөгыльләнү. Иң зур куркуларының берсе олыгайгач бар хыялларының да чынга ашмавына үкенү. Тормыш девизы нәрсә генә булмасын, барысы да яхшыга. Мин инде сиңа сораулар биреп тормыйм. Сине карап утырган әти-әниләреңә, туганнарыңа, дусларыңа, барлык тамашачыларга ялкынлы кайнар сәламнар җибәреп, бер-ике сүз әйтсәң. Беренчедән әти-әниемә һәм апаларыма сәлам әйтәсем килә. Һәм барлык туганнарыма кайнар сәлам. Сәламнарыңны алганнардыр дип ышанып каласы килә. Күчәбез танышыр өчен 3нче уенчыбыз безнең, ул да булса Әлфия. Әлфия Гизатуллина, Киров өлкәсендә туып үскән. Юридик белеме бар. Әлфия кичкенә вакытта табиб булырга хыялланган. Хәзер парикмахер булып эшли. Вакыты булганда рәсем ясарга һәм җырларга ярата. Барысын үзе эшләп, зур үрләргә ирешкән кешеләрне үрнәк итеп саный. Иң зур хыялларның берсе матди уңышка ирешеп, ятим балаларга ярдәм итү. Әлфия, мин сиңа шундый сорау бирәсе килә инде. Ашарга пешерергә яратасыңмы? Тәмле пешерәсеңме? Шуның турында сөйлә әле. Әйе, бик тәмле пешерәм, Аллага шөкер. Пешерергә яратам. Иң яратып пешерә торган камыр ризыкларыннан күбрәк эшпишмак һәм манты. Аларны пешергә шәйбәт, бик зур рәхмәт. Молодец, уңышлар булсын. Һәм 4нче уенчыбыз безнең Марсель. Марсель Зайдуллин, Казан егете, әлегә өйләнмәгән. Эзләнүдә, буш вакытларында Марсель җырлый, китап укый һәм бакчада эшли. Зур хыялы бәхетле булу һәм яратылып яшәү. Бала чакта массажист, парикмахер, җырчы, табиб булырга теләгән егет бүгенге көндә халыкара хезмәт күрсәтү көллиятендә эшли. Тормышындагы иң уйланмаган гамәлләрнең берсе күрше бакчасыннан алма урлау. Марсельнең девизы ни булса да елмай. Марсель, иҗат кешенең инде кай вакытта буш вакыты бөтенләй булмый дип әйтәләр. Әмма дә ләкин менә синең буш вакытларың булганлыймы? Аны ничек уздырасың? Әлбәттә булгалый, ул ял көннәре. Димәк,
Күбесенчә бакчада үткәрәбез, ял итеп, эшләп, ял итеп түгел. Эшлибез, шашлык пешерәбез, мунча керәбез. Шашлык пешерү зур эш инде бу мунча керүләр, алар барысы да. Бик зур рәхмәт, ярар, уенчыларыбыздан таныштык, дуслар. Әйдәгез әле, турны да башлыйбыз. Беренче тур. Ихтибар дусларым, артта экран тора, экранны сез барыгыз да күрәсез, бик яхшы. Мин генә арт белән торам, экранда төрле артистлар, төрле шәхесләр, язучылар, кемнәр бихисап зур бөек шәхесләребез пәйда булыр. Сез аларны танысагыз, урыннан кычкырмый матур итеп кулны күтәрәсез дә, аны аңлатырга кирәк була. Исем, фамилиясын әйтәсе түгел. Исем, фамилиясын мин таныйм икән, сезгә 10 бал өстәлә. Аңлашылды? Җап-җайлы. Карыйбыз экранга. Күрсәтәбез беренче шәхесебезне. Әйдә. Татар эстрадасында популяр җырчы. Бер җырын җырлап күрсәтсен. Ярый, обязательно җырын хоть шигырын сөйләгез. Онытма мине. Онытма мине. Салават Миниханов. Шулмы? Салават сәлам. Конечно, нәрсә уялып утыра. Салават Миниханов бит инде. 10 бал синеке. Күчәбез чираттагы шәхескә. Янәдән син? Бу актер. Ага. Аның исеме татар исеме, ләкин ул рус эстрадасына күбрәк кагыла. Тукта, эстрададаймы? Эстрадада ул җырлый да, ул кинода да ул актер. Рус киноларында, татар киноларында? Рус, в основном рус эстрадасында. Рус киноларында. Но аның исеме татар. Марат Башаров. Шулмы? Молодец. Марат Башаров. Менә бит. 20 бал булды шул. Унарны өстәп барабыз. Карыйбыз чираттагы шәхесебезгә. Әлфия, Марсель, сез дә игътибар итегез. Марсель, беренче кул синнән булды. Бу матур яшь кенә җырчы кыз. Нинди җыры бар? Татар эстрадасының яшь талантлы җырчыларының берсе, автор башкаручы Руслан Керамуддиновның хатыны. Руслан Керамуддинов, Эльмира Нагимова. Молодец, афарин. Менә 3-4 тапкыр килүе юк кагана түгел, аңлата белә башлаган. Чираттагысына күз салабыз. Әлфия. Бу мультфильм персонажы гел акча җыя, үрдәк, үзлеге бармы бурынында? Кара ак койрыклы, кызыл тапочкалы. Һәм эшләпә башлый. Кайсы мультфильмнан кем икәнен дә әйтеп бирсәң инде, монда уже җавап билгеле дә була. Аңладым. Бу Скруч Макдак бит инде бу. Шулмы? Бик дөрес. Менә бит да, Скруч Макдак дигән. Привет, минем класста шул. 10 балны сиңа бирәбез, күчәбез чираттагысына. Марсель, иң беренче кул. Ул җырлый. Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног. Таныдым, конечно таныдым инде. Бу бит Максим. Шулмы? 10 бал синеке алайса. Менә бит. Аллага шөкер, беренче турны да йырып чыктык бергәләшеп, икенче турга да кирип чыгыйк әле. Инде икенче турда минем кулыма шушындый папканы алам, чөнки монда бик күп җырлар язылган, җырчылар. Сезгә һәрберегезгә өчәр көй уйнатылачак. Сезгә җырны тыңларга да башкаручысының исемен һәм җырның исемен генә әйтергә кирәк була. Әзрәсеннән башлап җибәрәбез инде, яме? Башлыйбыз. Кит тыңлыйбыз. Ага. Бик таныш җыр. Бик таныш, әлбәттә. Ләкин менә исемен төшерә алмыйм. Башкаручысын да сүзләрендә. Менә тилешендә генә. 30 елга якын популярлык тоткан җырларыбызның берсе. Бик популяр икәнен беләм. Исеме төшми. 2. Юк, җавап юк. Җавап? Әйтә алмыйм, белмим. Эх, дип әйтәбез. Менә җавап белмәсәгез, менә безнең Айрат абыебыз безгә шушындый пипелдәвекләр куячак. Но, тыңламыйча булмый, тыңлыйбыз нинди җыр икән. Ягымлы карашы
Kıyaştay karalsın sağıştan ernegen canıma. Kımılı karашın kıyaştay karalsın sağıştan ernegen canıma. Bergine minutqa barsında unutады Фирза Рабый инде 30 ел элек жырлаған булганdır bu жырны. Бәлки ортыгырактыр да әле. Ярар? Беләм инде мин ул җырны. Белә булган Искә генә төшмәде. Чираттагысы искә төшәр. Тыңлыйбыз икенчесен. Бу җырны беләм. Ландыш Нигъмәтҗанованың җыры уп дип атала. Молодец, Әфәрин. Уп мине, Ландыш Нигъмәтҗанов. Бергәләшеп җырлыйбыз. Уп мине, уп мине, уп менә өченче җыр нәрсә турында булыр микән? Тыңлыйбыз. Бу җыр, ялгышмасам, Рамил Зарипов башкаручысы. Ничек? Рамил Зарипов. Зарипов түгел. Түгелме? Түгел. Закиров или? Дөрес, Закиров, Рамил Закиров. Рамил Закиров, әйе. Жырның исеме? Исемен яшь чаклар бар идеме шунда? Шунда сүзләре бар иде. Сүзләре. Дәрт бар иде. Нәрсә бар иде? Дәрт бар иде. Дөрес, дәрт бар иде дигән. Курыкмыйчаны уфирен иттереп әйтегез. Тыңлыйбыз, җырлыйбыз. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шигәр кызлары бар иде. Дәрт бар иде. Бик зур рәхмәт сиңа, Нәзирә. Күчәбез Рәмис янына, кәефләр ничек Рәмис? Аллага шөкер. Аллага шөкер, алай булса әйбәт инде. Тыңлыйбыз беренче җырны. Саллар ага, ялгышмасам, Ирек Нугманов. Дөрес, Ирек Нугманов 1 ел элегеннән Разик Юлдашында җырлабызды. Молодец, Саллар ага. Бергәләп җырлыйбыз. Саллар ага, яралар кала, ак яулыклы күздән югала. Агын судай кили сыман, яман суламый балам. Саллар ага, бик матур җырларыбыз. Тыңлыйбыз икенче җырны. Җиләкле җәй, Лилия Хайруллина. Әфәрин, дөрес, җиләкле җәй. Бергәләп җырлыйбыз. Җиләкле җәйләрне оныталмамын ямен, уямын иреннәреңдә кайын җиләктәмен. Җиләкле җәйләрне сагынабыз инде кыз җиткәч. Менә өченчесенә тыңлап карыйк әле. Кайда син, на Филус Хакиров. Әфәрин, молодец, дөрес. Кайда син, Филус Хакиров. Киттек. Кайда син, тавыш бир, кайда җанымны. Измә ярым юксына. Излим табалмыйм, излим табалмыйм. Юксынам, излим табалмыйм, чөнки бездә кыска реклама.
Безнең спонсорыбыз Жужу рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Тыелгысыз уен көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. 24 сәгатьлек кәеф Жужу барда. Корстон 1-нче кат. Тулырак мәгълүмат ВКонтакте рәсми төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корстонның официаль сайтында таба аласыз. Что такое авторское ателье Елдыс Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Елдыс Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. TMTV. Фантастический Новый год для всей семьи в Музее Восстания машин. Вас ждут увлекательные мастер-классы, розыгрыш призов. Окунись во вселенную супергероев. Казань, Баумана 44, телефон 216 16 19. Ничегенде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нигъмәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Татлы, тәмле, сый-нигъмәтле Сады хәләл кафесы. Күңелгә рәхәт мөхитле аның якты заллары. Тантаналы никах, туган көннәр гөрләп узар биредә. Шалтыратып заказ бирсәң, хәләл ризык өеңдә. Сады хәләл кафесы. Гвардия урамы 54, телефон 240 29 80. TMTV. Әйінді рекламадан соң біз янадан жырлау китапшыруын давам етіп, келеміз Әлфияның янашасына. Әлфия кәйіфләр ничек? Барса жырлаганда сен жырламыйча гына отырасың, каушап отырасыңмы, куркып отырасыңмы, или мен жырламыйм деп отырасыңмы? Юк, каушамыйм. Карап утырам. Карап утырам. Карап утырырга килдеңме ни? Монда карап утырырга түгел, монда уйнап утырырга кирәк килгәч. Жырларны беләсең? Беләм. Тыңлыйбыз. Ага. Нинди жыр кем башкара? Жырның исеме? Белмим. Дөрес җавап, молодец, молодец. Менә белмәгәннәргә безнең абыебыз шулай ди. Бип ди. Менә белер өчен тыңларга кирәк. Кеттек бер генә җыр. Син очрадың яшьлегем таңнарында, былбылым булып сайрадың. Күңелем талларында, күңелем талларында. Ишеткәнең барымы? Юк. Менә ишеттең бит инде. Ничек юк инде? Менә хәзер ишеттең, Әлфия. Ярар, тыңлыйбыз, чираттагысын. Әнкәй турында. Җавап. Тайма. Картайма Әнкәй дигән җыры. Кем Кем җырлый? Ират җырлый аны. Ага. Кайсы Ират җырлый икән моны? Син аны белергә тиешсең. Шавалу. Ну. Җавап. Менә тагын пипелдәтте инде. Әйдә, җырлыйбыз. Картайма әле, Әнкәй, картайма әле. Син бит безнең йөрәк җылысы. Үтте гомерләр дип кайгырма әле. Сезгә әле җырлап яшисең.
Рөстәм абый Закиров җырлый. Картай мәле әнкәй дигән җыр булды. Менә картай мәле әнкәй дип әйткәнең өчен булса да 5 балл бирәм инде. 10 мул биреп булмый, син каршы түгелме? Борчылып кына утырасың. Тыңлыйбыз 3-нчесен. Альфина Асханова жырлый бу жырны. Әйе. Исемен. Әйе. Тан-тан-тан-тан-таран-тан-тан. Тан-тан-тан-таран-тан-та. 2. Өченчесенә җавап кирәк. 3тән соң җавап кирәк. Эй, Аллах, Әлфия. Тыңлалы. Ул минем өчен туган, урламасын аны миннән. Алдыршы төнге урам. Төнге урам дигән җыр иде бит инде бу. Ну менә бу юлы син тагын 5 кенә бал Әлфинә Асханова дип әйткәнең өчен исем өчен бирәбез. Бик зур рәхмәт, рәхмәтләр әйтеп, без күчәбез дустым Марсель янына. Марсель ничек кайфлар? Әйбәт. Синең әйбәт икәне күренеп тора. Йөзеңә чыккан кояш нурыдай балкыйсың. Молодец, гел шундый позитив булып кал. Югалма, әле җырларга да дөрес җавап бирәсең. Тыңлыйбыз беренчесен. Җаныкаем, җанашым, яшьлегем чишмәләрен җырлый торган. Җавап? Ләйсән Гимаева. Ләйсән Гимаева һәм Булат Байрамов. Дөрес, җырның исеме дөрес әйттең. Җыр башкарышларына дөрес әйттек. Бергәләп җырлыйбыз гына. Җаныкаем, җанашым, сиңа төбәп карашым. Гомер буе янәшәм дә килә минем барасым. Эх, шуннан да дөрес җавап булды. Һәм инде тыңлыйбыз икенче җырны. Җыр булсын күңелдә исеме. Әйе, шулай булсын әйдә, шулай булсын ди. Кем башкара? Менә Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә. Натурны җырларны. 2. Хатын-кыз башкара. Хатын-кыз башкара. 3. Җавап? Муллагалиева түгелме? Дөрес, Лилия Муллагалиева, молодец. Аны куркып утырма, рәхәтләндереп әйт. Бергәләп җырлыйбыз Лилия Муллагалиеваның җырын. Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә. Җырлыйк без матур җырларны. Нинди җыр дия, сакласын сине, киләчәк кеше сыйларына. Әнә бит нинди матур җырлар, шуннан да җыр кирсен күңелгә. Һәрберебезнең дә күңелләренә кирип, урнашып, җырлап, биеп, уйнап, көлеп яшәргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Һәм чираттагы соңгы җырны да тыңлап узыйк әле. Шымырт, кара шымырт. Синең кара күзләрең тирәдә. Әшә дип җырлый әле ул. Кавшагач исемнәрен онытам. Дөрес, син дөрес юлдан барасың, дөрес. Фархетдинова. Дөрес, әйе. Зәйнәп Фархетдинова. Зәйнәп апайы. Рәхәтләндереп тутырып әйт, Зәйнәп Фархетдинова дип. Хәтта җырын да бергәләшеп җырлыйбыз. Кара шымыр, синең кара күзләрең, исеңдә калар, кочаклап үбүләрең дигән җырлар буенча да инде егет кызларыбызны сынап, икенче турны да төгәлләп күчәбез 3нче турга, дуслар.
Üçüncü tur dostlar, biz yeniden ekrana aylanıp kaytabız. Siz de, min de ekranını görecekmiz. Ekranda türlü rebuslar, boş vatqışlar, resimler payda bulur. Sizge barı tek şularının barsın birge birleştirip, mine bizning kartinimiz, resimimiz nerse aytırıga tilediyken şunun cevabın, şunun sözün izlep tabırga gerek bola. Qaraybiz ekranga, men sizge oңайlarak көрінсін için şit gerek etip basam. Birinci soru. Hazır sizning logikagızni tekshiribіз. Ekranda barlıqqa kelешек 3 suratni нәрсе birleştire eken aşıqlarga gerek. Qaraybiz. Alma ağaçları. Dürüst, alma ağaçları. Alma ağaçları jırından. İkinci birim naq şunday uq suratlarını нәрсе birleştire eken. Qaraybiz. Aytamiz. Аккордеон, баян. Жыр. Гармон. Гитара, Баян. гармон. А? Баян. Гармон, тальян. Garmon, dürüst, garmon, garmon dediğinde garmon. Mine. Üçünü kuşasında. Üçüncü soru aslında tanılgan klipten kadr yaşırıngen. Sizge jırının isimin hem başqaruşsunu aytırga gerek. Qaraybiz ekranga. Marcel? Azalea Zinnet soң indi. Aferin, dürüst. Azalea Zinnet soң indi klibundan özük buldu. Dördüncü soru. 3 surat Olarını нәрсе birleştire eken cevap sizden nezire. Ayda nezire? Bank. Dürüst, bank. Bunda endi oylap tatırası tөгел. Beşinci soru. Şulay ok suratlarını нәрсе birleştire ekenin tabırga gerek. Qaraybiz. Marcel cevap. Bu Urus әкияты Аленушка и Иванушка турында. Кәже. Dürüst. Kejegine tөгел Alenушка мультфильминен izlik buldu başından da. Bek zor rahmet. Bek zor rahmet barıgızga da dürüst cevaplar bergenigiz için, cevaplar bere almaganıgız için de barıgızga da bek zor rahmet aytабыз. Hem indi siz yaratkan min tüzüp rahatlanıp batır etirip kol şavıp otura turgan 4-nji turga köşäбез. 4-nji tur indi dostlar. Siz özügüz iden äzirlep kelgen özügüzning iň yaratkan jırlarıgızny başkarısız. Elbette anı tırışıp, buldırıp, tamaşaçılar da yaratsın için, ballarını da köp jiyar için tırışırga gerek bulacak sizge. Barı tek yugarı beyene bizden kompüter beyeleyecek. Nezire, senden başlap jiberemiz. Rahimit, şegale. Yaşaganman düşmeydi hatta hatırıma yaratam deyip etken günden beri suyutu yana yüreğimde senden başka daha tügün yazganımda yemi kurin telesin ve yürekte senden başka bu jirde bir kimde bir kim yüreğimi senden başka daha Senden başka bu jirde bir kimde bir gün kerakmi Senden başka günler yoktu tügel Koyaş nurları жылытмый meni Mülkütte yıldırak ne jilketi Yıldızlarda yaltıramay tüslü Senden başka daha tügel Yazlarında yemi kuren Senden başka bu jirde bir kimde bir kim kerakmi Senden başka bäxet tügel yazanında yemi kurenimi
башка бу жерде бир кимде бир ким кирәкми. Синнән башка бәхет түгел, язганның дәяне күрми. Беләсеңме йөрәккә, синнән башка бу жерде бир кимде бир ким кирәкми. Зиррәбик зур рәхмәт. Шуннан да бер кем дә кирәкме синнән башка. Рәхимет, утыр әле, утыр әле. Бер кем дә кирәкми. Шуннан да бер гашык булсаң, бүтән бер кем дә кирәкми. Шуннан да шулай бит. Инде безгә иң кирәге баллар, иң күп баллар кирәк безгә. Шулай бит. Карыйбыз хәзер ничә балл куер микән безгә аппарат. 73 балл, әйбәт, 73 балл Назира. Әллә канагать түгелме? Юк? Нишлә балай? Сиңа күпме балл кирәк? Мин хәтта бер 80 булыр дип уйлаган идем. 80 булыр дип уйлаган идем. Менә тормышка да без үзебезчә бер төрле уйлыйбыз, икенче төрле килеп чыгаймы? Нәкъ җырлау кидагы шикелле. Рамис дустым, сине дә чакырып чыгарыйк әле, рәхимет. Şeşekler gibi kar yava Hatırlatıp yeblem ay kişin Şımır şeşek atkan tuğayda Yerge didek dikkav nur kişin Şımır şeşek atkan tuğayda Yerge didek dikkav nur kişin Uzun yollarımız çok geçten Ayrıldı türlü yaklarım Şulayda irkem gülistem Almaktırmam manlıyatlarına Şulayda irkem gülistem Almaktırmam manlıyatlarına Yollar barır idim de bitarımay Görüşürgen işe yıllar var İşik düzermin sımsağıdımay Görüşürgen işe yıllar var İşik düzermin sımsağıdımay Şeşek atkan tuğayda İşik güzerimin sımsağıdımı Görüşürgen işe yıllar var İşik güzerimin sımsağıdımı İşik güzerimin sımsağıdımı İşik güzerimin sımsağıdımı Рамис, bir bişli. Alganda alırsan altını diyeler bizden avulda. Молодец, бик зур рәхмәт. Әлфия апаның җырларын матур итеп безгә җырлаттың, үзең җырладың. Тамашачылар сөенгәннәрдер. Менә
Бу җырга синең җырлауга ничә балл куя? Хәзер аппарат шуны да карыйбыз. 80 балл. Әйбәтме? Хайык тик. Әлбәттә 80 балл, зур балл, матур балл. Әмәнә алда ничә баллар булыр микән безнең җырчыларыбызга? Анысын инде рекламадан соң белербез. Безнең спонсорыбыз Жужу рестораны. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Тыелгысыз уен-көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. 24 сәгатьлек кәеф Жужу барда. Корстон 1-нче кат. Тулырак мәгълүмат ВКонтакте рәсми төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корстонның официаль сайтында таба аласыз. TMTV. Татар блогерлары кемнәр алар? Алар нишли, максатлары нинди? Интернетта ничек популярлашканнар? Татар малай, кызык-мызык, Булат Браво, конкурентлармы? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә шоу-без тапшыруында белербез. TMTV. TMTV. Мыши хозяйничают в вашем доме, портят ваши продукты и даже крысы. Они оставляют после себя отвратительные следы, подвергая опасности здоровье ваших близких. Избавьтесь от них с помощью Pest Repeller. Это настоящий хит среди отпугивающих устройств. Он изгоняет вредителей без использования химических средств. Просто включите его и все. Чтобы избавить ваш дом от более 10 видов вредителей, ему потребуется лишь обычная электрическая розетка. Вы боретесь с муравьями и пауками. Моль портит вашу одежду и нервы. Pest Repeller решит и эту проблему. Pest Repeller излучает электромагнитные импульсы через стандартную электропроводку, которая есть в каждом доме. Инновационное устройство воздействует на вредителей, проникших в ваш дом, и прогоняет их прочь. Он охватывает до 230 квадратных метров. Pest Repeller — это выгодная единовременная покупка на долгие годы. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой. Всего за 999 рублей. Pest Repeller для вашей гостиной, дома, погреба или офиса. Pest Repeller защищает от потенциальных опасностей даже большие производственные помещения. Используйте его на даче. Вы можете оставить прибор включенным на несколько месяцев. Вы будете в безопасности, когда вернетесь обратно. Зеленый сигнал показывает, что вы защищены в течение всей ночи. Pest Repeller безопасен и может быть использован рядом с домашними животными. В холодные месяцы грызуны и насекомые проникают в ваш дом, доставляя вам неприятности. Попрощайтесь с более чем 10 видами вредителей с помощью Pest Repeller. Он работает 24 часа в сутки, все 365 дней в году, без батареек, без дополнительных заправок, без химикатов. За последние 5 лет продано более 1 миллиона штук. Позвоните и закажите Pest Repeller прямо сейчас с 50% скидкой всего за 999 рублей. Это эффективный прибор против вредителей, охватывающий множество комнат и столько квадратных метров, сколько необходимо. Позвоните прямо сейчас, чтобы как можно быстрее подключить Pest Repeller в вашем доме. Pest Repeller просто необходим, когда нужно защитить жилое помещение от нашествия грызунов и насекомых. Устали от непрошенных гостей? Уникальная технология отпугивания вредителей Pest Repeller позволит вам снова почувствовать себя комфортно. Грызуны портят ваши продукты? Pest Repeller поможет справиться и с этой проблемой и сохранит здоровье вашей семьи. Закажите Pest Repeller и получите скидку 50%. Оригинальный отпугиватель насекомых и грызунов Pest Repeller всего за 999 рублей. TMTV. Вакыт ителгәнчә рекламадан соң буласы җырчыларыбызны Әлфияне чакырып чыгарабыз сәхнәнең уртасына. Гомерләрдә әле язма көзле, йөрәкләрдә яшьлек утлары. Әйткән сүзем әллә хак түгелме, яшәр көчне бирә ул бары. Яшьлектәге учакларның сүндермәек утларын, онытылмас ул чакларның кадере.
Яхшылыкка күңелем тола, тоя белеп güzel мизгелләрне, йөрәкләрдә яңа җыр туа. Яшьлектәге ушакларның сүндермәе утларын, онытылмас ул чакларның кадерле минутлары. Яшьлектәге ушакларның сүндермәе утларын, онытылмас ул чакларның кадерле минутлары. Бик зур рәхмәт Әлфия Олганың миллион рәхмәтләре булсын. Матур җырлар, гүзәл Уразованың җырларын безгә бүләк иткәнең өчен. Инде караоке аппаратыннан да без билгеләрне, бәяләрне карыйбыз инде хәзер. 69 бал. Менә булай әйләндерсәң дә, тегеле әйләндерсәң дә шул 69 була. Марсель дустым, рәхим ит әле, чык әле. Барын заманда, әнием яш булганда, әтиемнең күзе тишеп, икәү тормыш корганда, әти батыр булганды, әни матур булганды, мин туачын ни эшләре шатлык белән тулганды. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иргәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы. Мин бәләкәй чагымда, назланып торганымда, төшми тора идең диләр әнинең кулларыннан. Мин бәләкәй чагымда, бип тора идең диләр идән такталарда түгел, әтинең учларында. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иргәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы. Опа! Әкияттәй бала чагымда бер хәсрәтсез үскәнем, әтиемнең учлары, кулларының көчләре, бик арыган чагымда әнием кычагына башларымны салыр өчен кайтам туган ягыма. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкияттә илемдә әти бар, әни бар, иркәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иргәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы. Әле дә матурлар, әле дә матур бар, әкиятә илемдә әти бар, әни бар, иргәли туган йорт, җылысы учагы, әтинең учлары, әнинең кычагы, әтинең учлары, әнинең кычагы.
Әтинең учлары, әнинең кычагы, әнинең кычагы, әнинең кычагы, әнинең кычагы. Әкетей бала чагымда. Молодец, Арсен. Рахмет. Шыннан да бала шакларга алып кайттың сен безне, бала шакларга. Шыннан да әтиле, әниле булып үсәргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Әтиләр, әниләр барыбызга да кирәк, барыбызга да терәк. Без аларны шатландырып, куандырып, сөендереп кенә яшәргә насыйп итсен. Бала хәсрәте, бала кайгысы беребезгә дә күрергә язмасын. Һәм инде шуннан да шушы матур җырга безнең караоке аппаратының да үз билгесе, үз бәясе бар. 72 бал. 72 бик әйбәт, бик яхшы. Ах, дуслар, менә инде уенда уйнадык, шаярында шаярдык, җырында җырладык. Хәтта балларны да алдык. Ә менә кайсыгыз ничә бал туплап, ничәнче урын алганын хәзер мин әйтеп узам сезгә. Һәм инде шулай итеп безнең 4нче урыннан башларбыз. 4нче урынны яулады 89 бал белән безнең гүзәл шивер кызларыбыз Әлфия. Әлфия, рәхимәт чыгып басалы. Ә инде 3нче урынны яулаган 123 бал белән безнең Нәзирә. Нәзирә, рәхимәт. Бияққа басаң да булак, тияққа басаң да булак. Бас әле bu ягыма, бас әле. Ике кыз ортасында басып тору үзе рәхәт, үзе күңелле. Ә инде 2нче урынны яулады 130 бал белән безнең Рәмис. Менә бит 2нче урынга калды. Ә 1нче урын 142 бал. Марсель дус, син рәхимәт чыгып басыгыз. Һәрберегездә бирүк дусларым, матурларым, борчыла күрмәгез. 4нче, 3нче, 2нче урын алган уенчыларыбызны без бер кашан да бүләксез калдырмыйбыз. Бүгенге кичтә дә Йолдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедан махсус сертификатлар белән бүләкләп узабыз сезне. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мамлютова, дом 42, офис 4. Ә инде 1нче урынны яулаган безнең Марсельга махсус Татмус ТВ каналыннан шушындай сертификат бирәбез. Сиңа үзеңнең җырыңны рәхәтләндереп, Татмус ТВ каналыннан күрү мөмкинчелекләре дә бар. Бер-ике сүз әйтеп тә китергә мөмкинчелек бирәбез, Марсель, сиңа. Бик зур рәхмәт бар катнашучыларга, алып баручыларга, Татмус ТВ каналына да. Мин бик бәхетлем әлеге минутта. Мин бер дә көтмәдем 1нче урынны. Әлбәттә бәхетледер, иншалла. Көтмәгән вакытта 1нче урыннар алу барыбызга да насыйп булсын. Көтмәгән, уйламаган яклардан Аллаһ Тәгалә безләргә иеп бәхетен бирсен, шатлыгын бирсен, байлыгын бирсен. Барыбызга да тапкан малларыбызның рәхәтен күреп яшәргә насыйп булсын. Җырлаганыгыз өчен, уйнаганыгыз, көлгәнегез өчен һәрберегезгә дә бик зур рәхмәт. Әгәр инде хөрмәтле тамашачылар, сезнең дә безнең белән шушында үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, җип җиңел. Аның өчен безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, җырларыгызны гына җибәрергә кирәк. Ә без сезне кылач җәеп каршы алабыз җырлауки тапшыруында. Ялгышкына син үземә күзләр салдым. Ә мин юләр шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы юләр диеп, юләр булсам булыйм мәйдан. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы юләр диеп, юләр булсам булыйм мәйдан. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме ялгыш кына иңнәремә башын салдым. Ә мин юләр шул мизгелдән башсыз калдым, башсыз калдым. Уйладыңмы юләр диеп, юләр булсам булыйм мәйдә.
Сендеме ялгыш кына Кылагыма бер сүз салдың Әмин юләр бу юлыда Телсез калдым, өнсез калдым Уйладыңмы юләр диеп Юләр булсам булыйм әйдә Шулай да син бит хәзер Үземнеке бөтенләйгә Уйладыңмы юләр диеп Юләр булсам булыйм әйдә Шулай да син бит хәзер Үземнеке бөтенләйгә Уйладыңмы юләр диеп Юләр булсам булыйм әйдә Шулай да син бит хәзер Үземнеке бөтенләйгә Уйладыңмы юләр диеп Юләр булсам булыйм әйдә Шулай да син бит хәзер Үземнеке бөтенләйгә Шулай да син бит хәзер Үземнеке бөтенләйгә Үземнеке бөтенләйгә Язларда калам язларда Хыялыйлар илендә Анда күзгә мөхәббәттән Фәрештәләр күренә Язларда калам язларда Хыялыйлар илендә Анда башыклар сөйләшә Сандугачлар телендә Язларда калам язларда Хыялыйлар илендә Анда башыклар сөйләшә Сандугачлар телендә Язларда калам язларда Хыялыйлар илендә Анда сафлык, анда пәклек, анда сөю бөрегә Язларда калам язларда Хыялыйлар илендә Анда башыклар сөйләшә Сандугачлар телендә Язларда калам язларда Хыялыйлар илендә Анда башыклар сөйләшә Сандугачлар телендә Анда язды мөхәббәттән Ләйсән ява җиремә Яшьлек язы илһам бирә Һәм моң бирә җырыма Язларда калам язларда Хыялыйлар илендә Анда башыклар сөйләшә Сандугачлар телендә Язларда калам язларда Хыялыйлар илендә Анда башыклар сөйләшә Сандугачлар телендә Анда башыклар
Кызлар сөйләшә, сандугачлар телендә, сандугачлар телендә. Җырчылар Нурислам һәм Илсидә Гысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле балык, күркә запеканкасы һәм оригиналь коймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Шанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. TMTV. Зинера һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 февраль Калинина, 5 балык бистәсе, 6 Биектау, 7 Әтнә, 8 Яшелүзәр, 11 Кайбыш, 12 Мамадыш, 13 Менделеев, 14 Петрәч, 15 февраль Алабуга. Бу бит хит-парадтагы җырчылар. Музыкаль койма концерты. Әлфинә Әсгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлы Әхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль Филармония 297-43-77. Илсия Бадретдинова һәм аның төркеме Башкортстанда 31 гыйнвар Кыргыз Миякә 1 февраль Уфа яңа программа. Без Агросила компаниясе яңа ел бәйрәме белән котлый. Өстәлләрегез сый-нигъмәттән сыгылып торсын, тәмле, сыйфатлы ризыкларга бай булсын. Файдалы ризык табигатыбыз биргәннән файдаланып, үз продукциябызны җитештерергәндә генә була. Агросила, сәламәт тормыш һәм сәламәт дөнья. Фантастический Новый год для всей семьи в Музее Восстания машин. Вас ждут увлекательные мастер-классы, розыгрыш призов. Окунись во вселенную супергероев. Казань, Баумана 44, телефон 216 16 19. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изгевали, Лилия Гыйматдинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фәрит Низамиев, Диля Булат Нигъмәтуллиннар, Ризат Зинера Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сафин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нигъмәтҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. TMTV.
TMTV. TMTV. Яңа ел бәйрәме бер көнгә булса да бала чакка кайтып могҗизага ышану өчен мөмкинлек. Тылсымлы бәйрәм белән кардәшләр. Кыш бабай, мин ел буе үземне яхшы тоттым. Бүләгеңне шыршы астына түгел, гаражга гына кердем. Sizning muhabbating bayrami qizil tuya Par bulbullarday sayrashib yashagiz g'umr bo'yi Tuylar muhabbat gulining parlamatli shashagi Balli jimishga aylansin shashakning kelashagi Sizni qutlab gurli uni sharpat kugashi Barli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin Par bulbullarday sayrashib yashagiz g'umr bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil tuya Әти фатихасы бәхетегіз ашқышы Tuyuğuz parlı turmuştum Tevgi matur basqışı Tigiz gümür veriydigiz Koyup inlerge Parlı mehabet gülügiz Damar şeysin tirenge
Sizni qutlab gurli Ulbishar par kugashi Barli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin Bar bulbullarday sayrashib yashaysiz umr bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Sihri dünyanın sıklandırgıç bakışı Yüreğimge bakıp tura Siyuğunuz yoksa Duymadasın parlatırmış Mehabetin kızgısı Sürülmesin artıp dursun Siyuğunuz kışı Sizni kutlap gürli Ulbishar par kugashi Barli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin Bar bulbullarday sayrashib yashaysiz umr bo'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi TMTV. Жырла Оки. Кызыклы уеннар, талантлы уенчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. TMTV телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда карамый калмагыз. TMTV. Мөселман йолалары буенча туй. Орстында хәләл меню, йоласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ биргәндә яңа өйләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. Senin güzel gülüydün ming'a So'qlanib
Җырчылар Нурислам һәм Илсидә Гысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле балык, күркә запеканкасы һәм оригиналь коймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт саба. Kızlar tınlağız. Hazır barsın da şirin. Min şurayla şak bir yakın diğer. TMTV. Эстрадыбыздың яз жырчылары Эльмира Гилфанова һәм Рафил Җәләлиев концертларына дәшә. 20 гыйнвар Шыгырдан, 7 февраль Актаныш, 14 Искәлмәт, 19 Казан, 21 Арча, 18 март Чаллы, 21 март Байбыш. Рәхмәт итегез. 6+.
Фантастический Новый год для всей семьи в Музее Восстания машин. Вас ждут увлекательные мастер-классы, розыгрыш призов. Окунись во вселенную супергероев. Казань, Баумана 44, телефон 216 16 19. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. TMTV. Кемнәрдер әйттеләр, син кечерәй юлыңда булганда,
Күрсәтмә күз яшын, батылып көңілің тулғанда. Кеткенлерге дәшмә, izleme үткен күн жылысы. Син түгел башкалар юлларда абынып йыгылсын. Кышкырам күкләргә йөрәктәге сүзне таратам. Ни булса да кичә, мин бүген яратам, яратам. Кышкырам күкләргә йөрәктәге хисне таратам. Ни булса да бүген яратам, яратам, яратам. Әйттеләр саташма, сине бик күптәннән саттылар. Син генә белмисең, сиңа күпме пычрак аттылар. Дошманыңны сөеп, кочаклашып җырлап йөргәндә, син яттың йыгылып юлларда абынып үлгәндә. Кычкырам күкләргә йөрәктәге сүзне таратам. Ни булса да кичә, мин бүген яратам, яратам. Кычкырам күкләргә йөрәктәге хисне таратам. Da bugün yaratam, yaratam, yaratam. Yollarda ayırdık dediler. Uçmağız birgelep kanadını kayırdık dediler. Ne bulsa da kişi sil yaktı yıldızın göğümde. Yazmışım göz yaşım yalgızım atlayman bugünge. Kışkıram göklerge yürekteki sözünü tarattım. Da kişi min bugün yaratam, yaratam. Kışkıram göklerge yürekteki sözüne taratam. Ne bulsa da kişi yaratam, yaratam, yaratam. Ne bulsa da bugün yaratam, yaratam. Без китнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. Yüreğimde sin, gel bu şatlığım bir tigim. Akmış gülüm hatırlatteler, matur gözlerin kirpigim. Kırsın mehabetim sinigine, Allah'ı hisser ortak tugilme. Min avam min sinden gözümde, yuvat sin karminin tugilme. Kırsın mehabetim sinigine, Karminin tümene. Ay nuru da yaktı yüzlerin, sen benim yaktı yaşım. Birge bu biz bu dünyada
зинхар минем күңелне. Yüreklerde parılap dipsin, şehit yat gözler kağılmasın. Sine minnen bir kimlerde ayırmasın. Kırsın makabetim sinigine, Allah ister ortak tugülme. Min alal min sinnen gözümde, yuvat zinhar minin küngene. Kırsın makabetim sinigine, Allah ister ortak tugülme. Min alal min sinnen gözümde, zинхар минем күңелне. Мин алал мин синнән күземне, юат зинхар минем күңелне, юат зинхар минем күңелне. Окоп ясау, кар атышлы уйнау, тимер аяк, чаңгы, чанада шуу. Буларны нәрсә бәйли? Яшьлек тавышы резидентлары бу сорауга җавапны белә. Шимбә көне кичке 7дә Татмус ТВ каналын кушсагыз, сез дә белерсез. Очрашырбыз. TMTV. Yatılarga kusalma diye ukalagan bulasın. Jon kayım, jon aşımla, ellenniler oylama, yıldız kuren hemen yol. Yaktı kıyaş bulganda, ey jon aşım, jon kayım sen benim. Jon aşım, Sin kıyasın, күңелемнең күгендә. Нинди бәхет ярый талдым, сине үземә. Эй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күрен әмен юл. Якты кояш булганда, эй җанашым. Ey җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күрен әмен юл. Якты кояш булганда, ей җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күрен әмен юл. Якты кояш булганда, ей җанашым.
Иске Яңа ел бәйрәме уңайыннан Татмус ТВ каналыннан бүләк Яңа ел солянкасы концерт залы тапшыруында. Узган елның хитларын бергә искә төшерик. Җомга кичке 8 Татмус ТВ. TMTV. Самое красивое! Гузель Уразова! Самый хороший Элвин Грей! Бергенов, давай! Ищем на небеса! TMTV. 7:00 агентларын нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, бер максат. Максат сезнең хәерле иртәгез. Уян Татар 7:00 агентлары һәр иртә Татар радиосында. Зинера һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 февраль Калинина, 5 Балык бистәсе, 6 Биектау, 7 Әтнә, 8 Яшелүздән, 11 Кайбыш, 12 Мамадыш, 13 Менделец, 14 Петрәч, 15 февраль Алабуга.
Илсия Бадретдинова һәм аның төркеме Башкортстанда 31 гыйнвар Кыргыз Мияке, 1 февраль Уфа. Яңа программа. Без. Фантастический Новый год для всей семьи в Музее Восстания машин. Вас ждут увлекательные мастер-классы, розыгрыш призов. Окунись во вселенную супергероев. Казань, Баумана 44, телефон 216 16 19. Ничегенде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изге Вәли, Лилия Гыйматдинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фәрит Низамиев, Дилә Булат Нигъмәтуллиннар, Ризат Синирә Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сапин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нигъмәтҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297 43 77. Татлы, тәмле, сый-нигъмәтле Сады хәләл кафесы. Күңелгә рәхәт мөхитле аның якты заллары. Тантаналы никах, туган көннәр гөрләп узар биредә. Шалтыратып заказ бирсәң, хәләл ризык өеңдә. Сады хәләл кафесы. Гвардия урамы 54, телефон 240 29 80. Корстон представляет Глеб Самойлов и группа «Матрикс» с хитами Агаты Кристи. 13 января. Встречаем Старый Новый год вместе. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Өстеңә кияргә җылы киемең, тирләп эшләргә эшең, кайтып керергә җылы өең, өстәреңдә кайнар ризыгың булса, кыш ни, көз ни, җәй ни. Барыр юлларыгын ызайга. Икебезгә уртак газап түгел, уртак бәхет сырык Худайдан. Бер югалсаң тагыл кыен булыр, сөю дигән бәхет дарылыр. Теләмим мин безнең мәхәббәтне, тик матур җыр булып калыр. Сине көтәм, сине килгәнне белеп, икебез дә бераз ялгышкан. Мәхәббәттән качып йөргән өчен, тилмерәбез икәү сагыштан. Бер югалсаң тагыл кыен булыр, сөю дигән бәхет дарылыр. Теләмим мин безнең мәхәббәтне, тик матур җыр булып калыр. Хаталарын юл куймаска башка ялгышка. Мәхәббәтне сынап күпме йөрдек, тапшырырга вакыт язмышка. Бер югалсаң табу кыен булыр, сөю дигән бәхет дарылыр. Теләмим мин безнең мәхәббәтне, тик матур җыр булып калыр. Бер югалсаң табу кыен булыр, сөю дигән бәхет дарылыр. Теләмим мин
Безнең мәхәббәтнең тик матур шәр булып калуы. Бер югалтсаң табу кыен булыр, сөю дигән бәхет даруын. Теләмим мин безнең мәхәббәтнең тик матур шәр булып калуы. Теләмим мин безнең мәхәббәтнең тик матур шәр булып калуы. Тик матур шәр булып калуы. Mana bu jira ketkende Revzel kol şapkanını yaratayın da bir kol şapıp karağız dedi. Köngülü olsun da Revzel'den. Yavlayım digen süzden isim algan kışalım. Ben orada yukarısı işisi bir susana. Yeşi şulay ömür boyu iş fışaldım bir bulu. Dostluk buğundan buğuna hüsnü güzel jarbulur. Fışalım şanasına şeyler cidde arlasın. Şırlar üstengsidir bile iş fışalım arası. İş fışalım arası. Fışalım şanasına şeyler cidde arlasın. Şırlar üstengsidir bile iş fışalım arası. Fışalım arası. Fışalımın dağları Tullunda tuynata. Üzdeki dağ ateşlerin fışkıcırı uyata. Süzge tapkır üçge bakır Saman işe yeşillerimizde. Üzdük yoktan siyev geçir. Üzünlük yoktan kız güzeller. Fışalım şanasına şeyler içinde armasın. Şırlar üstengsidir bile iş fışalım arası. İş fışalım arası. Allah'ın çilek kışkeş Tenlerine sihat girir Suvallarına su işkeş Uşağına varratkanda Üzünün şanla yağında İş kuşalım işi güzel Tuğan şiir kışağında Kışalım şanasına şeyler içinde armasın. Şırlar üstengsidir bile iş fışalım arası. İş fışalım arası. Fışalım şanasına şeyler içinde armasın. Şırlar üstengsidir bile iş fışalım arası. Fışalım arası. Fışalım şanasıla Yeyler jitse arması Jırlap üstten sizilmide Üç fışalım arası. Üç fışalım arası. Fışalım şanasıla şeyler jitse arması. Jırlap üsttensidir bile iş fışalım arası. İş fışalım arası.
pışalım arasın, iç pışalım arasın. TMTV. Татар блогерлары кемнәр алар? Алар нишли? Максатлары нинди? Интернетта ничек популярлашканнар? Татар малай, кызык-мызык, Булат Браво конкурентлармы? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә шоу-без тапшыруында белербез. TMTV. Şortlak yaprak yardı bakşam kayınlarında, bürülenip yaprak yardım enkem kuyunlarında. Barışılılarımda o kadar balam kuyunlarımda. Bügüle koyun jillerge bügüle, bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem, enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Koyaş esilerin koklu yapraklı kevseleri, yanar şaklardan sakladı enkem külegeleri. Yanar günlerden saklasın balam külegelerim. Bügüle koyun jillerge bügüle, bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem, enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Yazı koyun, yeşil koyun, küzgü koyun küzinde. Küzgü koyunlar sağışı enkey kebek tüzemli. Turmuş türlü yokka vurur balakayım tüzinde. Bügüle koyun jillerge bügüle, bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem, enke yüzülgenler gibi balam için üzülem.
Kişke ayaz gökte balkıy yaktı ay Ana karap jimildi yıldızlar Ağlar bizning tüsüle eşkirsiz saf yüzüle Nur sibeler Hisler yakın lakin yırak ara Yazmağan git birge balkırgan Kükke kara ay hem yıldızının sağışı Sızlana yürek yara Kükke kara ay hem yıldızının sağışı Sızlana yürek yara Sağışlanıp serleşe yıldız hem ay Jitmi kullar bik yırak oralar Barı tik birine sönmesin tik suyu Bu sağışlı suyu davalar Hisler yakın lakin yırak ara Yazmağan bit birge balkırgan Kükke kara ay hem yıldızının sağışı Sızlana yürek yara Kükke kara ay hem yıldızının sağışı Sızlana yürek yara Sızlana yürek yara Sızlana yürek yara TMTV. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый! Лануш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Исмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбав, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Зарипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Уррасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. TMTV.
MTV. Кышның зур минусы бар. Минус 30. ТМТВда күңелле кыш. Сәлем, дуслар! Эфирда яшь талантларны барлаушы, аларны сезгә танытучы яшьлек тавышы хит парады. Гадәттәгечә, алар белән сезне мин Диана Таҗетдинова таныштырырмын. Танышып, аралашкан арада резидентлар белән кышкы уеннар турында сөйләшәбез. Кышкы ялларны ничек уздырырга кирәк? Салкын кышта ничек җылынырга? Хәзер белербез. Гадәттәгечә, сезгә премьера тәкъдим итәргә ашыгам. Җыр һәм җырчыны ошатсагыз, 1320 номерына тавышлар юллагыз. Җырны бергәләп тыңлыйк. Хыялымда җанны каем, синең янда җанны каем, күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Төннәрдәбез, йолдызларны саныйбыз, алга барасы юлларның матурларын сайлыйбыз. Güzellikкә таң калабыз, алсу таңлар атканда, күбәләкләр кавыштыра бер-берсен таба ярлар. Уялмыйсың миңа карап, мин сине генә уйлыйм. Хыялымда җанны каем, синең янда җанны каем, күңелемнең иң түрендә Геләр булырмын дип моңланучы Илнур Мифтахов инде асыл егет булып җитсә дә, тау шуырга ярата икән. Кыш көне салкынга бик чыгасы килмәсә дә, мин буш вакытларымны чаңгы һәм тимер аякта шуып уздырырга тырышам. Булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булыр
ишәк атармын, яшәү биргән бәхетем дип. Сине атармын, адашып бар йөрмә әле. Ерак-ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче. Синең җилләрдә адашып бар йөрмә әле. Ерак-ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булармын. Тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашып бар йөрмә әле. Ерак-ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче. Синең җилләрдә адашып бар йөрмә әле. Ерак-ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Илдус Валиев кышкы яларны матур итеп уздырырга кирәк дигән фикердә. Шуңа күрә дә ул кышкы көнне башта урман белән хозурланырга, ә соңыннан рәхәтләнеп шашлык пешерергә киңәш итә. Яхшы киңәш. Язып куйсагыз да була, дуслар. Экраннарда кайтабыз да китәбез җыры белән Илдус. Başkasını aldın mı? Aldım İlgi, aldım. Benim pankalarımı aldın mı? Vallahi unuttum. Тамырларыбыз савылдан, biz авылда үскәннәр. Матур тормыш бәхет дип, матур тормыш бәхет дип, тик авылдан киткәннәр. Матур тормыш бәхет дип, матур тормыш бәхет дип, тик авылдан киткәннәр. Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез. Алламы син кешемесин, китеп, кайтып, китеп, гомерләрне үтәбез. Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез. Алламы син кешемесин, китеп, кайтып, китеп, гомерләрне үтәбез. Әти әни туганнар дип üzülüp тора үзәк. Жанга дава булсын өчен, жанга дава булсын өчен авыл һавасы кирәк. Жанга дава булсын өчен, жанга дава булсын өчен авыл һавасы кирәк. Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез. Алламы син кешемесин, китеп, кайтып, китеп, гомерләрне үтәбез. Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез. Алламы син кешемесин, китеп, кайтып, китеп, гомерләрне үтәбез. Кайда йөрсәк, нишләсәк тә, күңел һаман авылда.
Хәтта жырға да салабыз, хәтта жырға да салабыз, сагынуыбыз хакында. Хәтта жырға да салабыз, хәтта жырға да салабыз, сагынуыбыз хакында. Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез. Аллама син кешемесең, китеп, кайтып, китеп, гомерләрне үтәбез. Китәбез дә, кайтабыз да, кайтабыз да китәбез. Аллама син кешемесең, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Аллама син кешемесең, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Гомерләрне үтәбез. Кайтабыз да китәбез. Аллама син кешемесең, китеп, кайтып, гомерләрне үтәбез. Банкаларны кайтырыз ярамы? Дуслар, яраткан җырчыларыгыз, ошаткан җырларыгыз өчен 1320 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Яшьлек тавышында кем беренче булуын сез генә хәл итәсез. Бөрілген қызыл бұғла, ярыларыңды янлараса, жүрекке яра бұла, ярыларыңды янлараса, жүрекке яра бұла. Син минем, бөрілгәнем син минем, парылганым үзәгемне, өздерәсең син минем, бер генәм син үзәгемне, өздерәсең син ашарбыз, бөрілгәндә ашарбыз, қарылғандай бөрілгәндәй, бергә матур яшарбыз, қарылғандай бөрілгәндәй, бергә матур яшарбыз. Қарылғандай бөрілгәндәй, бергә матур яшарбыз. Қарылғандай бөрілгәндәй, бергә матур яшарбыз. Бергә матур яшарбыз. TMTV
Жырла Оки. Кызыклы уеннар, талантлы уенчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. ТМТV телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. TMTV. Мөселман йолалары буенча туй. Орстында хәләл меню. Йоласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ биргәндә яңа өйләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. TMTV. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Сәламнәр һәм кутлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 1-дә һәм кичке 7-дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10-да. Hotline. Бу бит хит-парадтагы җырчылар. Музыкаль койма концерты. Әлфинә Әсламова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлы Әхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль. Филармония. 297-43-77. Илсия Бадретдинова һәм аның төркеме Башкортстанда 31 гыйнвар Кыргыз Миякә 1 февраль Уфа яңа программа. Без Фантастический Новый год для всей семьи в Музее Восстания машин. Вас ждут увлекательные мастер-классы, розыгрыш призов. Окунись во вселенную супергероев. Казань, Баумана 44, телефон 216 16 19. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Инде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. TMTV. TMTV. Җырчылар Нурислам һәм Илсидә Гысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле балык, күркә запеканкасы һәм оригиналь коймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. TMTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. Венер Нургалиев балачакларын искә алып, кыш көне иң яратып уйнаган уены окоплар ясау диде. Окоплар ясап, бер-беребездән кача-кача кар атышлы уйный идек дип искә алдык, тормыш бит ул мөгъҗиза дип җырлаучы Венер. Бузларында батырта икән тормыш.
килгәнсең икән бу җиргә, янып яшәргә тырыш. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул могҗиза. Бәхеткә эзләп кеше дөньяны иңләп гизә. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул могҗиза. Бәхеткә эзләп кеше дөньяны иңләп гизә. Яхшысында, яманында күрсәтә ул кай вакыт. Кемнәрсен туйган икән бу дөньяны яратып. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул могҗиза. Бәхеткә эзләп кеше дөньяны иңләп гизә. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул могҗиза. Бәхеткә эзләп кеше дөньяны иңләп гизә. Калсын эшең, җирне бизәне гырак. Кышларда бит юллар яра, очарга биек ерак. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул могҗиза. Бәхеткә эзләп кеше дөньяны иңләп гизә. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул могҗиза. Бәхеткә эзләп кеше дөньяны иңләп гизә. Бәхеткә эзләп кеше дөньяны иңләп гизә. Дөньяны иңләп гизә. Ленар Миңнуллин фикеренчә, кешегә ничә яшь булуга карамастан, ул гомер буе тау шуырга яратачак. 50 яшьлек апаларга шана бирсәгез, алар да таудан җилдертеп төшәчәк дип елмайды ул. Ай, Ленар, хыяллый да инде үзең, нәкъ җырындагы кебек. Көзге кебек тип-тигез юллардан текәр җибымда мин җилдерәм. Барсы белән ғарур исәнләшеп, башым кагып сәламнәр бирәм. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Миңа Минимуллин диеп түгел, Гази Нурыч диеп дәшәләр. Начальниклар барсы кул астында, тыныч кына эшли бирәләр. Без ясаган диван урыннарда матур машиналар төзелгән. Сабыйларга шатлык өләшәбез, барысы да рәхмәт йөзеннән. Нурыч диеп дәште хуҗам, уяндым да киттем йокымдан. Эш
урындарымда арып китеп, йоклап китеп дөнья монталыган. Урамда көчле генә халык, плакатлары тотып басканнар. Мине мескен лада семерканы эвакуаторга бет салганнар. Хыялы егет яңагына айнығандай болдым төшімден. Башны осқа идем уйлап тұрам, китәм инде дейіп төшімнен. Қойжам шул чақ дәрші балды мені, қолға затлы ашқыш тұттырды. Әнә тегер жип синікі дейіп, яқшы ішің үшін затруды. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Җипләре минем кулларда. Ни кызганыч, яшьлек тавышы кагыйдәләренә тугры калып, бүген шигырь җыры белән хит парадыбызда катнашучы Раил Гизатуллин белән саубулашабыз. Ләкин талантлы егет алдагы көннәрдә дә безне клиплары белән сөендерер дигән теләктә калыйк. Әти-әни җыры белән хит парадыбызда катнашучы Чулпан Әхмәтҗанова мөмкинчелеге булганда тимер аякта шуырга бара. Балачакта чана шуырга ярата идем. Хәзер бик сирәк кенә тауга барам дип сөйләде башкаручы. Чулпан башкаруында әти-әни җыры өчен 13-20 номерына тавышлар юламый калмагыз. Минем өчен чиксез зур шатлык, нурлы караш, киңәш акыл сүзе, күңел өчен үзе бер сафлык. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Озын гомер, сәламәтлек телим, ямле булсын һәр бер көннегез, күмелмәсен еллар авазына, чәчәк атсын тормыш гөлегез. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы. Йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы.
яшикәле жырлап урын турдан күңел түрендә әле дә ярайсыз бар диеп һәр чак кабатлыймын менә бүген дә әти-әни назын тыйып яшәү бәхетемнең зурдан зурысы йөрәгемдә сезнең өчен яши хөрмәтемнең чиксез олысы әти-әни назын тыйып яшәү бәхетемнең зурдан зурысы йөрәгемдә сезнең өчен яши хөрмәтемнең чиксез олысы хөрмәтемнең чиксез олысы ТМТВ. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Зинера һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 февраль Калинина, 5 Балык бистәсе, 6 Биектау, 7 Әтнә, 8 Яшелүзән, 11 Кайбыш, 12 Мамадыш, 13 Менделеев, 14 Петрәч, 15 февраль Алабуга. Эстрадыбыздың яшь җырчылары Илмира Гыйльфанова һәм Рафил Җәләлиев концертларына дәшә. 20 гыйнвар Шыгырдан, 7 февраль Актаныш, 14 Искәлмәт, 19 Казан, 21 Арча, 18 март Чаллы, 21 март Кайбыш. Рәхим итегез. 6+. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 1, 2, 4 февраль Ярчаллыда, 5 Алабугада, 7 февраль Түбән Камада. Концертларга рәхим итегез. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне ретерле кайнар дискотека. Изге Вәли, Лилия Гыймаддинова, Альберт Нурминский, Диджей Радик, Фәрит Низамиев, Диля Булат Нигъматуллиннар, Ризат Зинерә Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сафин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нигъматҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. Татлы, тәмле, сый-нигъмәтле Сады хәләл кафесі. Күңелгә рәхәт мөхитле аның якты заллары. Тантаналы никах, туган көннәр гөрләп узар биредә. Шалтыратып заказ бирсәң, хәләл ризык өеңдә. Сады хәләл кафесі. Гвардия урамы 54. Телефон 240-29-80. Корстон представляет легендарная группа Nautilus Pompilius с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. ТМТВ. Кышкы яларыгыз күңелле усын өчен тау шупта тимер аякта чаңгыга да басырга кирәкми. Иң мөһиме якыннарыгыз, дусларыгыз янәшәдә булсын. Алар булганда гына тау шоуда күңеллерәк булачак бит. Беренче эшлекне ачып җибәрәбез. Яшьлек таушы тапшыруның 3нче урынына лаек җырчыбыз сезнең экраннарда.
Сөю көпірінде ялғызым мен Еске алам hər бір мезгілні Қабатланмасалар hiç bir вақыт Сен өтірдің менім кеселеріне Сен ерақта қалдың ерақ язда Мен көрмәдім сені көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Сен ерақта қалдың ерақ язда Мен көрмәдім сені көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Yazmış bergen en zor bölek edin Şın yürekten seni yarattım Ayrılışı gazabından yadıp Jırım bilen könlüm yuvattım Sen yürekte kaldın yürek yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba atlım keng uramdan Qarlar yawa yaşlı gözüme Sen yürekte kaldın yürek yazda Ben görmedim seni gözüme Kışka taba atlım keng uramdan Qarlar yawa yaşlı gözüme Сүнді сиңа булган шашқын хисләр сөюі біз көптен қатері Барлық өпкәм яшым білән тама Ятып қаламың су көзілерді Сен ерақта қалдың ерақ язда Мен көрмәдім сені көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Сен ерақта қалдың ерақ язда Мен көрмәдім сені көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Қышқа таба атлым кең урамнан Қарлар яуа яшлы көзіме Qarlar yawa yaşlı gözüme Рамиз Галиев кичкенә сеңелләре белән ыллы таулардан чанада шуырга ярата. Үзенә күрә бер рәхәтлек. Әле кычкыра төшсәң, бар стресс юкка чыга дип киңәш итте җырчы егет. Рамиз Галиев башкаруында якты хыял җырын тыңлабызык. Икенче урынны киләсе резидентыбызга тапшырабыз. Yakta yıldızlar yırakka düşe Barda yakında sina yenişe Hıyal kanatı üsseyin nerede Durmuşka aşa Büyük göklerde Bəxtin ənin nurlansın Geçer yılğan yırak yol olsun Sözlerinden şerbet daralsın Düşmanların dost bolup kalsın Yüreğini tınla hıyallarına Şınlaşsın yattı oylarda Yazmışına bugün özün koca Barısı da senin kollarda Көктен қарасам, барда бір ұшта Бұ дүния бұ жер, өзі тамаша Изгі қияллар ашар тұрмышқа Барсы да болыр, көклер болышса Бәхітіңнен ең нұрлансын Кешер йылған ерақ yol алсын
Сүзләреңнән шербет таралсын, дошманнарың дос болып қалсын. Йөрәгеңне тыңла хыялларда, шынлашсын якты уйларда. Язмышыңа бүген өзің қожа, барысы да сенің қолларда. Па-па-па-парам-парам, па-па-парам-парам, па-па-па-парам-парам, парам-парам. Хыял қанаты өрілсін көкке, үш хыялыңда мәлейің нұрлансын. Кешер йылғаң ерақ йол алсын, сүзләріңнән шербет таралсын, дошманларың дос болып қалсын. Йөрәгіңне тыңла хыялларда, шынлашсын якты уйларда. Язмышыңа бүген өзің қожа, барысы да сенің қолларда. Па-па-па-парам-парам, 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 парам-парам, па-па-па-парам-парам, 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 парам-парам. Hey! Рузия Шамкаева фикеренчә, кыш йоклар өчен менә дигән вакыт. Эшләр дә әлләнни күп булмый. Рәхәтләнеп ял итәргә була дип килде җырчы. Алай димә, Рузилә. Коеп кар яуса, барыбыз көрәк тотып күңел ачарга тиеш булачакбыз. Абсолют лидер сезнең экраннарда. Карыйбыз. Синең белән бәйләнде, син очраткан көннән минем тормыш әкият дөньясына әйләнде. Хыялымда йөргән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Хыялымда йөргән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем
Каратышлы уйнаганда иң мөһиме тәрәзә янында уйнамаска. Чаңгы шуганда таякларны булгамаска. Киңәшләремә колак салып, ялларыгызны күңелле уздыругызны теләп, мин Диана Таҗетдинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье. Туган көнеңдә, әнием. Фатихаңны бирдең, ак биләүгә безне биләдең. Канатланып, көнне төнне белми, бишек җырын җырлап киләдең. Әнкәй бәгърем, яшә йөзгә кадәр, әй сөйкелем, йөз яшәс булыр.
Яраткан кешеңне бәйрәм белән котларга телисеңме? Бүләк таба алмыйсыңмы? Иң яхшы бүләк музыкаль бүләк. Татмус ТВ каналына шалтыратып котлау бир. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында үзең теләгән җыр белән изге теләкләреңне җиткер. Белешмәләр өчен телефон 567 13 32. TMTV. Татар блогерлары кемнәр алар? Алар нишли, максатлары нинди? Интернетта ничек популярлашканнар? Татар малай, кызык-мызык, Булат Браво, конкурентлармы? Сорауларга җавапларны якшәмбе кичке 7-дә шоу-без тапшыруында белербез. TMTV. Tuğanım, men senin tuğanım. Biz tuğanlar bürük nesilde. Sen atarda küngül, senin bilen jingil. Tuğan bulgaş rahat yaşarga. Yar yale, sen bar yar yale, min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyen işlerge. Yar yele, sen var yar yele, min var. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyen işlerge. Sen benim yüreğim, men senin yüreğin. Yaşasak türlü dilekte, gül şeşegin kıya jimirle kıya. Tuğan yaşı her şah yürekte. Yar yele, sen var yar yele, min var. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyen işlerge. Әлбәттә, һәр вакытта шулай итеп туганнарча яшәргә язсын дуслар. Туганнар бер-беребезне онытмыйк, бер-беребезне кадерлик. Бу дөньялар 3 тиенлек булса да, бер генә яшибез, берәгәйле яшәргә кирәк. Бергәләп, яр яле, син бар яр яле, мин бар нихәл туганым дип яшәргә. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyen işlerge. Yar yele, sen var yar yele, min var. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyen işlerge. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyen işlerge. Birga sayma bir yaşarga nasip etsin Xudoy. Avurtmag'iz, shirlamag'iz, salomat bo'ling'iz.
Яраткан кешеңне бәйрәм белән котларга телисеңме? Бүләк таба алмыйсыңмы? Иң яхшы бүләк музыкаль бүләк. Татмус ТВ каналына шалтыратып котлау бир. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында үзең теләгән җыр белән изге теләкләреңне җиткер. Белешмәләр өчен телефон 567 13 32. TMTV. Внимание! Горячие скидки в холодный период. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Закажите восхитительную коллекцию постельного белья «Аморе» по специальной цене от 1999 рублей. Струящиеся богатства коллекции «Аморе» привнесут в вашу спальню удивительную атмосферу изысканных дворцовых спален эпохи Возрождения. Просто выберите вариант, который вам больше всего подходит. Аморе белый, изысканная элегантность, выбор поистине утонченных натур, стремящихся к совершенству. Аморе шоколад, сладострастная таинственность, подходит для людей романтичных и страстных. Аморе золото, таинство прекрасного, глубокие насыщенные цвета и панно с мотивами эпохи Ренессанса подарят вам особое королевское наслаждение. Мои друзья, зная мою слабость к классике, они мне подарили тюль Аморе. У меня вот теневая сторона, солнце, если бывает там, например, только до обеда, то с этими шторами такое впечатление, что озаряется все солнце чудесным золотым цветом, создает настроение. Потом я по телевизору увидела ролик постельного белья. Я была безумно счастлива, думаю, господи, ну надо же. Как будто меня услышали. Там предложили 3 варианта. Белый, шоколадный и золотистый. Ну, конечно, я выбрала золотистый. Подберите к любой коллекции «Аморе» прозрачный нижнейший тюль и шторы, которые гармонично дополнят ваш новый интерьер. Утонченная нежность ткани и роскошь орнамента постельного белья подарят вам незабываемые минуты блаженства. В коллекции «Аморе» используется искусственный шелк нового поколения. В отличие от натурального шелка, он практически не мнется. К тому же это белье удерживает прохладу. После стирки ткань остается такой же гладкой и нежной, а краски остаются яркими в течение многих лет. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Постельный комплект «Аморе» – это эксклюзивное решение. Комплект «Аморе» – это просто чудесное приобретение. Просто королевский подарок. По вашему желанию мы дополним ваш комплект элегантным покрывалом, шторами и тюлем, скатертью или легким воздушным халатом в тон вашей коллекции. Просто выберите вариант, который вам больше всего подходит. Восхитительная коллекция «Аморе» станет вашей сегодня по привлекательной цене от 1999 рублей. Позвольте себе комфортный королевский отдых. Это предложение ограничено. Звоните прямо сейчас. Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Лануш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Хисмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. TMTV. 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 Кышка яңа пуховик аласы була инде.
Çünkü eskisін жай күні киіп тоздырды. Karlar yağar bugün Min tuğan kış geldi bu yılda Gınar uzgan sayın tuğan günler Günellerdeyken kıyında Eleceğe olamaz bir nersede Ellekedey tugel bir günde Asa yalvar bulagi sinimina Karlar yavan şuşa bir günde Asa yalvar bulagi sinimina Karlar yavan şuşa bir günde Min yarattan karlar yağladı Min yarattan karlar yağladı Min yarattan karlar yağladı Hayırlı kez dostlar, яңа yıllar bilen sizne. Яңа yıl bilen. Жырчылар жыйылган җирдә төнен шум бию коллективы ачып җибәрде. Аларга көчле алкышлар. Рәхмәт сезгә, җегетләр, кызлар. Инде бүген кич дәвамында сезнең белән без булырбыз. Минем янәшәмдә үзенең тулы формалары белән, түбән тавышы белән сезне сөендереп торучы, алып баручы. TMTV премиясендә иң яхшы алып баручы номинациясендә җиңү яуламаган Айрат Ильясов. Җегетләр тунда шоумен диләр, ә менә хатын-кызлар тунда шоу-вумен дип әйтәләр. Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Сафарова. Һәм беләсезме нәрсә әйтеп китәсе килә? Мин бүген гомумән Малинада. Шулаймы ни? Менә бер яктан безнең Гөлназ Сафарова булса, һәм инде вокалда торучы кызлар белән дә таныштырып китәргә рөхсәт итегез. Венера Садриева һәм Айгөл Миндиярова. Кызлар, без алга таба дәвам итәбез. Ирония судьбы кинофильмында герой мунчага барса, без исә TMTV телеканалы артистлары бергә җыелып бүген зур бәйгедә катнашабыз. Җырчылар җыелган җирдә дип аталар бүгенге безнең бәйгебез. Һәм инде хөрмәтле тамашачылар, сез дә үзегезнең дусларыгыз белән бергәләшеп җыелып, бүгенге безнең бәйгегә кушылып утырыгыз. Вәгъдә әйтәм, бик матур җырлар күп иттереп яңгырар. Достар, күрүгезчә, инде белүгезчә, безнең монда 5 команда җыелган. Алар бүген үзләрен актерлык осталыгында, импровизациядә һәм музыкаль викториналарда сынап караячак. Ә инде әлеге командаларның тырышлыкларын безнең жюри әгъзалары билгеләячәк. Кемнәр яхшы да, кемнәр бераз гына артта калыр икән. Татарстан Республикасының халык, Башкортстан Республикасының атказанган артисты, юморист Җавид Шакиров. Безнең алкышлар, дуслар. Аның янәшәсендә бик матур, тыйнак кына җырлы гаилә Татарстан Республикасының атказанган артистлары Рафаэль һәм Динә Латыповлар.
сарайдагы сынығыррақ алқышлық жюри ағзаларына. Dostlar, mana shulay biz komandalarga bo'lindik. Lekin bir nyuans, bizga hozir komandalarga ism o'ylab chiqarishga kerak. Lekin siz o'zingizga o'ylab chiqarmaysiz, kundash komandalaringizga o'ylab chiqarishga kerak. Gulnaz, men hozir anlatib ketirman narsa ishlarga kerak ekan. Masalan, birinchi komanda ikkinchi komandaga bir qiziqli ism o'ylab chiqaradi. Ikkinchi komanda uchinchi komandaga ham shulay davom etamiz. So'ndan beshinchi komanda Şolay birinchi komandaga bir endi qiziqli, ya bo'lmasa qiziq bo'lmagan ism o'ylab chiqarishga tegish. Kuldirishga tirishing'iz, bir-biringizdan azroq kulib olsangiz, ne bo'la? Siz o'ylay turig'iz, nima? Aliga совещаниялар o'tkarigiz, kimga nindi ism ko'proq bora, biz esa o'zimizni yangi yil kishimizni eskitgich jir bilan davom etamiz. Eskitgich duet bilan davom etamiz. Ayy, sizning qarshingizda bugun yangi yil kishida Landish Nig'matjanova va Munir Rahmayev. Bayram bilan Landish Nig'matjanova va Munir Rahmayev. Endi bankimizning eng qiziqli ham eng motor mezgillaridan birisi kelib jetdi. Hozirgi mezgillarda biz komandalarning ismlarini bilajak. Biz ham birinchi komandaning kapitani Salovat Minixanovga so'zni berasiz kelar. İkinci komandaga nindi isim qo'shganlar mekanalar. Salovat, siz shunday ko'p o'yladingiz. Ali xomanda o'ylaylar, emas? Ali xomanda hal etib bitirmaganlar oxirisi. Kengashlar bular, kengashlar. Salovat Raisovich, zinhar uchun turib bosib aytagizlar bizga. Bizning bir necha variant. Tak. Ayda. Birinchisi Ali Babaga
İkincisi VIP ateşke VIP tavuklar. Üçüncüsü Subhanallah. Güzel Urazова Subhanallah degендегенә yılmayып куйды. Я калганнар ну? Нинди вариантлар бу? Калган сүзләрне ул белми. Такая красивая, Subhanallah. Шуннан гына белә, шуңа күрә. Subhanallah кирәк. Subhanallah. Алайса Subhanallah командасы бирәбез, шулаймы? Но миңа беренче исем бик күбрәк ошаган идерсеңне. Миңа калса Илдарга. Али Баба һәм 4 хатын. Икенче вариант VIP ateşke VIP tavuklar. Юк, Али Баба һәм 4 Ali Baba'ga 4 хатын. Тагын бер хатын. Ali Baba'ga исем. 4 хатын. Илдар, ярар, бүген генә булса да 4 хатынлы булып тор. Бәлки сиңа ошап китәр. Юк, аңа ошавыны жар, гүзәлгә ошамас бу вообще бердә. Рәхмәт, әйдәгез Самырдар алкышлыйк. Икенче команданың исеме Али Бабага 4 хатын. Инде хәзер икенче команданың җитәкчесе, командиры Илдар Хакимовка бирәбез сүзне. Илдар, син өченче командага нинди исем уйлап таптыгыз сез? Бер хатынга 4 Али Баба, бара. Уйлаштык та, монда вариантлар бик күп, бик катыларын алып тормадык инде шундый. Бурсыклар дип кушырга булдык. Бурсыклар? Безгә ошо Илдар, ошо Бурсыклар командасы. Булат Байрамов, исәнмесез? Әйдә тагын бер тапкыр торып басыгыз. Сезгә алкышлар. Сразу әйтим исемнәрен. Сразу. Әйдә тыңлагыз алайса. Габделҗаббар Кандалы исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия, бию һәм җыр театры. Кабатла. Шуңа күрә без моны азатлап тормадык. Ярыймы безгә моны язып бирергә? Юк, ярый моны кыскартырга. Кандалы оныклары. Супер! Әле мөһиме шул тарихи бит, эчтәлекле Кандалы оныклары. Татар теле ТМТV каналыннан башлана. Рәхмәт әйтмәсәгез дә була. Җыеным адамда әйтергә рәхмәт. Безнең 25 вариант иде. Тик без акча яратканга күрә Ararat компаниясы безгә 1 миллион сум акча бирде. Шуңа күрә Т хәрефсез генә Арара дип исем кушты. Һәрберсенең баш хәрефләрен алып. Арара. Бәйдәк 5нче командабыз безнең Арара командасы. Рифат, сез кабул итәсезме әлеге исемне? Рәхмәт. Ошый сезгә. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә мондый исемне Әлбәттә кабул итәбез, бик зур рәхмәт. Без куатракны көткән идек, Кәүсә әйтмешли. Но рәхмәт. Бездә шулай ук 3 фикер, солдатлар әйтмешли. Беренче фикер Ренат Абай Рахматуллинники булды. Не себе не людям. Монсы кайсы Так. Азали нәрсә тәкъдим итте? Азали әйтә, мандарин кабыклары диде. Һәм Алсу Азатныкы кефер пычмагы. Кайсысы сезгә ошый шуны бирәбез? Миңа мандарин кабыклары ошый. Мандарин инде ул яңа ел тематикасы, шуңа күрә мандарин кабыклары безгә ошый. Рәхмәт сезгә. Мандарин кабыклары сезгә алайса. Рәхмәт. ТМТV. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. 7:00 агентларын нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, бер максат. Максат сезнең хәерле иртәгез. Уян Татар 7:00 агентлары. Һәр иртә Татар радиосында. Бу бит хит-парадтагы җырчылар. Музыкаль койма концерты. Әлфинә Әсгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль, Филармония, 297 40 77. TMTV.
Кайсы җырчыга сәяхәт итү өчен? Кайсысына мантый? Кайсысына тәүлектә 24 сәгать кенә булу ошамый? Аларны бөтенләй аңламассың. Ләкин мин Лилия Хайруллина барысын да аңлатырмын. Пәнҗешәмбе көнне кичке 7-дә очрашырбыз. Көтәм! TMTV. Ягъни җырчылар җыелган җирдә кичә алга таба дәвам итә. Командаларның исемнәре билгеләнде. Димәк, батлны ачып җибәрәбез, дуслар. Уен булсын, һәм шәм җырларга бай булсын. Шуңа күрә без җырчылар җыелган җирдә үзебезнең кичебезнең беренче караоке турын башлап җибәрәбез. Һәм ул попурри дип аталачак. Әйдәгез әле командалар, музыкаль сәләтләрегезне тикшереп карыйк әле. Беренче команда мандарин кабыклары. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Ак чәчәк аткан шымыр, шау чәчәктә ак сирень. Ак шымырдай ак сирень, кайсын мин сиңа сөйлим. Ак шымырдай ак сирень, мин гашык булып йөрим. Ак шымырдай ак сирень, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымырдай ак сирень, мин гашык булып йөрим. Рәхмәт! Хәзер без сүзне көчле алкышлар белән Али Баба һәм аның 4 хатыны командасына бирәбез. Али Баба һәм 4 хатын! Akbayınlar arasına, akbayınlar yanına. Gelip gittin sin yürürüm, ey bağına bağına. Sılı sılı ak gülmenin, sin aklıqa kümenin. Gözlerime sin üzünden, bayın bulup gülenin. Ayısı bayına, kaysı sin, ayrılmadık dıram. Yalğış kayını, kışkanımın, minanı sindip dıram. Kaysı kayında, kaysı sin, ayrılmadık dıram. Yalğış kayını, kışkanımın, minanı sindip dıram. Minanı sindip dıram. Üçüncü komanda Bursuklar komandası. Başkalarına gözde salmayım size görgenden birli. Ey kalmağaçları, sayri sandılaşları, sayri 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 sağındıra başladı. Ey kalmağaçları, sayri sandılaşları, sayri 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 sağındıra başladı. Сүзебезне хәзер икенче командага бирәбез. Һәм инде Хандалы оныклары. Җырларга әзербезсез алкышлар. Güzel.
командасы. Барымыз бірге билейміз! Ринат абай мындағылай беймейлі. Dünyada senin güzelliğin yine sırlanır. Duyamadım mesajlarına dikimdir. Özüm silimine durulap gitti. Esina dik uçiniydi. Roza roza sürgülü. Kömür karım iğnesini. Onu da almayın. Roza gülgeyin. Roza gülgeyin. Gülgeyin gülgeyin gülgeyin. Roza roza sürgülü. Dikti gözü yeşillerini. Onu da almayın. Roza gülgeyin. Roza gülgeyin. Gülgeyin gülgeyin. Onu da almayın. Roza gülgeyin. Roza gülgeyin. Dostlar, güçlü itib alkışlayız. Siz молодцы. Karaoke Battle'ның birinci turu şunun bile tamam bizning alkışlar. Şunu aytып кетейін, әлбәттә тур тәмамланғаш, жюри ағзаларына сөзді бермәсәк, менімше бірден дұрыс болмас. Әйе, әлбәттә, бүтін команда да тырышты, ләкин сөз сезгә, шын профессионалларга ничек уйлайсыз? Кем яхшырак булды, ә кем біраз гына арттарак қалды? Hürmetli dostlar, hürmetli konaklarımız, hürmetli alıp barışçılar, cemaat bizden aramızda birden bir güzel tatlarımızdan birisi ol Dine Hanım şuna göre bizge hatınıza her vakit hürmet, sizin fikrini iştesi gile. Rahmet, rahmet. Mene bilesizmi, big rahatlanıp tınlap oturduk, özümüzde koşulup jırladık. Aybil, hem men şunday fikrga keldim, şul hadli ustalık bilen boshqardilar. Mene birsin ayırıp, birsine kimrek, birsine kübrek bal koya almayım. Xатын kız bularak bütün üstüne de bir türlü açko koyam. Hem irlerge sözlü birem. İrler barında xатын kız tilin tuyarga teyiş. Mında cemaat birinde şokur bukur yok. Bin kilişem unar bal. Dürüst mü? Oyunumuz indi әлбәттә күргәнлек işe бик шәп башланып килде. Алда да шулай дәвам итәрбез дип өметләнәбез. Әлегә кичне оештырырга ярдәм иткән спонсорларыбызга рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Иң беренче чиратта тапшыруыбызның генераль спонсоры хакында әйтеп үтик. Тапшыруыбызның генераль спонсоры Три богатыря торак комплексы. Изумруд ювелир кибетләре, яңа елның бәхетле мизгелләре. Менә бит, менә. Татар чәе, кешеләрне берләштерүче, гаиләне бергә җыючы тәмле чәй. Жаным поселогы, кулай бәягә җир участоклары, шулай алкышлыйбыз. Һәм безнең тагын бер спонсорыбыз Бауман урамында урнашкан музей Восстание машин. Восстание машин музее. О, нинди шар. Әйдәгез спонсорларыбызга тагын бер тапкыр зур рәхмәтләребезне әйтеп, көчле алкышларыбызны бүләк итәбез. Рәхмәт. Билгеле, эстрада артистлары бик күп яхшы сыйфатларга ия булырга тиеш. Шуларның берсе актерлык сәләте. Менә нәкъ хәзер без сезнең актерлык сәләтен тикшеребез дә һәм киләсе бәйгебез дә нәкъ шулай дип атала. Актерлар караокесы. Ура! Хәзер без сезгә аңлатабыз. Һәр бер командадан берәр вәкил чыгып, монда сәхнәдә экранга карарга тиеш була һәм экрандагы эмоцияләр белән әлеге җырны башкарырга кирәк. Сез әзерме? Әзер булсагыз, Мандарин кабыгы командасыннан Рамил Шараповны сәхнәгә дәшәбез. Рәхимит! Сәхнә сиңа! Раз. Слушаларыз.
Dilegi tileklerini güllerge örüp birem Gülge kadirli bir diyem Tuğan günün bilen kutlayım Jırlar yazam bulekke Sen güzelim güzel kayım Matır bugün bigrekte Bulup kaygı kurma Sağışlarına uğralma Salavatga yaktı bulsun Parangıga yuvalıma Bulup kaygı kurma Sağışlarına Tuğan günün yaktı bulsun Karangıdan yugalma Hey! Alkışlayımız! Gök sularga yeşligimni kızganıp Uturma doğan gününde yeşlerini sulanıp İyisinciler, nasap seni baş isimler Koyunlar, sayırar kışlar Sayın sinde Rebukanka bulup kaygı kurma Sonuçlarda uğralma Yo! Beni yaktı bulsun Karanlığa yuvalma Kaygı kurma Молодец! Mandarin Qobiqlari komandasi vakili humorist Ravil Sharapov. Молодец, rahmat. TMTV. Жырла Оки. Кызыклы уеннар, талантлы уенчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. TMTV телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. TMTV. Müslüman yılaları boyunca туй. Орстында халал меню, йыласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ бергәндә яңа өйләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. TMTV. Шигинде кайда? Үземнең яраткан изумруд кибетендә. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изгевали. Лилия Гимадинова, Альберт Нурминский, диджей Радик, Фәрит Низамиев, Дилә Булат Нигъматуллиннар, Реза Синирә Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сафин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нихматҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297-43-77. Татлы, тәмле, сый-нигъмәтле Сады хәләл кафесы. Күңелгә рәхәт мөхитле аның якты заллары. Тантаналы никах, туган көннәр гөрләп узар биредә. Шалтыратып заказ бирсәң, хәләл ризык өеңдә. Сады хәләл кафесы. Гвардия урамы 54, телефон 240-29-80. Корстон представляет Глеб Самойлов и группа «Матрикс» с хитами Агаты Кристи. 13 января. Встречаем Старый Новый год вместе. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Biz endi sizning ruxsatingiz bilan sizni ikkinchi komandaga topshiramiz. İkinci komanda vakilini chaqirib sahnaga oldi bo'lsa Ildor Hakimov.
Neydi jür bu? Ofti. Abaga sesagi. Abaraday seyrili senin mehabetin başan şayşak atar bilmezsin. Kanı verip süne kalırsa beda işitmezsen indi girmezsin. Abaradan yuka mehmet sıramazın indiğine mandur şeşek atsa da Dağlaşım mavine bine yuğaldırga Gözlerinde yul avutırıp yulgar yatsa da Sin aşık mavine bine yuğaldırga Yılların basıp altın yatsa da Dersen dağım Arırman ayırıp Arasını izlep Kursen dedim yoluna baba Mine yuğaldırga Basin aşıma yollarında uğdırga Üzülüp yatsa da Sin aşıma mine yuğaldırga Yollarında öyle altın yatsa da Bitti Молодец! Ildar, ну ничек сеңа ятып жырлау, рахат мı? Bana деген Bir de yattım jırlagan yok yani. Mine bu fişkini konsertlarınızda da kullanırga kirek. Süper, Yattım rahatlanıp jırlaysın. Rahmat ildiği için. İldar Hakimov! Indi anlagansızdır kimning şiratda ekenligini, değil mi? Turmuşta ol şunday bek sabırgına, tıynaqına, lakin sahnada o gümümen ikinci kişiga aylanırga mümkün. Ey, şuna göre ayda sahnada nindi kişiga aylanışagan haberga qarab o'taylik. Sahnada Ildar Ahmatov. Elşe diler. Sikerek başlıyorlar arkadaşlar. Hop. Uçraşmaklar, akıydızlar Dırravi kavuşav, halı doğulan olacak Hep minutlar Yıldan tuğanlar Bitti işte öyle Hop Dağım var hele, dağım var Koy Şimdi akıdım dedik İnkarıma karşı Dilimler Korkmadım Dağım bir de İnde Ötlenine Silman bin Basılıysa bakalım Önemli dililer İsteyenler Düşmanlar Seninle Pilotlar belki tugullar. Nerse buldu bu? Bir buldusu bu? İldar bu bir heybet buldu. Benim ağzım şey yalmayı. Klip dige yılmayıp kaldı. Әлі Ildar Hakimov'tan soң һаман авыл жыйылып бете алмый. Менә Ахматовтан соң уже вообще. Ой, рахмат. Молодец. Бар кайт. Спасибо. Рахмат. İldar Ahmetov dostlar, bizning alkışlar. Şevket abi. Aytagız ezrekdə tın alıb alıyıq alıyımı? Aytagız əli, nişik sizge, nişik bara bu beygi? Barası da aşıyma jüri ağzalarına. Şul kadar barğızda usta başqardınız imi. Менә Илдарның иң шәп
жырлаған жерлері, ятып жырлаған жерлері болды. Ноталары бик матур шықты емес ол түсті. Әміне, Илдар, нишке тауыш білен матур жырладың? Әлі тағын анна ұялып жырладың, шондай не, тағын қайсы бик моменттар. Жиреніп те жырлады әлі бұл айттырым. Жиреніп, ол меге қарап жиренді. Шына көре, робот болдыр алмадың, роботны, келелі мұнда, келелі. Робот болып, көрсетті. Ішлей аласың мұшын? Yok, şey almayayım. İşley almayısın. Ha? Çık bula ol. Жауы табы попугай біле роботны бұтады. Да, ярар. Бұтаса бұтабын. Но, жамағат, алқышлар жігітлерімізге. Афарин! Илдар! Сиңа шын роботларының үзлерінің нешік тұтырға тейішлерін көрсетейік ме қазір? Көресіңіз келемі роботларына? Әйдәгіз, қаржалығы сөздерін сахнаға шақырамыз роботларымызды. Илдар, көрдің ме роботларды? Міне шушынды роботларды, һәм бүтән роботларды біз бүтінімізді біргелеп, Бауман урамында орнашқан Восстание машин музейіне барып көре алабыз. Біздің спонсорымызға зор рахмәтләр. Әйді біздің жүршілер жиылған жерде кеші біз алға таба дәуам еті, һәм ширатағы жүршібіз сәхнәге шығар. Шын тұрмышта ол яратам бітті кетті дейіп жырласа, қазір есе ол сәхнә бізде ақ қайын дейіп мұңланыр. Илназ шық сәхнәге еді. Заманында Венера Ахатовна бұл жырны Мөнир білән жырлағанына өкінсін әлі, емі? Міне сенің поддержкаң. Кеттік! Sandu aşka serenisiyle hayatında akayan şu kayınına sayıla bayalım seni sağan anı sayan mini Mini koya dilinizi gayet derdiyor. Sen sonra seni saya Mini seni sonra saya Yarışasın sağınıp hayır Gitti bağlan Ay gençlik Ay Niye bulmadım İkenler Bir sandığa Seni hayır Nege bulamadı İnsanı doğar Seni koyuyor Nege bulamadı Nege bulamadı Gülgaş Seni koyuyor İlnaz Garipov. Hayda bir vişne. İlnaz Garipov. Ақырыланы
Bizning komandasi Ilnaz uchun nechik jon atdi, nechik yaratalar o'zlarining G'aripovlarini. Bizning alqishlar do'stlar. Tag'in kuchli alqishlarni bo'laga tik. Ham albatta Ra komandasi ham sahnaga bir chiqaramiz. Renat Rahmatullin. Demak, so'z Renat Rahmatullinga. Еще один круг. Mamılı şişme uyana giş Bunu bakşasın yıkırıp şöğana Yanmalarına beğenir yaş Yaşlı gülmüş şişmeleri Yıraktan balkan bunlarında Yollarında Yollarım Yol almaz şişmeler Yaşları Yırakta halkın mumlarında Yılanlar armut günlerinde Yollarım Yol almaz şişmeler Sıkra Eğleşirmez Makşiriniz şişmeler Eğleşmez geçer İçtiğim şişmeler Bir aksa Halkın buğlarında Halkında Ağlarım Yok olmaz şişmeler Yaşlı gün şişmeleri Yırakta halkın bunlarında Onlar dargın günlerinde Yağlarım yok olmaz şişmeler Rahmatullin. Ayran, sen ko'rdingmi hip-hopni nechik bir yerga kerak? Hip-hop Renat abinin hip-hopu da şulay beyler. Bu benim özümden hip-hop. Super hip-hop. Bu inski. Rahmat do'stlar, davom etib alqishlar bir-birimizga. Nechik sizga atmosfera? Dinapa, Rafael abi. Qarab turam, biyib o'tirasiz. Gulnaz ko'rdingmi sen nechik? No'sin albatta, siz eshitdingizmi sing'ali? Rafael ham Dina Latipovlar Три богатыря degan turar kompleksdan o'zlarini fatir olganlardi. Shunga ko'ra ular big shot, big qanag'at, parkda yonindadi, metroda yonida. Shunday yaxshi iyun oyida qo'shinlarga jinamiz deb so'rab turdi bizga Dina opayi. Iyun oyida mana naq shu sostav bilan sizga qo'noqqa da kelamiz, ya'mi? Kelamiz. Mebel tashirg'a. TMTV Жырчылар Нурислам һәм Илсидә Гысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле көрәш тапшыруы. Тәмле балык, күркә запеканкасы һәм оригиналь коймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. TMTV Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба. TMTV Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200.
Азат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 февраль Калинина, 5-сі Балдық бестесі, 6-сы Биіктау, 7-сі Әтні, 8-сі Яшілүздер, 11-і Қайбыш, 12-сі Мамадыш, 13-і Менделец, 14-і Петреч, 15-ші февраль Алабуға. Балалы солянка! Ура! Зур ғойле концертына барабыз! Танылған артистлар үзлерінің балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Ланыш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Исмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчантаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. TMTV. Dostlar, яңа ел җитүгә бары тик санаулы минутлар гына калып бара. Тиздән, бик тиздән без 2018 елга аяк басачакбыз. Яңа елда безне бары тик уңышлар, ак бәхетләр, сәламәтлек һәм байлык көтсен иде. Әйдәгез әле бергәләп яңа елны чакырабыз. Яңа ел! Яңа ел! Яңа ел! Яңа ел! Яңа ел! Яңа ел! Салмақына әри қар бөртекләре, буялган көннәре хатирәгә әйләнде. Тик ышан юк сәбәп, моңаеп утырырга бар дөньяда әзер. Яңа ел каршыларга, кил яңа ел, бәхетле мизгелләргә төренеп, куанышлар, шатлыклар бүләк итеп. Кил яңа ел, җанга ачсын бар ихлас теләкләр. Дуст тату булып җирдә яшәсеннәр йөрәкләр. Бәйрәм рухы дулкындай бергә булды. Һәр йөрәк, һәр җанда өмет уты кабынды. Башланган бар эшләр, юлдаш булсын уңышлар. Һәр илгә, һәр илгә алып килсен шатлыклар. Яңа ел белән, дуслар. Кил яңа ел, бәхетле мизгелләргә төренеп, куанышлар, шатлыклар бүләк итеп. Кил яңа ел, җанга ачсын бар ихлас теләкләр. Дуст тату булып җирдә яшәсеннәр йөрәкләр.
TMTV. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278 6200. Зенера һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 февраль Калинина, 5 балык бистәсе, 6 Биектау, 7 Әтнә, 8 Яшелүзәр, 11 Кайбыш, 12 Мамадыш, 13 Менделеев, 14 Петрәч, 15 февраль Алабуга. Татлы, тәмле, сый-нигъмәтле Сады хәләл кафесі. Күңелгә рәхәт мөхитле аның якты заллары. Тантаналы никах, туган көннәр гөрләп узар биредә. Шалтыратып заказ бирсәң, хәләл ризык өеңдә. Сады хәләл кафесі. Гвардия урамы 54. Телефон 240 29 80. TMTV. Kutlayımız sizi şen ko'ngildan. Bizning sahnemizda Moskva yigitlari Radik Yurulin Ham Oyrat Sofin. Uramlarda qorlar yawa, ming'a rahat ko'ngilli. Chunki yangi yil bayrami, yangi yil kuni. Yana o'ylar, yana o'mish, diraq bo'lsin xudobis. Umid birdan tashlamasin, yo'l bo'lsin tegiz. Yana yil, yana o'tlar. Yana yil, yana vaqalar. Zavisen bo'ling do'stlar. Eng yaqin do'stlar. Yana yil, yana o'tlar. Yana yil, yana vaqalar. Nasib etsin tug'anlar. Uchrashu ko'p yillar. Сәғат 12 туғанда дос туғаннар жиылған. Дәулет башлығы эфирдан құтлы ихластан. Бүгін бүләкләрні күтә һәр бала, һәр гаиләдә. Күңел ашып бәйрәм итик, яңа ел килә. Яңа ел, яңа утлар. Яңа ел, яңа вакыйлар. Зависен булыйк дуслар. Иң якын дуслар. Яңа ел, яңа утлар. Яңа ел, яңа вакыйлар. Насиб етсен туганнар. Очрашу күп йыллар.
Диджей Радик! Айрат Сафин! Һәм Кыш бабай! Диджей Радик! Ранил Нуриев Кыш бабай! Айрат Сафин! Яңа ел белән, дуслар! Яңа ел белән! Хәмиде яңа ел үткәненнән яхшырак булсын. Саулык, сәламәтлек, гаиләбездә бары тик уңышлар булсын. Яндырып яшик, дуслар! Һәрбер өйдә бәхет һәм шатлык артсын. Бай булыйк! Мул яшәгез! Тату яшәгез! Бергә яшик! Туганнар, дуслар, бәйрәм белән! Бәйрәм белән! Яңа ел белән! Инде яңа елда иң көтеп алынган нәрсә ул бүләкләр. Һәм безнең генераль партнерыбыз Три богатыря торак комплексыннан бәйрәм тортын, яңа ел тортын каршы алыгыз! Инде безнең спонсорыбызга, безнең партнерыбызга зур рәхмәтләребезне әйтеп, бер көчле итеп алкышлап алсак, дөп-дөрес булыр. Шуңа күрә жәлләбибез алкышларны. Әйдәгез, әйдәгез. Инде әлеге Три богатыря торак комплексы бүләк иткән торт белән татар чәен рәхәтләнеп авыз итәрбез, тәмләп, сыйланырбыз, дуслар. Ләкин соңрак. Рәхмәт бик зур. Узган елны башлап җибәргән бәйгебезне быел дәвам итәбез. Һәм чираттагы тур Ул да булса караоке викторина. Һәр команданың бер вәкиле әлеге сәхнәгә чыгып, үзенең рифмы белән дус икәнен дәлилләргә тиеш. Менә бары тик шулай гына, бик җайлы. Айрат, карале, бәлкем бу бәйгедә син миңа әз генә ял итеп алырга мөмкинлек бирәсең. Мин төшеп утырып торырмын, Бик кызык булды, Гөлназ. Сиңа рөхсәт итәм, ләкин ярдәмгә миңа Булат Бәйрәмов кирәк. Булат, ярдәм итәсең миңа? Әлбәттә, Айрат. 5 ел дәвамында тәмле көрәш тапшырында син үзеңне музыка укытучысы дип безгә игълан иткән идең. Баянда уйный беләм, гитарада уйный беләм дип сөйләгән идең. Менә баянда киләсе елга Алла бирсә уйнап күрсәтәсең. Ләкин гитарада уйнавыңны хәзер без тикшерәбез. Шуңа күрә Булат, чык сәхнәгә! Булат Бәйрәмов! Синең дә бит миңа көрәштә ярдәм иткәнең бар. Иттек. Шулай итеп без бәйгебезне дәвам итәбез һәм беренче булып, беренче өстәл артында утыручы Мандарин кабыклары командасына сүз бирәбез. Кайсыгыз чыга? Кайсыгыз чыга? Кем чыга? Салават? Салават? Давай, Салават, кил өстәл артыннан кил сәхнәгә. Бик матур космический бәтинкәл туфләләр. Салават, бәйгебез бик җиңел. Имам, син гомумән татар халык җырларын беләсең бит инде. Рәхмәт бик зур. Менә шушы җырларны белгән сәбәпле инде без синең әйтик инде командашларың сине монда сайлап чыгардылар. Берлегән дип аталган җырны хәзер җырларбыз, ләкин аның сүзләре үзгәртелгән була. Мин сиңа җөмләнең башын җырлыйм, син ахырын әйтәсең. Алдан ук исәтеп куям, җөмләләр арасында мәгънәле бәйләнешләр вообще юк. Шуңа күрә син сүзләрне үзең гел уйлап тапкансың. Мин уйлап тапкан сүзләр. Алайса бир миңа папканы. Юк, сиңа папканы бирмим. Шуңа күрә синең алкышлар, сезнең алкышлар, сиңа алкышлар дип әйтәбез. Без бәйгебезне башлыйбыз. Сиңа Булат Бәйрәмов алкышлар. Берлегән дигән композиция. Мин башлыйм, син ахырын әйтергә тиеш. Бик җайлы. Әйдә, хәзер аңларсың. Язлардан беренче булып йокыдан тора Аю! Коркып тормас өчен дустым булырга кирәк. Кую! Молодец! Зонтик, зонтик дип сөйлибез безнеңчә ул. Нәрсә дисең? Кул чатыр! Кул чатыр! Коркып тормас өчен кирәк, булырга кирәк. Батыр, молодцы! Әйдә киттек, проигрыш. Что происходит?
Син ширләсәң, йөгер тизрәк. Аптекага! Дөрес. Әйбер урлаган әфәнде, у әйләнә ул. Коракка булсын. Давай шулай булсын. 1, 2, 3, 4 һәм 5. Кояш баткач җитә. Киш. Алмагачта үтсә алма. Начар кеше син. Мин начар түгел. Булма. Рәхмәт. Аям. Ох, что такое вообще? Давай, Биш. Молодец. Рәхмәт. Рәхмәт, алкышлар, дуслар, поддержи. Шулай деп Мандарин Кабыклары командасының капитаны Салават Миниханов алкышлар. Салават шулай инде ул беренчеләрдән булып чыгып җырлау авыр ул. Авыр шуңа күрә бер дә борчылма. Утырып садис рәхәтләнеп җырлый. Шулай дип икенче командага күчәбез. Али Баба һәм 4 хатын командасы. Сезнең алкышлар. Сезнең командадан да бер кеше кирәк безнең сәхнәбезгә. Кайсыгызны сайлыйсыз? Әйдәгез үзегез әңгәмә коралыгыз да тиз генә. Али Баба буларак 4 хатынның берсенә бирәсем килә микрофонны. Лилия кей, менә сиңа микрофон. Алар икәү. Кайсысына? 4. Юк, 2 Лилия. 4 хатынның икесе Лилия. Илдар, мен сиңа күзеңне ачамас. Белмәсәң әйбәт. Лилия менә Хайруллина Лилия. Хайруллина Лилия. Сезнең алкышлар Лилия Хайруллина. Лилия Хайруллина. Рәхмәт. Әйдәм намнарак басабыз Лилия. Лилия, син беләсең бит инде. Шунда бик матур халык җыры бар. Ул да булса Картуф дип атала. Беләбез. Беләсез? Баламишкында дип эндәшәләр да дөресен әйткәндә. Киттек, әйдә. Әзерме? Әзер. Киттек, әйдәгез. Әйдә алкышлап алабыз тиз генә. Лилия Хайруллина. Картуф ки, әйдә. 8-гә 8-не курсаң була бит ул. 16. 40-тан 14-не алсаң була ул. 36. Яңа ел төнендә барсы бабайдан көтә. Бүләк. Бездән сезгә изге ихлас бары тик яхшы. Теләк. Утызга ерак калмады дип җырлый безнең. Эш эшләгәндә маңгайда барлыкка киләдер. Дуслар була бу тормышта санаулы дия. Фирдус! Авырлыклар була калса тешеңне кысып син. Дус! Молодец! Лилия Хайруллина. Бетте дәмени. Рәхмәт. Шулай дип бәйгебезне дәвам итәбез һәм өченче өстәл. Кайсыгызны сайлыйсыз? Рамил Закиров, әйдәгез алкышлар белән каршылыйк үзен. Киттек, Рамил Закиров алкышлар безнең. Өченче өстәл артында утыручы Рамил Закиров, капитаның монда, икәү бергә бер нәрсә башкарып чыгарырсыз, име? Җомга кие Рамилнең, җомга кие. Әйдә Булат, киттек. Казакларның башкаласы буладыр ул. Астана. Кыш көне таудан шуарга кирәк була. Шона. Сарыга зәңгәрне курсаң килеп чыгадыр. Яшел. Иң зур теләк мәктәпләрдә укытылсын безнең тел. Уфа Казан арасы ерак түгел. Арасы. Татар җыры фестивале елның иң зур чарасы. Иң беренче булып иртән уята безне. Әтәш. Аптыраган чаклар булса бездә дәшәләр. Пәрәмәш. Бәтәш. Бәтәш. Шин пәрәмәш диде, чөнки капитаны тәмле көрәш алып бара ТМ ТV каналында. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт Рамил Закиров, алкышлыйбыз.
Шулай да 5-нче командаға зур рәхмәтләребезне деп алкышлап алыйк. Рамил Закиров. О-хо-хо! 4-нче команда әзерме безнең? Аха, монда инде алдан ук сайланып алынган Иркә чыга сәхнәбезгә. Иркәгә алкышлыйбыз. Язмыштан булмыйдыр, сары буладыр. Ал лимон. Сагыш. Эшен була. Тугыз. Парсызлар була. Ялгыз. Миләшләрем, елый минем. Күзләрем. Браза бездә була. Браза? Эрсе. Sister Браза? Абый деген. Абый. Анаға бала. Сабый. Молодец. Шоу бізде сөйлейлер. Хәбәр. Ғайбәт. Ташқа аш белән син. От. Елгаларның була. Яры. Я молодец. Қышның буладыр. Җәйе. Ары, молодец. Миләшләрем, сызлый минем. Яңа елга аяк. Атлыйм. Мамыклы була. Ястык. Молодец, Иркә. Иркә, зур рәхмәт, молодец. Вообще булдырдың. Бик күңелле булды. Белмим, жюри ағзалары рәхәтләнеп көлеп утырдылар. Динә апа белән Рафаил абый һаман нәрсәдер конспект язайымы. Чыгыш шуның хәтле матур булды. Шуның хәтле 5-нче командаға күчәбез. Арара командасы. Һәм сездән бер кеше кирәк безгә. Азат. Ярты гына кеше ярыйм. Ярты кеше ярый. Давай. 18 яшь, 18 кило. Әйдә. Рифат Зарипов. Рифат, син Сандугач күгәрчен дигән җырды беләсеңме татар халкы җыры? Сандугач күгәрчен. Гөлләр үскән күрәбез. Вот бу сүзләрне онут хәзер. Оныттым. Мин сиңа хәзер бүтән җыр әйтәм, сүзләр әйтәм. Окей, Google. Хәзерме? Хәзер. Йөзеңне икегә бүлсәм, килеп чыгадыр. 150. Тегермәнне эшләтергә кирәк буладыр. Җиле! Молодец! Сандугач күгәрчен, төнне төшләр күрәсең. Җырлыйбыз, бибез, бердә тыңгы бирмибез. Опа! Пычакны үткәлләр өчен кирәк буладыр. Рак! Һөҗүмгә барган очракта күтәрәләдер. Айран! Кыш бабай, безгә бүләк син. Давай! Яңа ел, бәйрәмнәргә син. Шулай! Молодец! Конечно! Молодец, Рифат Зарипов! Инде хөрмәтле тамашачылар, шуның белән безнең бәйгебез ахырына якынлашты. Һәм инде хәзерге мизгелләрдә Булат бәйрәмгә зур рәхмәтләребезне әйтеп аны урынына озатабыз. ТМТВ. Подушки от 110 рублей. Одеяло, матрасы, постельное белье, домашняя одежда из Иваново по ценам производителя в магазине «Реальный сон». Поперечно-авангардная, 15. Телефон 278-6200. Бу бит хит-парадтагы җырчылар. Музыкаль койма концерты. Әлфин Әзгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль, Филармония, 297-43-77.
шүйінді қойды. Өзімнің яратқан изумруд кибетінде. Сөйгәннәрегезне изумруд кибетләреннән эзләгез. Корстон представляет легендарная группа Nautilus Pompilius с юбилейной программой 27 января. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. TMTV. Qarayla, jırlı parlarga kelganda siz eshitdingizmi singari? Salovat Menixanov bilan Go'zallim orasida g'izig'i chiqqandi. Nega? Nega deysizmi? Go'zallim o'zining uyini buldirtirga tili, o'z yurtini solirga tili, Salovatga aytgan, Salovat yer uchastigi topa olmaydi xomad. Shunga Go'zallimning oshivishiga ham mana ular orasida nizok kelib chiqqan. Go'zalim, to'xta, bir shilmaqa Salovat bilan сөйләшәм. Salovat, mendan senga bir kengash. Salmachi bistasi qiriyinda Жаным degan, mina degan posyolok bor, emi? Shunda mina degan yerlar bir sotkisi 120 mingdan ibora. Angladingmi? Fantastika bu Salovat. Ha? Borasingda shunda mina degan yerlar olasan. Mana yangi yilda biz sizga yangi yurt tilaymiz. Go'zalim da yilmayib turib, Salovat oqshasin qo'ya solirga ekanin bilir. Endi hozir o'zlarin sahnaga dashib chiqaring. Salovat Menixanov ham Go'zalim.
Ayrat, şunday matır oturabız, değil mi? Barımızga da көңілі, бәйрәм keyfi. Сиңа барысы да ошый ма? Миңа барысы да ошый. Шундай әйбәт кәйф, шулай бит, дуслар! Yok. Білесізме, менімше, мына нәрседір, ейсе кімдір жетіп бітмей кебек тыйыла. Гүлназ, білесіңме, бұл міне хатын қызларға еме ғұмумен гіл нәрседір жетмей. Шкаф толы әйберіңіз болса да нәрседір жетмей сізге. Киерге хаман нәрседір жетмей. Ғымыр бұй шылай? Тоқталі, киім турында түгіл сөзім. Біздің бүгінгі сахнеге Элвин Грей Радик Юлия Акшын жетмей кебек меңа. Неше күнде ол бит мұнда сахна артында репетициялап тұра. Алайса, шақырық тезірек өзін сахнеге. Баршалығыз сахнада Элвин Грей. Радик Юлия Акшын. Haydi! Kızıl selam. Ajax Briga. Payam şerbeti. Aşmadı. Gammalga. Antikip verilgen vaqdalar. Yalama. Yarısıma. Sinüzen gayipli barısına. Briga. Yalama. Yarısıma. Sinüzen gayipli barısına. Yalama. Yarısıma. Sinüzen gayipli barısına. Hey! Slavım kadam, yana yıl bilen. Ayrat İlyasov, Gülnaz Safarova, sizni yana yıl bilen kutlayım. Cavit abi sizni, Dina Abba sizni, Rafael abi sizni yana yıl bilen kutlayım. Yana yılı, yana bəxet, yana şadlıq, konsertlarıma girin. Sıracımsa, vtad neftariyani, bakalım. Elvin Grey, Радик Юлия Акшин. Әбри-хәбри! Рәвішлер юмор театры. Айрат, Ha? біздің сахнеге қазір кім шығаша? Мен білем. Білесің ме, білсең тутырып әйтейді. Сахнада Азалия Зиннат. Күшлерек, достар, яңа ел! Бәйрәм белән! Şadlanған şaqlarda Yürek jırlatırlar Көңіл құштай Үші көклерге
елмаю балқасын езлерде. Елмайып оянсаң, бұлытлы күндерде, аязып келгендей түйіліп. Сен ихлас елмаю, сақтан жүрегімде жылытыр, жылытыр, жылытыр. И güzel dünyası, и матур dünyası. Елмайып яшик әлі жирде. Елмайып яшик жирде. Күллектің іштірсін, тұрмышларым бол болсын. Елмаю балқасын езлерде. Елмаю балқасын езлерде. Endi biz bayramimizni davom etdik ham bek de ko'ngilli jurshimizni sahnaga dasharga vaqt. Аның жырының исеме де күңелле бит. бик каты. Кышытканым шыпшыгым дип атала. Qishitqan shipshig'im deb ataladi. Balki shulaydir. Shul deradarek. Rifat Zaripov. Синдей утны, синдей шутны, булмагандыр күргәнем. Башларымны әйләндердең, җаныма ут үрләдең. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шыпшыгын. Шырык-шырык көлеп торган, син кышыткан шыпшыгым. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шыпшыгын. Шырык-шырык көлеп торган, син кышыткан шыпшыгым. Yüzlerinde koyoş miken, elle oy nurlarımı. Uğrundan kopkan yürek, onu sil urladığımı. Seni gördüm, şunda bildim, yaratunun şıpşının. Şırık-şırık gülüp durgan, sen kışıtkan şıpşığın. Seni gördüm, şunda bildim, yaratunun şıpşının. Şırık-şırık gülüp durgan, sen kışıtkan şıpşığın. Senin бәхет кошымы, әрнү сағышым мекен. Кышыткан шыпшығын сүйіп, әлі ялғыштым мекен. Сені көрдім, шунда білдім, яратуның шыпшыным. Шырык-шырык күліп тұрған, сен кышыткан шыпшығым. Сені көрдім, шунда білдім, яратуның шыпшыным. Шырык-шырык күліп тұрған, сен кышыткан шыпшығым. Сені көрдім, шунда білдім, яратуның шыпшының. Шырык-шырык күліп тұрған,
kışıtkan şıpşığın Şırık şırık gülüp turgan Sen kışıtkan şıpşığın Sen kışıtkan şıpşığın Dostlar, bizning alqishlar Rifat Zaripov. Rifat, to'xta. Rifat, ketma. Sen bet o'zingning jurlovga topshiruvingda jurlab bitiruvga kishilarga aytasan. Aytagiz, qarab qaraymiz. Necha ball yig'ansiz ekan deysizmi? Aytagiz, hali qarab qaraymiz. Rifat Zaripov necha ball yig'an ekan? To'xta. To'xtali menda. Hayır, kakras o'zingga to'g'ri keltirgan ballar Rifat Zaripov. Qutlaymiz. Ayrat, aytaylik, mana seni ham dunyodagi barliq ironlarni narsa baxtli tala. Gülnaz bunda beg'adiy 2018-yilda futbol bo'yicha chempionat bo'ladi. Agarda shu chempionatda bizning futbolchilar chempion bo'lsalar, menimcha butun ir-otlar da bekdagi baxtli bo'lardi. Shularmi yigitlar? Artıq aşağı o'tirmangiz, demak bir qachonda baxtli bo'la olmayashaksiz degan so'z. Nishab shulay deysin? Umidlanib yasharga kerak. Gul umidlanib yasharga. Mana sizgina ol narsa tilaganingizni bir qachonda bilmaysiz. Yo'q, nishlab biz bilamiz. Bizning umuman baxtli deb bek yengil, oddiy, lekin qimmat. Mana sizning qotilligingiz ir kishilarning kissasini bilasizmi nishik suvga? Sizga bir nishikda yarab bo'lmaydi. Yo'q, yarab bo'la. Yarab bo'la ayrat edim. Biz hozir bir yo'li iratlarga da ham xotin qizlarga da yarab qarayg'ala. Nishigrak? Hozir sahnaga Dila ham Bulat Nig'matullinlarni dashib. Qarshilasiz sahnada Dila ham Bulat Nig'matullinlar. yazlarının Öş seni jerim, öş seni raklarda Anadıların bir de kalmasın Sizin için jırlanasın jırım Yardım yılda ezilip olmasın Öş seni jerim, öş seni raklarda Anadıların bir de kalmasın Sizin için jırlanasın jırım Yardım yılda ezilip olmasın Şarı ko'ngildan jırlım jaralarımını Tibresin deb ko'ngil qillarım Ümitler süngel yoluşlarının Yaktırsın deyip varır yollarım Öş seni jırım, öş seni raklarda Anadıların bir de kalmasın Sizin için jırlanasın jırım Yardım yılda ezilip olmasın Öş seni jırım, öş seni raklarda Anadıların bir de kalmasın Sizin için jırlanasın jırım Yardım yılda ezilip olmasın Yüreğimde yangan uşak kebek Menge sönme jırım jarğına Yalğız ikne zarlıydı memini Ayırmasın il halkından Öş seni jırım, öş seni raklarda Anadıların bir de kalmasın Sizin için jırlanasın jırım Yardım yılda ezilip olmasın Öş seni jırım, öş seni raklarda Anadıların
yolda üzülüp kalmasın. Татарстанның от қазанған артисі Гүзел Уразованы шақырабыз. Қошаңыз! Шулай деп, 4-ші турға да келіп жетті. Караоке пантомима деп аталып отыр. Меңа қалса бүгінгі жыршыларға бұл тур ең жайлысы. Чөнки мында нәрсе эшләргә керек? Чөнки юк, жырларга гына түгел, беләсезме, хөрмәтле жюри әгъзалары. Без сезнең өстәлегезгә игътибар итәбез. Анда наушниклар бар. Безнең команда буенча сезгә шушы наушникларны киеп куярга кирәк булачак. Жырчылар чыгалар монда. Издереп жырлаячаклар, ләкин сез аларны ишетмисез. Сезнең колагызда үзенә күрә бер музыка булачак. Сезгә аларга карап, аларның ярдәмчеләре булачак, пантомималарга карап, нинди җыр икәнлекне белергә кирәк булачак. Бик жайлы безнең жырчыларыбызга инде Рәвешләр юмор театры ярдәмгә килде. Әбри Хабриев, Фәрит Галиев һәм Айдар Галиәскәров. Менә алар. Күрәсез, менә әлеге 3 талантлы егет, алар шушы җырчылар башкарачак җырның сюжетын уйнаячаклар.
тулы бір клип күрсәтәчәкләр монда. Шуңа күрә җырчылар, әгәр дә сез үзегезнең җырыгызны шул кешегә ошатыбрак җырласагыз, ягъни пародия язып җырласагыз, тагы да яхшырак булачак. Башлыйбызмы, дуслар? Һәм инде birinchi komanda vakilini chaqiramiz. Erishilmagan kishir mandarin qobiqlari komandasining vakili Diana Tajuddinova. Diana Tajuddinova. Başlayız. Gittik. Diyet sırama Işratımda yarattım Siga aşık bolganımını Sezmekçele kalmamın Nişi küne tırışsam da Seni unutamadım Hazır indi sizsiz yaşayıp Almağımda anladım Sen benim sıngıdım Seni özledim Niye şimdiyim sırama Yaratam ve gittim Sen benim sana tutalışım Yürek seni özledim Niye şimdiyim sırama Yaratam ve gittim Hey! Bir kabul kilise eğer Sen yaşayan taraftan Yaxşı keyif bilen dolup Kızarıp ata her dam Nişi güne dırışsam da Seni unutamadım Hazır indi sensiz yaşı Almağını anladım Sen benim sıngıdım dalışım Yürek seni özledim Niye şimdiyim sırama Yaratan bitti gitti hey Sen benim sıngıdım dalışım Yürek seni özledim Niye şimdiyim sırama Yaratan bitti gitti hey Rahmet Diana Tajuddinova Mandarin qobıqları komandasından Молодцы. Cevdet abi sal hele nauşluğunu. Nauşluğunu sal. Sal abi sal. Ey salırga bula. Şir bitkəndən siz rəxətlənib nauşniklarını salıb qoyuyoruz. Salıb qoyuyoruz. Rafael abi, sizin uylauğuşa mine nindi jır turunda söz vardı. Aytınız hele. Kelip çıkmagan muhabbet turunda müğayin. Tak, yakın. Şundayrak. Qoyan bildiniz kelib chiqmagan ekan. Çünkü mine Allah'a da yalvardı. Yıladı da, şügeledi de. Türlü hisler, emosiyalar Так, Динапа, sizin nindirek oylar? Мен тоже келишем Рафаэль белән ник дигәндән иң беренче чиратта йөрәкне, мәхәббәт турында. Мәхәббәт турында. Булай иттерде, димәк яратам диде, аңлатырга теләде. Аннары ритмнарга китереп тордым мин кулына. Һәм бетте дигәнне куйды, шап иттереп әймә. Менә шунда мәхәббәт тә бар. Яратам дигәнне дә аңлата. И менә булай риск китереп бәрде. Табир бәреп күрсәтәлек кулың белән. Ничек бәрдең? Менә шулай. Әйдә гүзәл карыйк әле. Во менә шулай. Менә бетте китте. Мәхәббәт яратам. Менә бусы тегесе бетте китте. Cevdet abi jırның исеме? Мин вообще икенче нәрсә турында уйлап утырам. Мен әйтәм, булар бик матур итеп яратышып яшәгәннәр. Йөрәкләр йөрәккә кушылды, бу килде вакыт, талашалар, акырышалар. Все, акча кая, кайтып кергән иде, все. Развод, пишәт сугылган. Ayrılıştılar diye buyuruyor. Мен шулай уйлап утырам. Нинди җырга якынсың бу? Татар эстрадасы нинди җыры исегезгә төшә? Баба, аерылдык, кушылдык та аерылыштык. Ири туйдым мин синнән.
Duydum men senden, lakin anda jirda yok. Bilmeyim şu Sen Zülfiye Paşalaytıp kovup çıkardım bugün irte bilen. Hop. Anladın mı yürek? Yürek, muhabbet, yaratu, bitti gitti. No, ninde işer? Şak, kanis kansami. Bitti gitti. Andıcır var mı? Var. Yaratan bitti gider boshqaruvchisi ortig'izda o'tira Illas Garipov. Ay brat! Şayarıp qınaytan, var. Qo'shimtasining boshi mana bulay. Sen menim so'nggi to'xtalishim. Rahmat. Rahmat ikinci komandaga ko'chamiz. Aytamiz ikinci komandaga ko'chik. İkinci komandaning ismi bizning Ali Baba ham 4 xotin. Ham Ali Babaning 4 xotinining birsin eskitka jirchi Alsu Abilxonovani biz sahnaga dashamiz. Şulaydı beygimizde devam etamiz. Ham ikinci komanda vakili Alsu Abilxonova sahnada. Sizning alqışlar. Ay, sizning alqışlar ham kelasi jir. Ayda ketdik. Alsu Abilxonova. Alsu Temirg'aliyev. Abriyev. Hurmatli juri a'zolari, biz sizga bilan shunday emotsional ravishda nindi jir ekanligini anglatirga tirishdik. Alsu jirladi, Abri o'ynadi. Sizning fikrlaringiz, sizning o'ylaringiz, nindi jirlar keldi boshingizga, nindi o'ylar? Bu jir bitmese yarar idi deyip oturdum. Ebri koyadır deşe. Kildi. Koya deşe bilmeyim. Onları bulaydı maşina kursete. Mine koyadır deşte. Koya deşe. Oturdu bab gitmekşi bula. Yolga şakırdı, ılı yolga. Koyadır şakırdı, eyme. Ne bilmeyim. Koya barı bula. Eli oldağı şırda da mındı bir işare var. Tutalım mikrofonu. Ben onunla bitirmedim bu. Ah mine busa. Bitnişli. Abu, mana bu nersa bu?
Fuat kızarıp nişli, taң ata. Mında da şul süni buldu beydi. No, maşinada gitkeni barganı anlaşıldı. Mene bisi, siz garibiyim. Şakıra. Tek, siz yakın yürüysiz. Şakırudan tışmayın bir tağın bir eytem. Ay, kilsin mında, kil. Ey, üstüde. Üzüm baram. Şakırdık, kimni? Şakırgına, eminigine şakırdı. Mene şuraya. Şakır beni. Şakırgına mini. Renat